Марат Амирханов. Гүлнәзирә. Бүреләр бу төнне 5-6 солдатканың сарыкларын буып чыктылар. Тапамаганнар, ботарламаганнар, фәкать бугазларын йыртып, каннарын гына эчкәннәр. Һәм дә түшкәләрне әрденә өемедәй өеп куйганнар. Монысы инде ауның гамәли ягы. Кереңнән элек чыгарыңны уйла дигәннәр бит. Салам белән генә ябылган булса да, абзарның түбә кыегы барыбер 3-4 метрга җитә ишәле. Хәйләсез булмый. Ходай бу сыйфатны да аларга мулдан биргән. Сугыш гомумән бүреләргә ирек алып килде. Атучы, куркытучы юк, кайчакта көпә-көндез авыл урамында этләрне пыран-заран китереп йөриләр хәерсезләр. Хәзер әнә кан белән генә сыйланалар. Иткә исләре дә китми. Бәхетсезлеккә тарган хатыннар иртә таңнан авыл советына җыйналдылар. Елашалар, гаҗизләнәләр, шулай булмыйча. Бер карап торганнары иде бит. Йоннарын сатып, налог түлиләр иде, артык-портыгыннан фронтовикларга ыек баш бияләй бәйлиләр, азмы-күпме үзләренә дә өлеш чыга иде. Сугымы да булгалы иде. Инде менә 2 кулсыз калдылар. Сыерның хуҗалыкта файдасы әллә ни түгел, исеме генә. Сөтен кырып-сыбырып дигәндәй хөкүмәт алып бетерә. Җигә башлагач, сөтләре дә качты. Өстәвенә убыр урынына тыгына бит ул сыер, авызы тик тормый. Нашну икем иде, ни караган, ник авылны күтәрмәгән, дип шаулашты хатыннар. Сәвит Сәгыйдәнең үз хәле хәл. Тумау төшкән. Бер үзлексез төшкерә дә төшкерә. Фәхр әптши. Фәхр дисә иде, диде ул ниһаят. Тиллә ире кайтып төшкән әптши. Нәгыймҗанмы? Бөтенләйгәме? Әптши. Аягы яралы ди. Бәхетленең сарыгы да юрга тота ди. Безнең этләр куян тота алмый. Туктагыз әле. Ярыйга тимер да ярый, дигәндәй ир кайтты дип Фәхр нисәттәй нигә эшен ташлаган? Минем Мәхмүтем шулай кайтып төшсә, ай буе нашну йөрим әле, диде Гөлнәзирә исемле кара тут йөзле яшь хатын. Иреңне кем кышып ятар идесең, дип көлде Маһи исемлесе. Нәгыймҗан ат җене кагалган кеше, бәлкем бүрегәчә бар, дип сүзне төнге хәлләргә бурып җибәрде Гөлнәзирәнең кулдашы Сания. Элек Миңнәхмәт абзый бүре тотып кайта иде дә, шуннан бизәләр иде. Чакырырга кирәк, шаштылар бит чисты, бүреләрне әйтәм. Берәр көн ял итсер иде, әпши. Фронттан кайткан бит, әпши. Нитмәк ял ди ул көпә-көндез, безнекеләр әҗәл белән тартышып йөри анда ял имеш. Чакыр Сәгыйдә апа, чакыр, ирләрнең исен булса да иснәп карыйк әле, нинди ис килә икән. Нәгыймҗан озак көттермәде. Титаклый килеп тә җитте. Өстендә яшькелт төстәге бушлат. Билен каеш белән буып җибәргән. Аякларында сыры базар итеге. Бүреге дә бик килешле. Мондый ыспай киемле солдатны каенсарда күргәннәр юк иде әле. Ул ишектән килеп кергәч, хатыннар ютардай булып аңа текәлделәр. Җил яңгырда корышып каткан йөзләре ничектер яктырып, сихәтләнеп китте. Үзләре дә сизми шәл яулыкларын рәтләп алдылар. Киемнәрен сыпыргалаштырдылар. Үзләрендә кызыксыну катыш көнләшү. Һәрберсе күңеленнән их, шушы урында минем ирем басып торган булсачы дип үзгәләнде. Нәгыймҗан да үз чиратында бүреген баш түбәсенәрәк чиеп хатыннарга бакты. Чандыр йөзенә елмаю йөгерде. Иреннәре күзләре генә түгел, каш арасындагы сызыкларына кадәр елмая иде аның. Хо-хо, бер юлы ничә яр, бер генә көнгә фронтка җибәрәсе иде сезне. Ирләрегез аш бүредәй улаянда, диде ул һәм һәрберсе белән 2 куллап күрешеп чыкты. Гөлнәзирәнең кулы барысыныкыннан да кайнаррак иде. Ниндидер исерткеч дуамал кайнарлык. Өттүре бала. Башны әйләндерә. Әллә нәрсәләр уйлата. Ирексездән аның мунчадагы халатын күз алдына китерде. Менә ул үрелеп мунча ташына су сибә. Шул чагында гәүдәсе яшь тайныкы шикелле турая, түшләре бүртеп чыга, балтырлары тула. Гөлнәзирә үзе дә аңа каш астыннан карап ала.
Кыска гына арада алар арасында ниндидер гадәти булмаган яшерен элемтә урнашты. Әлегә ул яралгы хәлендә генә. Әмма аңа ирек бирергә ярамый. Хатын-кыз күңеле бик сизгер була. Соңыннан күз дә ачырмаслар. Минем Мәхмүтемне очратмадыңмы, Нәгыймҗан абзый, дип Гөлнәзирә солдатның талпынган йөрәген кире кысасына кертте. Башкалар да бер-берсен уздырып, шушы сорауны яудыра башладылар. Эскерткә төшкән энәне табып карагыз бар, диде Нәгыймҗан. Монда әле күрше авыл хәлләрен дә белмисездер. Сугыш бит ул СССРның яртысында бара. Солдатның шуты чамасы юк. Ничә немецне дөмектирдең соң, Нәгыймҗан? Дип Сәгыйдә әңгәмәгә сәяси төсмер йөгертте. Нишләптер аның ютәле дә бетеп киткән иде. Ни бит ул кызлар? Кем санап торган инде ул дуңгызларны? Ишле дә икән кабахәтләр. Сукыр чебен белән бер алар. Берсен атып егасың, аның урынына 3-4 калкып чыга. Медальләрең бармы соң? Медальләрем дә бар. Нәгыймҗанның бу хакта сүз куертасы килми иде. Чөнки аның фронтта мылтыктан бер мәртәбәдә атып караганы булмады. Тере немецны да читтән генә күреп калды. Алары да әсир төшкән немецлар иде. Ул үзе кер юучылар ротасында хезмәт итте. Йөкче иде. Иртән иртүк атын җигеп куя да көне буе кирәк ярак ташый. Ротада гел хатын-кыз. Шуңа күрә аңа һич тә үзе әйтмешли ач бүре шикелле уларга туры килмәде. Дөрес, карсак гәүдәле, камыт аяклы татар солдатына марҗаларның артык исләре китми иде. Төскә биткә дә бик чамалы, уч төбедәй кичкенә битендә карачкыга беркетелгән кишер сыман зур кызыл борыны тырпаеп тора. Бу күсәк борын янында хәтта иләк авызы да уймак чаклыгына күренә иде. Бер көнне таң белән тимер юл үзелен немец самолетлары бомбага тотты. Аларның ротасы да шунда урнашкан иде. Бу мәхшәрне мәңге онытасы юк. Сугышның нинди афат икәнлеген ул шунда гына белде. Бомбалар сызгыра-сызгыра төшәләр дә җир белән күкне ут ялкыны белән тоташтыралар. Кая керергә тишек тапмассың. Хатыннар чыр кычкырыша, атлар кешни. Шунда аны ниндидер өермә күтәреп алды да өчертеп читкә бәрде. Колак элпәләрен ярып, көчле шартлау ишетелде. Калганын хәтерләми. Ул санитар арбасында гына аңына килде. Ай ярым госпитальдә ятты. Уң аягының тупсасы шәрдәкләнгән иде. Контузия үзен бик нык сиздерә, башы шаулый. Сугыш өчен яраксыз иде инде. Ул моңа сөенде генә. Исән чакта бу афәттән котылуны бәхет санады. Авыл өчен, гаиләсе өчен гарип хәлендә дә кирәкле кеше иде Нәгыймҗан. Көтеп кенә торгандай, әнә кайтуга кәнсәләргә чакыртып китерделәр. Чакыртуның сәбәбен ишеткәч кенә аптырап китте. Бер мәлгә сүзсез калды. Фронтовик өчен бу алай ук мәртәбәле бурыч түгелендә, диде Сәгыйдә. Теңкәгә тияләр бит. Бик мал-туарны кыралар. Элек-электән бүре куарлар санаулыгына булган. Каенсарда да бар иде андый кеше. Тимерче Миңнәхмәт, Гөлнәзирәнең бер туган абыйсы. Читтән дә килеп алырлар иде үзен. Бик тәвәккәл, көчле кеше иде. Осталыгы турында әйтеп тә торасы юк. Тимерче. Сабан төрәненә кадәр үзе табар иде. Инде ул бер вакытта да бүре кумаячак. Үле хәбәре килгән. Нәгыймҗан бүреген каш өстенәрәк шудырып төшерде. Уйда иде ул. Риза булып хурлыкка калса, авылда көн бетәчәк аңа. Эте-бете дә көләчәк. Ризалык бирмәсә дә шул ук хәл көтә. Куркаклыкта гаепләячәкләр. Фронтовик башы белән бүредән дә шүлләде диячәкләр. Бәлкем, аягына сылтаргадыр. Сылтау дип, нинди сылтау булсын? Төзәлеп бетмәгән ишәле. Күбрәк тиреп ташласа, эренләп җәфалый. Бүре дисез инде кызлар, ә? Алаякка атлан. Миңнәхмәт абзыкай аны бүредән курыкмый, койрыгына баса ди торган иде. Нәгыймҗан Гөлнәзирәгә күтәрелеп карады. Хатын да аңа томырылып карап тора иде. Сыкланып, ышанып карый.
Шул ук вакытта үз дигәненә буйсындыру да тыйымлана иде. Ярар, я ләхет, я тәхет. Ни булса шул булыр дип тәвәккәлләргә ниятләде Нәгыймҗан. Бүреләрне озын-озак эзләргә туры килмәде. Якын болындагы бер пишән кибәне төбендә Тәңре насыйп иткән төнге ризыктан соң илаһи ләззәткә бирелеп ял итәләр иде. Бер нәрсәдә гәннәре юк. 4 бөртек. Табындагы муллалар кебек 100-100 урнашканнар. Бүреләр бер-берсенә ышанмыйлар. Шуңа күрә ял иткәндә алды-артлы ятмыйлар дигән фаразны ишеткәне бар иде Нәгыймҗанның. Шул хәтеренә килде. Бүреләргә ат менгән кеше әллә бар, әллә юк. Ә куу өчен бу мәлгуннәрне урыннарыннан куптарырга кирәк. Тик ничек? Кистән белән сәнәктән башка аның кулында бер нәрсә юк. Бимазалап кара, хәзер бутарлап ташлаячаклар. Шулай да араларыннан берсе, ана бүре булса кирәк, колакларын шәмрәйтеп урыныннан торып басты. Башкалар да аңа иярде. Алаяк та тынычсызланып пошкырып алды. Әте койрыгын бутарасына кыстырып ат янына йылышты. Бүреләрнең тынычлыгын нәкъ менә ат исе, эт чинавы җәлеп итте дә инде. Нәгыймҗан үзе дә шүреләп калды. Нинди максат белән кыр уртасына чыгып басуын онытып, сызгырырга, кычкырырга кереште. Тик бүреләрне барыннан да элек эт кызыксындыра иде. Ничек батырчылык итеп алар биләмәсенә бурын тыккан ул. Беренче булып әлеге дә баягы ана бүре купты. Шуны гына көткәндәй, алаяк та алга таба томырылды. Ул каршыга килүче төркемне икегә айырып өер эченә керде. Сырыкайларның берсе шул рәвешле бүленеп калды. Тегеләре эткә ябырылды. Алаяк исә ялгызакны үзәнлеккә кысырыклады. Анда кар мул, шуңа күрә җанвар әллә ни алдыра алмаячак. Гөлнәзирә дөрес әйткән, алаяк үзенең вазифасын бик яхшы белә иде. Нәгыймҗан гына һаман хушына килеп җитә алмый. Инде ат бүрегә тәмам якынлашты. Койрыгына да басып алды ахры. Тегесе бөтерелеп китте дә, тешләрен ыржайтып, аркан ятты. Хәле бетеп бара иде бугай. Кистәнне эшкә җигү өчен иң кулай вакыт. Нәгыймҗанның исә куллар күтәрелми. Бүре куучының иләс-миләслегеннән бик оста файдаланды. Шул ук мизгелдә йомгактай тәгәрәп читкә тайпылды. Ат күрәсең, әлеге маневрны алдан сизенгән, бүре максатына ирешә алмый калды. Алаяк аңа каршы төште. Җанвар ниһаять капкынга эләгүен аңлады. Аңа барыбер иде инде. Бүре үлем ачысы белән алаякның бугазына аргылды. Нәгыймҗан шунда гына айнып китте. Ат аның өлгерлегенә исәп тотып, үзен куркыныч астына куйган ләбаса. Әгәр бүре атны йыкса, аның үзенең дә гомере шушында өзеләчәк. Тегеләре эт белән чуалышкан арада монысын ничек тә йыгып салырга кирәк. Һәм ул бар көченә кистәнен селтәде. Беренче аргымы нәтиҗә бирмәде. Аның урынына икенче селтәнүдә тимер чукмар бүренең нәкъ маңгаена иреште. Шелпәрәеп төште җанвар. Нәгыймҗан тагын кизәнмәкче иде дә искә килеп туктап калды. Чөнки бүре тутараучы түгел. Ул бер вакытта да йырткычны үтерми. Ул аны җанлы килеш алып кайтырга тиеш. Бу уңышы Нәгыймҗанның уяулыгын киметте. Атыннан сикереп төште дә бүренең аякларын тышаулады. Хәлбуки, иңелек аны авызлыкларга кирәк иде. Ярый бүре айнып өлгермәде. Бәхете җиңде. Кояш инде офык чигеннән бер карыш күтәрелгән, күзләрне камаштырып, агач ботакларында бәз җимелди. Шушы тын манзарага җан өреп, сөн аръягында җигүле ат юрта. Кайдадыр сугыш баруына, кан кыйлуга ышанасы да килми. Хәер, бу фәни дөнья сугышсыз орышсыз гына тора алмый икән шул. Һәр нәрсә көрәш бәрабәренә генә бирелә. Әнә бүреләр дә этне ботарлап ташладылар. Инде койрыкларын өстерәп, әрәмәлеккә кереп баралар. Ә монда өернең бер әгъзасы әсир калды. Аның язмышы өерне кызыксындырмый хәзер. Чөнки ул җиңелгән. Бүреләр исә җиңәргә күнеккән. Аларга җиңү генә яшәү китерә. Нәгыймҗан Гөлнәзирәне күз алдына китерде. Ул аның ымсындыргыч иреннәрен, кайнар кулларын тойгандай булды.
Иреннән хат килә микән? Кай якларда изалана икән? Гөлнәзирә ише шибәр хатынны ялгыз калдыру бик борчулыдыр инде ул. Наз, сөю өчен яратылган зат икәне әллә каян менә мин дип тора ич. Бәхете дә, бәхетсезлеге дә шунда бу хатынның. Нәгыймҗан бүрене арканга тарттырып, авыл советы урнашкан бина янына алып кайтты. Ул инде айный башлаган иде. Ләкин шәбәләнми, боргаланмый, кешеләр сез җиңдегез, мин язмышыма буйсынам дигәндәй, күзләрен мелт-мелт йомгалап тик тора. Тормыйча бәйләп ташласыннар әле. Борынгыдан килгән гадәт буенча, бүре тотар үзенең корбанын ат койрыгына тагып урам әйләнергә тиеш. Советта бу мәсьәләгә кагылышлы бик җитди сөйләшү булып алды. Парторг вазифаларын да башкаручы мәктәп директоры Җәмилә Гыймадиева моңа теше тырнагы белән каршы килде. Буржуаз, дини йолаларга мөкиббән китеп, телибезме, теләмибезме, без сыйнфи дошман тегермәненә су куячакбыз, диде ул төкерекләрен чәчеп. Фронтта аяусыз сугыш барганда искелек калдыкларына бирелү сәяси сукырлык булыр иде. Сәгидәнең дә, башкаларның да авызы капланды. Парторг шулай гадәти нәрсәләрдән дә бик зур сәяси нәтиҗәләр чыгарырга маһир иде. Нишлибез соң алайса? Диде Сәгидә. Районга озатырга кирәк. Райком үзе хәл итәр. Шулай итеп, бүре киекнең райком бюросында җавап тоту ихтималы да туды. Ләкин халык мәсьәләне үзенчә гореф-гадәтләр кысасында хәл итеп куйды. Өстәгеләр бәхәсләшкән арада авылның аксакалы Мөхәммәд Гәрәй карт хәйр фатихасы белән бүрене авыл буйлап алып киттеләр. Тарттан шыр-шыр килеп бала-чага иярде, укытучыларның кисәтүенә кулак та салмадылар. Капка төбе сайын кеше. Һәрберсе таяк белән тоткынның сыртын кайызлап калырга тырыша. Йоласы шул икән. Сукмыйча ярамый ди. Үчеңне кайтарырга кирәк ди. Гөлнәзирә дә улы Илдарны җитәкләп тамашага багарга чыкты. Бүре шактый хәлсезләнгән иде инде. Арт санын бик авырлык белән генә өстери. Тондыр сыртына, сыртына тондыр диештеләр озатып йөрүчеләр. И мискин, харап иткәннәр бит үзеңне дип Гөлнәзирә җанварны сыйпамакчы булды. Ләкин бүре андый назлауларга кызгануга мөхтаҗ түгел. Ул аңа күнекмәгән. Авызлык арасыннан гына булса да, ырылдап үзенең ирек сөюче зат икәнен белдерде. Абау, гыйбрәт, ит яхшылык, көт яманлык, диде хатын үпкәләгәндәй. Сук, Гөлнәзирә кызым, сук, югыйсә иректәге ишләре мал-туарыңны кырачак, диде Мөхәммәд Гәрәй карт. Карасын кырдылар инде, якын бабай. Гөлнәзирә бүре тотар ягына борылып, Нәгыймҗан абзый, сугыштан берәр неместә алып кайтмагансың шунда. Менә шушы бүре шикелле урам уратып тәпәләр идек, диде. Үзе алсу иреннәр арасыннан ак тешләрен ялтыратып, мыскыллы вә тәкәббер елмаю белән елмая. Нәгыймҗанга уят булып китте. Төрттөрү иде бу моның, дип уйлап алды. Анысы хак әлбәттә. Егылганны кыйнамыйлар. Тик аның монда ни гаебе бар? Йоласы шулай булгач, нишләсен инде ул? Югыйсә, Гөлнәзирә үзе тәкъдим итте бит әле, абысының коралларын да юллап китерде. Күр хәзер ничек сайрыйсың. Аңламассың бу хатын кызны. Әмма җавапсыз да калырга ярамый. Бабаларыбыз хак әйткән сеңлем, диде ул үтә бер игътибарлылык белән. Алар тәкәннең артыннан, атның алдыннан, хатын кызның һәр ягын әйләнеп үтергә кушканнар. Кызыл телнең күчәре сынмый, Нәгыймҗан абзый. Әйе, сеңлем, киртәгә тәртә ялгамыйбыз, сүзгә дә кеше кесәсенә кермибез. Төркем шау-гөр килеп сәяхәтен дәвам итте. Советтагы бәхәс куертучылар бүре карарга чыкканда, аннан инде җилләр искән иде. Парторгның йөзе агарып, иреннәре калтыранып китте. Җавап бирәчәксез әле, бу баш-баштаклык өчен, дип янады ул кемгәдер. Соңыннан ул бүрене каравыл өенә яптылар. Иртән аны район үзәгенә алып төшәчәкләр. Авылда барыбер мылтык юк. Шунда атарлар, диде. Ә бүре бүрелеген итте. Горур җан иясе икәнен тагын бер кат раслады. Ничектер җаен китереп, авызлыгын чәйнәп айырган бу. Аякларындагы арканны үзгәләү аның өчен төкерек кенә. Башта тәрәзәдән чыгарга чамалап караган җанвар. Пиялаларын чилпәрәмә китереп ватып бетергән.
Тышкы яктан кагылган тимер рәшәткәгә генә теше үтмәгән. Тик барыбер әсирлектән ычкыну юлын тапкан. Морҗанның түшәм өлешен җимереп, өй түбәсеннән чыгып качкан. Соракай шулай да ерак китә алмаган. Саламга баручылар аның үле гәүдәсенә эскерт төбендә тап булганнар. Ирек сөюче җанвар иректә үлүне мәккүл күрде. Ни хикмәт, шуннан соң бүреләр кайынсар малларына зыян салмадылар. Мәхмүтнең хәбәре килүдән туктаганга шактый инде. Гөлнәзирә әллә ниләр уйлап бетерде. Хәзер дә бик кайгыра. Тик өметен үзми, чөнки рәис Сәгыйдә аңа әйтте. Һәлак булган кешенең хәбәре килә. Димәк, Мәхмүт исән сау диде. Фронт эше бит ул. Бәлкем, махсус бурыч йөкләп, дошман тылына җибәргәннәрдер, кем белә. Минеке әнә, Сабирны әйтәм, танк эчендә янып үлгән. Командиры каһарман иде Газизов дип язды. Синең әле өметең бар. Менә безнең ишегә кыен ул. Нәгыймҗан авылга кайтып төшкәч, хатыннарның тормыш мәшәкатьләре тымалап торган сагышлы кайнар чишмәдәй тышка ургылып чыкты. Ул сагыш, сагынычлы хатлар рәвешенә кирип, кыр почталарына очты. Быек бияләйләр дә элеккегә караганда күбрәк бәйләнде. Багучыларга да эш артты. Күрше авылга килеп төшкән Уфа күрәзәчесенә чират тора-тора кирделәр. Бик чая, бик гыйлемле хатын икән. Кияүгә яшьли чыккансың күренә. Ничәдәсең әле син, сеңлем, диде багучы Гөлнәзирәнең кулларын сыйпап. 20дә инде мин, апа. 3 яшьлек улым бар. Бик чибәрсең шул. Синең кебекләрне озак тотмыйлар. Урлады ул мине. Алдан килешкән идегезме соң? Юк, арттан гына йөри иде әле. Яраттымы соң? Ир хакы, Алла хакы диләр бит, апа. Яр ялайсам, багып карыйк. Иреңнең исеме ничек? Мәхмүт. Усал булгандыр. Мәхмүтләр усал була. Кырый, әйе. Багучы яраткан сеңлесен иркәләгәндәй, кабарынкы йомшак куллары белән Гөлнәзирәнең аркасыннан сөеп алды. Гөлнәзирә балавыз кебек иреп төште. Бик рәхәт иде аңа. Ул арада тегесе кулына җиз иләген алды. Озын саплы кайчыны айырып, җәлпәләрен очлы башы белән аның кысасына беркетте. Ныклыгын тикшереп, сиркеткәләп карады. Инде тәһарәт алыйк, пак тәннән генә пак гамәл туа, диде багучы. Тәһарәт дигәне кул юу икән. Анысы озакка сузылмады. Аннан соң 4 тәрәзә ягына карап бастылар. Кыйбла шул якта ди. Фириштәләргә йөзебезне күрсәтик, диде багучы. Михербан нурына кыйыныйк. Иншалла, хак хәбәр китерерләр. Кайчының бер бөҗрасын ул сак кына имән бармагының йөзлегенә куйды. Икенче бөҗраны Гөлнәзирәнекенә урнаштырды һәм «Эшеңнән бисмиллаңны әйт, белгән дугаларыңны ука», диде. Гөлнәзирәнең йөрәге читлеккә ябылган кыш шикелле бәргәләнде. Авызы кипте, иреннәре кырышты. Гүя Мәхмүтнең исәнлеге аның хәзерге халәтенә, үз-үзен тотышына, дугаларына бәйле иде. «Иләк, иләк, иләк», диде багучы күкрәктән чыккан гөрелтек тавышы белән. Ходай Тәгаләнең рәхмәте белән мөселман мөмин бәндәбез Исмәгыйль бине Мәхмүтнең исәнлеген белдереп, тәһарәтле кулларыбызга әйлән, әйлән, әйлән. Гөлнәзирәнең җаны табаныннан чыгып китер чамага җитте. Чөнки иләк бер нинди хәрәкәтсез ике арада асылынып тора. Аннан алда кергән хатыннар әйләнде бит, әйләнде, ирем исән сау икән дип куанышып чыкканнар иде. Аныкы ник бер селкенеп карасын. Әйтерсеңлә, астына тегермән ташы асканнар. «Иләк, иләк, иләк», дип кабатлады багучы. Ходай Тәгаләнең рәхмәте белән мөселман мөминдәбез Исмәгыйль бине Мәхмүтнең исәнлеген белдереп, тәһарәтле кулларыбызда әйлән, әйлән, әйлән. Багучы кирфекләре ашагына Гөлнәзирәгә карап ала. Бу юлы да иләк әйләнмәсә, ул хушыннан язып идәнгә вачак иде. Шуңа күрә хатын бармагының нәзик кенә бер җемселен хәрәкәтләндереп алды. Иләк кимшанып куймасынмы? Дөрес, ул башта сазлыкка төшкән арба тәгәрмәче шикелле талпынып торды. Шуннан соң гына көчләнеп, сәгать теледәй тигез ритм белән әле уңга,
әле сулга тибрәнергә тотынды. Бәхете бар икән ләбаса Гөлнәзирәнең, җә Ходай. Мәхмүтең исән сау сеңлем, яңадан да шулай хәвеф-хәтәрсез йөрсен. Ниндидер зур яшерен бурыч үти, үзе бик үзгәләнә, сагына. Хәбәр җибәрә алмый азаплана бәгыр. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте киң, иншалла кавышырсыз. Гөлнәзирә бөтен дөньяны кышарга әзер иде. Куанышы ташып акты. Өенә дә кош кебек очып кына кайтты. Тиз генә төше кыймак пешерде, аны сара майга манчып ашадылар. Бүген бәйрәммени, әнкә? Дип сорады Илдар. Бәйрәм улым, бәйрәм, әттәң исән сау бит. Әттә кем ул? Зур, көчле ир кеше була ул әттә. Теге бүре тоткан солдат абый кебекме? Әйе улым, шул солдат кебек. Гөлнәзирә үз сүзләреннән үзе сискәнеп китте. Күр инде, ничек итеп бөтенләй чит ят кешене Мәхмүт белән тиңләп маташай. Багучы исән сау диде иширен, сагына, юксына диде, әлегә хәбәр генә бирә алмый диде. Нәгыймҗан Мәхмүтнең кисеп ташлаган тырнагына да тормыйлап баса ул. Арыслан аның Мәхмүте. Бер вакыт бәхәскә кереп, яшь той күтәргәч, бөтен авыл шаккатты. Тегермәнгә барса, он капчыкларын шар урынына гына очырта иде. Үз сүзле иде мәгәр. Әйткәнен таш яуса да башкарып чыга иде. Гөлнәзирәне урлыйм диде һәм урлады. Ул башта ярпашлана гына бу егет дип уйлаган иде, ышанмаган иде. Булай уйларга сәбәпләре дә бар иде, чөнки Мәхмүт йомыкый үсте. Үсмер вакытта күзгә башка чалынмады. Аман бер үзе йөрер иде. Шуңа күрә ялгыз Мәхмүт дип көләләр иде үзеннән. Клубка чыкмый, концерт тамашаларда катнашмый, җыелышларга йөрми. Аннан соң ул ничектер судагы шешәк кебек кисәк кенә булт итеп калкып чыкты. Тик сәер калку иде бу, чөнки усалланып калыкты. Сугыш юкмарына әйләнде. Үчле кеше кебек бер дә юкка теләсә кемгә каныга башлады. Ошамаган кешесен тота да кыйный. Бигрәк тә борыннарына искереп, кыз кыркын артыннан йөрүче бүлтрикләргә эләгә иде. Капка төбендә, агач ишыгында берәр парга юлыктымы, рәхим шәфкать көтмә инде. Кыз өчен егетләрнең сугыша торган гадәтләре бар билгеле. Кызлар өчен бу дәрәҗә генә. Әмма Мәхмүт асыл затларга битараф иде. Аларны бөтенләй күрмәмешкә салына иде. Берәүне дә озатмый, берәү белән дә аралашмый. Нәкъ тере шәүлә. Ашый, эчә, йөри, сөйләшә, ә үзенең бер нәрсәдә гаме юк. Хәзер инде ул хәтта әтәчләнми дә, чөнки авыл советына чакыртып кикриген шиңдерделәр. Менә шул кыргый җан уйламаганда, көтмәгәндә янә дә буынга сикермәсенме? Бу юлы инде егет сыйфатында. Кичке уеннан кайтып, Гөлнәзирә капка келәсенә үрелгән генә иде, каршысында Мәхмүтнең алып гәүдәсе пайда булды. Гөлнәзирә кыймага сеңеп бетә язды. Курыкма, мин бу Мәхмүт, диде ул үзенекенә охшамаган мискин тавыш белән. Сиңа сүзем бар. Куркырга син пәрим әллә? Диде Гөлнәзирә батырайып китеп. Ә үзенең тез буыннары дер-дер килә иде. Минем бер вакытта да кызларга кул күтәргәнем юк, диде Мәхмүт. Ә менә сине берәр йолкыш озата кайтса, муенын бурып ташлыйм, бел шуны. Мине озата торган егет тумаган әле. Беләбез, Мансур белән кунганыңны. Кунсасың, башка кунмаячаксың. Синнән рөхсәт сораганнар ди. Мин сине урлаячакмын. Гөлнәзирә көлде генә. Кызыл туйлар гамәлгә кереп барган яңа заманда нинди кыз урлау ди инде ул. Хәзер кыңгыраулы атлар белән төшерәләр кәләшне. Туйларны да клубларда гына ясыйлар. Шулай да Мәхмүтнең бу сүзләренә күңеле булды Гөлнәзирәнең. Ник дисәң, авылның иң тәкәбер, иң буйсынмас, шул ук вакытта иң баһадир егете беренче булып аңа сүз катты. Алай гынамы, ярарга тырыша, көнләшә, көнләшкән кеше ярата да ич ул. Әле аның кияүгә чыгу турында уйлаганы да юк югын, иртә ишәле. Икенче көнне Гөлнәзирә клубтан соңрак чыкты. Иптәш кызларына да йөрмәде. Мәхмүтне көтебрәк атлады.
Назлы, матур сүзләр көтә иде күңеле. Әле бит аның юньле башлы сөешүнең тәмен дә татыганы юк. Мансур белән куныштырдылар анысы хак, тик аның белән янәшә ятудан бернинди ләззәт тә тапмады ул. Үпмәде дә Мансур, тик аркасыннан кагып ятуын белде. Әйтерсең лә, кызның биле кузгалган да шуны сылый иде. Мәхмүд нинди икән? Кызлар әнә әллә нәрсәләр сөйлиләр. Гөлнәзирә озак кына койма буендагы бүрәнә өстендә Мәхмүдне көтеп утырып торды. Ләкин тегесе күренмәде. Мокыт, булдыра алмагач, ник ымсындырырга иде инде, дип рушып ташлады ул аны. Хәзер килсә дә якты чырай күрсәтмәячәк. 4 ягы кыйбла бик кирәге бар иде. Үзенә насыйбы килеп чыгар әле. Мансур да алай төшеп калганнардан түгел. Мәхмүд шимбә көнне урлады. Күрше кызы Гиздениса белән кайтып киләләр иде, сын токрыгында Жигули ат белән көтеп торган икән. Йөгереп килеп, Гөлнәзирәне күтәреп алды да, башына калын шәл ябып, тарантаска илтеп салды. Гөлнәзирә үрсәләнде, кычкырды, әмма Мәхмүднең кайнар кочагыннан котылу мөмкин түгел иде инде. Гиздениса исә башта аңышмыйрак торды. Шаярталар дип уйлады. Яныннан дөбер шатыр килеп, тарантаслы ат үтеп киткәч кенә, хәлнең уен-муен түгел икәненә төшенде. 10-15 минут вакыт үттеме юкмы, тыны көне бетеп, Гөлнәзирәнең әнисе Хәдичә әби Мәхмүдләргә килеп керде. Хурланган кыз дип елый юк башлады. Ләкин эш күз яше түгүдән узган иде инде. Егет бусагасыннан атлап кергән кызның ата-ана йортына кире кайтуы урлануга караганда да мәсхәрәлерәк санала. Юл инде киселгән, язмышка буйсынасы гына кала. Калганы барысы да кешечә булды. Никахы да, язылышуы да, туйы да. Хәер, барысы да түгел. Бер көн торалар, 2-3, берничә мәртәбә мунчада кирип чыктылар, ләкин Гөлнәзирә әле һаман гыйффәтле кыз булып кала бирде. Иренә назланасы, сыланасы килә аның, ә ул читкә ятәре. Гөлнәзирә ахыры серне әнисенә чиште. Урлауның хикмәте шушы икән, диде Хәдичә карчык. Инде бер хәл итеп тә булмый, кызым. Син аның хатыны, бер дә уялып торма, үзең назла. Ирләрдә андый хәлләр булыштыра ул. Мәхмүд хатынының иркәләүләренә башта эт кебек ырылдап каршы торган иде дә, соңыннан ияләште. Үзенә дә җан керде. Әлеге җанлануларның берсендә Гөлнәзирә йөккә узды. Мәхмүд кичкенә чагында йөкле чана астында калган булган икән. Җинси зәгыйфлеге шуннан икән. Кәефсезләнүенә, йөгәннән ычкынуларына да сәбәп шул булган икән. Гөлнәзирә улы белән гәпләшкән арада башыннан үткән шушы хәлләрне күңелендә яңартып алды. Кичәгенә кебек иде югыйсә. Баксаң, күпме гомер үткән. Сугыш башланганга да бит инде 3 ел. Алай начар тормадылар үзе. Үйләрен зурайтып, сипләп салдылар, абзар кураны яңарттылар. Үҗәт, гәрчил, көнчил иде Мәхмүд. Һаман кешедән өстен чыгарга тырыша иде. Гөлнәзирәне дә ул авылда иң чибәр кыз булганы өчен үзенеке итте. Башта Мәхмүднең әнисе белән яшәделәр. Аның вафатыннан соң үзләре генә калды. Гөлнәзирәгә ир-ат белән сөйләшергә, көлдәргә, елмаерга ярамый иде. Күрән итә калса, кара тавыш чыгарыр иде. Гөлнәзирә соңгы вакытта әллә нишләде. Үзен кая куярга белми. Күзләре һаман тәрәзәдә, бик кирәкле кеше килер дә таба алмыйча кире китеп барыр төсле. Күңеле сизеп тора. Барыбер киләчәк ул. Бүгенме, иртәгәме, берсе көнгәме киләчәк. Һәм куркып та, борчылып та, заргып та көткән әлеге кеше ниһаять килде. Иң әүвәл Гөлнәзирә аның аяк тавышын ишетте. Йолдызлар атылган ай астында, олы урамнан тыкрыкка борылган кешенең итекләре астында салкын бабай тыгызлап катырган кар шыгыр-шыгыр килә. Гүя тилеп алалар. Бөтенләй үзгә иреш. Китек тишле сәгать кебек. Кыртли дә бер мәл туктап тора. Кыртли дә туктап тора. Узып китәрме, сугылырмы дип тыналарга да базмыйча ятты Гөлнәзирә. Бер ара нишләптер аяк тавышы ерагайгандай тоелды. Күңелендә
әлеге аяк тавышы белән тоташтырып торган нәзек кыл өзеләм генә дигәндә, кар янә шыгырдады. Ул инде капка янына килеп җиткән иде. Гөлнәзирә урыныннан сикереп торды да, калын бишмәтен ябынып, өй алдына чыкты. Кунак булдырга менде. Аякларын какты, ипләп кенә кулы белән ишеккә бәргәләде. Бераз тынып торды, өй хуҗасының чыгып тавыш бирүен көтте. Тавыштан ишетелмәгәч, яңадан ишеккә суккалады. Бу юлы кулын жәлләмәде. Хатын ни тере, ни үле хәлдә ишекнең ички ягында басып тора. Бер кулы ишек тоткасында, икенчесе келәдә. Үзе дер-дер калтырана. Гөлнәзирә, ачы әле. Бу тавыш аның күңеленә сары май булып ятты. Ләкин йөрәге теләгәнне акыллы хупламады. Кулы элеккечә келә өстендә кала бирде. Гөлнәзирә дим, Гөлнәзирә. Гөлнәзирә чак кына мин монда дип кычкырып җибәрмәде. Алай да соңгы минутта тыелып калды. Төнге кунак баскыч сайгакларын шыгырдатып сикергәләп алды. Аякларына таракан керә башлаган иде ахры. И Аллам, эшеп бетә инде. Нишлим соң дип үрсәләнде хатын. Үзенең кулы һаман келәдә. Гүя бергеп каткан. Өйдә юк бугай дип үз-үзенә сөйләнеп алды тегесе. Мин өйдә дип пышылдады Гөлнәзирәнең иреннәре. Кешебез бу сүзләрне ишетмәде. Булдырдан төште дә капкага таба юнәлде. Нәгыймҗан хәлле нәселдән түгел. Сугышка кадәр дә рәхәт иркен тормыш кичермәде алар. Айрым хуҗалык хөкем сөргән вакытта байга бил бөктеләр. Аның әтисе Бака Салихҗан Минзәлә якларыннан килеп батрак булып ялланган. Аңа килмешәк итеп кенә караганнар. Хәлен азмы күпме рәткә салу ниятеннән ул Хисам байның Фәхерниса исемле чирләшкә кызын улы Нәгыймҗанга яреште. Ләкин хәерчелекнең кара сакалы кая барса да үзеннән калмый икән. Шул ук елны күмәк хуҗалыклар төзелә башлады. Хисам байны сөргөнгә сөрделәр, Нәгыймҗанга бер келәттән башка әйбер тәтемәде. Шул келәтне өй итеп кордылар. Нәгыймҗан хатынын яратмады. Алай дисәң, авылда ярату дигән нәрсә бар идеме ул? Атаң нинди кыз алып бирә, шуның белән тормыш итәсең. Ошатасыңмы, ошатмыйсыңмы, анысы берәүне дә кызыксындырмый. Гамсыз башым, гаугасыз ашым дип яшисең инде. Малга күнеккән кебек, хатыныңа да күнегәсең. Тора-бара балалар туа, хис-мис онытыла. Хәзер генә ул Сәвит чыккач кына иркенә иде. Мәктәпләр төзелде, клублар, уку йортлары ачылды. Колхоз булгач, бергәләп эшлисең, аралашасың. Элек авылның әхлакый паклыгын саклап торган мулла мутагайлар да юк. Яшьләргә ирек. Өлкәннәрнең мыгырдануын колакларына да әлмиләр. Сугыш исә иреклек кысаларын тагын да киңәйтеп җибәрде. Сырхау кеше бәхетсез кеше. Бәхетсезлеге аның кешеләрне күрә алмавында, үз-үзен ашавында. Сырхау кеше үзен кимсетелгән дип саный. Шуңа күрә анда иң көчле хис үч алу хисе. Фәхерниса да шундый зат иде. Кыз чагында да кемгәдер этлек эшләгән көне иң бәхетле көн булыр иде. Кияүгә ул шатланып чыкты, чөнки утырып калырмын дип курка иде. Егетнең ярлылыгы аны борчымады. Әткәй бай, өлеш чыгарыр әле дип ышанды. Аннан соң ярлы кешене кулда тотуы да җиңел ишаны. Аңа нәкъ шундый мәхлук ир кирәк тә иде. Ләкин тарих зилзиләсе бай кызының өмет ышанычларын пыран-заран китереп ташлады. Хәзер менә туйганчы ипи ашарга да интегеп яшә инде. Нәгыймҗан бер вакытта да үз мәнфәгатенә эшләмәде. Башта бай кесәсен калынайтты. Колхозлар оешкач, яна эшләгәне үзенә тәтемәде. Шуңа күрә бар нәрсәгә битараф иде ул. Үгез үлсә ит, арба ватылса утын, бу аның гаебе түгел. Аның язмышы иде бу. Ләкин 1943 елгы авыл Нәгыймҗан булып Нәгыймҗанны да хафага төшерде. Кайынсар ташландык рус авылына охшап калган. Үзенең өе дә яландагы каравылчы йорты кебек кукраеп утыра. Фәхерниса ихата читанын күптән сүтеп аткан икән инде. Өйне кар кертеп басып киткән. Сыерны өй алдына япканнар, коры сөяккә калган. Бөтен эш кызы Нәгыймә җилкәсендә. 10 яшьлек бала нимә әйтәрсең соң?
әнисе сау булмагач, аңа җигелергә туры килә. Авыл хәрабәгә калган. Яңа кайткан кешедә бу бик авыр тәэсир калдыра. Ләкин халык үзе алай уйламый, күнгәннәр күрәсең. Бер көнне Нәгыймҗанны мәктәпкә чакырдылар. Ул анда ничек итеп гитлерчыларга каршы батырларча сугышу хакында сөйләргә тиеш иде. Сугышта кир юучылар да, пычрак кирне ташучы йөкчеләр дә барын монда күз алдына да китермиләр иде әлбәттә. Фронт икән, димәк, һәр кешенең кулында мылтык, һәр кеше немец белән якалаша. Нәгыймҗан барысында яшермичә турысын әйтсә, аңа пәйгамбәргә баккан сахабәләр кебек мөкиббән китеп карап торган бу озын муенлы, ябык балаларны кыерсыту, кимсетү булыр иде. Шуңа күрә үзенең башыннан үткәннәрне түгел, күргән белгән кешедән ишеткәннәре турында сөйләде. Ярар, бик яхшы. Мине герой итеп саныйсыз икән, санагыз. Аннан миңа ни зыян, дип уйлады ул. Соңыннан укучылар аның хөрмәтенә концерт куйдылар. Бийделәр, җырладылар, барсы да кырыс, җитди йөзле. Ник бер елмаеп карасыннар. Ул үзен боз патшалыгындагы боз кызлар, боз малайлар арасында калгандай хис итте. Хәтта иченә суык йөгерде. Балалар пирамида дип аталган күмәк тамаша вакытында гына ачылып киттеләр. Бу физкультура номеры. Анда катнашучыларның бер ише чүгәли, икенчеләре гәүдәләрәкләренең җилкәсенә менеп баса, бер арада җитәкләшәләр, бер арада кулларындагы кичкенә әләмнәрен җилфердәтеп торалар. Һәр гамәл ниндидер өндәмә, канатлы сүз әйтү белән тәмамлана. Ырчык буе гына бер кызчык башлап җибәрә, калганнары күтәреп ала. Бәхетле балачагыбыз өчен иптәш Сталинга рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Немец фашистларына үлем, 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 үлем. Балалар шундый бирелеп башкардылар әлеге тамашаны. Нәгыймҗанның хәтта алар белән бергә марш басып атлыйсы килеп китте. Бу минутта укучыларның бәхетенә дә ышанырга мөмкин иде. Бәхет тамак белән киемдә генә түгел дә баса. Бәхет үз идеалыңа ышануда. Өйгә кайткач, янә бер гаҗәпләнде Нәгыймҗан. Кызы Нәгыймә табак савытларны тиз-тиз генә җыештырып куйды да дәрес хәзерләргә утырды. Әтисе читтән генә аны күзәтеп торды. Озынча нәфис йөз, зур күзләр, аксыл чәч, асыл затларга тартым. Хәлбуки, бабасы Хисам бай, кысык күзле, карсак гәүдәле кеше иде. Крестьяннан күтәрелгән. Ул бер көтү ат тота иде. Шулар белән алыш биреш итә. Җире дә хәтсез, ә үзенең өстеннән чикмән, аягыннан чабата төшмәде. Аның коралмаларыннан клуб, уку йорты салдылар. Авыл советына, колхоз идарәсенә дә өлеш чыкты. Кибет, совет власте 20 елга бер юньле потлы бина җиткерә алмады. Мәктәп элекке мәчеттә урнашкан, фермалар, амбарлар, кулак тамгасы тагылган хәлле хуҗалардан тартып алынган каралтылар. Хисам байның әтисе Литва татарының кызын яшәшкән булган. Кызык. Кызы Нәгыймә шул әллә кайдагы Ирак бабаларының төсен битен йөртә. Сәламәтлеккә генә туйсын берүк дип теләк теләде Нәгыймҗан. Сырхау булгач әнә, әнисенең чибәрлеге дә, матурлыгы да, буйсыны да күренми. Кызым рәхмәт, укытучыларың мактады үзеңне дип, Нәгыймҗан аның какча җилкәсеннән сөеп алды. Отряд советы председателе үрнәк булырга тиеш әткәй. Барсына да ничек җитешеп бетәсең соң, кызым? Мин бит пионер әткәй. Тормыш монда сугыштагыдан да авыррак икән шул. Нәгыймә кисәк кенә башын бурып, әтисенә текәлде. Аның ичкерсез якты күзләрендә тирән гаҗәпләнү иде. Юк, әткәй, безгә авыр түгел. Без бик бәхетле илдә яшибез, диде ул икеле-микеле уйларга шик калдырмыйча. Безнең турыда дахи юлбашчыбыз иптәш Сталин кайгырта. Менә әле бик рус шагыйре Пушкинны өйрәнәбез. Бик кызганыч әткәй. Акчасы булмаган мискиннең, ярлының ярлысы, мәрхәмәтсез патша гел каккан үзен. Бу кызый укытучы булмагай әле дип елмаеп куйды Нәгыймҗан. Кара син аны. Без белмәгәннәрне шикләүк ярган кебек кенә ярап итә. Юкка гына солдаткалар хат яздырмый икән үзеннән. Киен китереп яза белә диләр. Кичә Түбәнеш кифая яздырды. Эш ялына 2 күкәйдә алып килгән иде. Анысы да файда бит.
Хатны язып тәмамлагач, Нәгыймә аны әтисенә сузды. Укып чыгалы, шулай ярыймы диде. Мактанасы килеп китте ахрысы. Анда түбәндәгеләр язылган иде. Хат башы, яз каршы. Бу хатны пионерка Нәгыймә яза. Кадир абзый, Зоя Космедемьянская исемендәге отряд исеменнән рапорт бирәм. Һәр атнаны кырга тирис чыгару, көл, фекал җыю буенча өмә үткәрәбез. Самолет эскадрильясына 10 сум акча җыйдык. Каһарманыбыз Зоя апа үрнәгендә үзебезне зур көрәшкә хәзерлибез. Бу минем өчен бигрәк тә җаваплы. Чөнки минем бабам кулак булган. Мин аның да гөнаһларын җуырга тиеш. Кадир абый, Кифая апа сиңа күктәге йолдызлар, судагы балыклар санынча сәлам җибәрә. Шулай ук сәлам яраланып кайткан әткәем Нәгыймҗаннан, әнкәем Фәхернисадан, үземнән. Һәм дә бик күп сәлам улыгыз Фәһим, кызыгыз Фәһимәдән, кодачагыз Биби Нурттәйдән, Ак бабайдан, Чишмә авылында яшәп ятучы сеңлегез Кадернисадан, тегүче Шәмси бабайдан. Сәлам тамам, сүзгә күчәм. Утын яклары бик авырлашты, Кадирҗан. Тирис кирпеченең бер дәрәте юк, көле күп, әҗере аз. Мал астыннан калдык саламлыгына кушып ягабыз. Фәһим белән Фәһимә бәләкәй чана тартып сөн буендагы таулыкка баргалыйлар иде. Каравылчы тота. Бер көн балталарын алып калган. Чана бауларын чапкалаган. Шиләнәбез инде. Кайчан бетер бу сугышкайлар? Кайткач үзең карар идең. Тагын кара сарык мөртәт бер генә бәрән китерде. Бия ачуым чыкты инде. Үзе җай буе тәкә ертеп кайткан булды. Нишләп йөргәннәрдер җир битләр. Сыер буаз. Ферма үгезеннән бик уңдык. Авылда кысыр сыер юк. Чуар тавык күкәй сала башлады, рәхмәт төшкерәсе. Теге зәңгәр әдиялдан Фәһимәгә сырма сырыттым. Бик матур булды. Фәһим апасының тунын киеп йөри, ямаштыргач менә дигән булды. Бәдри кызы әнә мәктәпкә дә йөри алмый, киеме юк. Тулыбыңны җилләтеп кенә торам, бик суык чакта гына өскә ябынабыз. Колхоз эшләренә килгәндә, син җигә торган кара алаша аягын сындырды. Нишләп калыр инде, бик кайгырам. Бригадир Хөлли бик усалланды. Ни кыланганын белми кайчакта. Нәгыймҗан бүре тотты. Авыл белән кыйнадык. Их, нигә синең дә аягың ранил булмый икән? Син дә кайтыр идең. Хәзергә җитеп торыр. Тагын яздырырмын әле. Истәлеккә кул сурәтемне төшерәм. Үзеңнекен дә төшереп җибәр. Җыр гына язма. Җылата да җылата. Без бик әйбәт кенә яшәп ятабыз. Безнең өчен кайгырма. Кадир абый, бу хатны үземнең истәмәм белән төгәллим. Мин Кифая апа әйткәннәрнең барысын да яздым. Авыл Фәһимәнең укуда артта калу турында ләммим. Пионер башым белән мин моны яшерә алмыйм. Син Фәһимәнең үзенә атап хат яза лияме? Ишлегә укып, фашистларны ничек җиңмәк кирәк? Совет сугышчыларына дан. Профессор булгансың син, кызым. Минем булай язарга башым җитмәс иде, дип Нәгыймҗан кызының чәчләреннән сыйпады. Нәгыймҗанны элекке эшенә, атлар тирәсенә куйдылар. Бүтән колхоз атлары аның карамагында иде. Колхоз рәисе колагына киртләде. Курмы бик каты тыкы. Узган язда да лапас түбәләреннән салам гына коткарып калды. Пешәннең граммына кадәр исәптә тот, үзең карап ашат диде. Атларны җикмиләр иде инде. Язгы кыр эшләренә саклыйлар. Көтүдә көт, юнда көт дигәндәй алар вазифасын сыерлар башкара. Нәгыймҗанның абруе зур иде. Шулай булмаенча, фронтовик бит, сугышның иченнән кайткан солдат. Бүре тотып, ул фронтовикларның дәрәҗәсен тагын да күтәреп җибәрде. Җитмәсә, авылда Ират дигән исемгә лаек бердән-бер ир заты. Ул үзе дә игътибар үзәгендә булырга ярата торган шаталак кеше. Теле бәйгедән ычкынган эт кебек һаман хау-хаулап торыр. Ялуны кыйынсынуны белми, ни тели, шуны эшли. Ошыймы бу кешегә, юкмы, ул хакта аның кайгысы юк. Мөгез чыгарырга дисәң аңа куш. Фронтта да атына 2 арба тагып шаккатырган иде ул морҗаларны. Татар поезды дип йөрттеләр соңыннан. Аты шәп иде шул. Булан исемле иде. Аяклары бүрәнә кебек, күкрәге
үлчәсәң, тегермән ташыннан да киңрәк булыр валлаһи. Арт саны сыртында бер оя күкәй йөртерлек. 2 арбадагы йөкне җилтерәтеп кенә йөртә иде. Бомбежка вакытында иңлек гөрселдәп булан ауды. Әле дә булса кызгана шул бахбайны. Авылда андый атлар юк. Татарстанда бар микән әле? Төптәнрәк уйлап караганда кирәкми дә. Ачка интегерләр иде. Армиядә генә ярый ул. Анда атлар да солдатлар шикелле исәптә торалар. Буланның ашау-эчү кәгазе бар иде. Яздырып бирәләр иде азыкны. Яратканы онлы башак иде. Он дигәннән, юнәтәсе иде 1-2 улау ын. Торатасы иде өй борынына. Капчыгын ие белән Гөлнәзирәгә кертеп саласы иде. Сөенер иде микән? Ай-ваена карамыйча кертеп саласы иде идәненә бер капчык ын. Әҗәкүл саклаучында ун бар инде ул барын. Тик анда мылтыклы сакчы тора диләр. Шулай үрсәләнеп йөргән көннәрнең берендә Гөлнәзирәнең игътибарын җәлеп итү өчен җай чыкты бит тәки. Гадәттәгечә кичке аштан соң атлары янына китте. Ул шулай аларны берәмтекләп карап, тикшереп кайта. Ашарларына салынганмы, абзарларның ишек капкалары биклеме, барысында үз күзләре белән күрмичә тынычланмый. Атлар бит ул сиңа сыер гына түгел, аларның күбесе ир-ат кебек хәрби исәптә тора. Оннан килеп шпион диверсантларның да килеп чыгуы ихтимал. Әнә күрше авылда военкоматта исәптә торган атның йөрәк итенә бер юнсез малай узган яз кадак каккан ди, көнләшүдән. Алдынгы сабанчы буласы килгән имеш. Барысыннан да уздырасы килгән. Законның үз таләбе. Җиргә каршы су сипсәң, чылануыңны көттә тор. Үсмер дип тормаганнар, төрмәгә ябып та куйганнар. Нәгыймҗан тукталып калды. Югары иштагы шакылдавыгын бар көченә шакылдатып, нашнуй төшеп килә иде. Ул аның килеп җиткәнен көтеп торды. Хәким исемле малай икән. Караны тукмак борын, алдыңны артыңны карап йөр, бүреләр урлап китмәсен, дип шаяртты Нәгыймҗан. Сыртларына чукмар белән тондырырмын, диде малай ирегенә. 2 бот арасындагы чукмарың беләнме? Булыр, менә кара. Шуннан да Хәким биленә, каеш урынына чылбырлы чукмар буган икән. Шалтыр-шылтыр килеп тора. Булай булгач, апай, авыл бүген шанычлы кулларда икән. Килеп кенә карасыннар, абый, арт сабакларын укытырмын. Алар икесе 2 якка китеп бардылар. Нәгыймҗан эшен бетереп чыкканда төн уртасы җиткән иде инде. Төн искиткеч күркәм иде. Күктә көянтәле зөһрәсен куенына кысып, якты ай йөзә. Тын. Атыша-атыша уйнашкан йолдызлардан кала дөнья тәгәрмәче бөтенләй тукталып калган кебек. Юк, тукталмаган икән. Менә салкын тынлыкны ярып, түбән болыннан бүреләр улаган тавыш ишетелде. Шумлы иш тавыш. Алар катлы-катлы, котсыз моң булып җиһанга тарала. Ләкин усаллыктан битәр язмыш ачысы, сагыш белән сугарылган ул. Ниндидер үтә дә бер авыр халәттә бүреләр айга багып улыйлар ди бит. Күрәсең, Тәңрегә мөрәҗәгать итүләре, үзләренең чарасыз гамәлләренә хәйр-фатиха үтенүләре. Туктале, булар соң теге бүреләргә баса. Иш бүре. Бәлки, Нәгыймҗан тотып кайткан кардәшләрен юксынулардыр. Әллә аның җанын, рухын тынычландырырга теләп улаулармы? Ни дисәң дә, бүреләр үзләре генә аңлый. Үзләре генә белә торган серле улау бу. Аңа карап алар һич тә йырткыч булудан туктамыйлар әлбәттә. Хәкимнең чукмар башы да кирәк булмагай әле. Бүреләргә мөкиббән китеп торган арада басу капкасы ягында берничә улау күренде. 4 ат. Салмак кына атлыйлар. Авыр күрәсең. Чана табаннары ыңгырашыпмы ыңгыраша. Булар тау ягы арлары иде. Аларның сөнәр ягында болынлыклары бар. Кышын кайынсар аша йөриләр икән. Алдагы улау үзе турысына килеп җиткәч, Нәгыймҗан пыскан урыныннан чыкты да атның йөгәненнән эләктереп алды. Стой, пробирка!
дип кычкырып җибәрде ул солдаттагы тәртип буенча. Юлаучылар кабалана олауларыннан кар өстенә шуып төштеләр. Знаком товарищ, безнеке русча белмәс, дип аның янына сирәк сакаллы ар карты килеп басты. Биришеп беткән. Сакалы булмаса, бер малай шалай дияр идең. Отставить, аспес артын кыз. О, үсебезнең кеше икән әле, кот калмады, дип елмайганда итте карт. Аның артында 3 хатын-кыз басып тора. Өсләрендә итәк каз иясе кебек җәелгән кыска тун. Асларында ишлы башлы чабата. Документларыгызны бирегез, дип үз уенына батканнан бата барды Нәгыймҗан. Без кенә елгадан, знаком товарищ, печән алып кайтапыз. Печән икәнен үзем дә күреп торам. Документларыгыз бармы? Может, сез бурдыр? Нимә әйткән бур? Иптәш знаком товарищ. Минем исемем Вачли. Бу хатыннарның менә монысы Анфиса, анысы Лиза, арттагысы Катька. Мин армейский караул. Фронтта атлар ачтан интегә, сез лау печән ташыйсыз. Хатыннар бер-берсенә каранып алдылар. Ирләре сугышта икәне әллә каян күренеп тора. Картның да юка гәүдәсе сыгылып төште. Армия, фронт сүзләре тамам акылларын алды. Хәрби каравылның бу ерак татар авылында булырга мөмкин түгеллеге башларына кирип тә карамады. Бер лавыгызны фронт исәбенә бушатасыз, диде Нәгыймҗан. Без бөтен колхозлардан да җыябыз. Хатыннарның Анфиса исемлесе, минекен алыгыз, кайда бушатабыз? Атын бураук башлады. Карт каршы төшергә талпынып караган иде дә, нияте барып чыкмасын аңлап, кулын гына селтәде. Хатыннар күз ачып йомганчы йөкне бушатып та ташладылар. Вәшли картның шиге бар иде булса кирәк. Иптәш знаком, безгә печәтле язу бирегез, председательгә җавап кирәк, дип Нәгыймҗанның җиңеннән тарткалады. Фронт сезгә язу, дип тавышын күтәрде Нәгыймҗан. Тизрәк ычкыныгыз. Ату бөтен олауларыгызны конфисковать итәрмен. Юлчылар киткәч, Нәгыймҗан утарга кирип, кулына бер учма печән алды. Күкрәге җиләкле булын исе белән тулды. Ис киткеч татлы ис. Туган яр исе. Вакытында чапканнар, яңгыр мазар тигәнче кибәнгә дә өеп куйганнар. Шуңа күрә уш исле. Сүн тамагындагы бу булынны яхшы белә ул. Табигатьнең бик матур, хызур бер төбәге. Нәкъ шушы урында озын тылымлы Агыйдел сылу, нәзакәтле Сөнбикә белән кавыша. Кавышканчы әле алар йөзләрчә чакрымнарга сузылган тау-кыялар, урман әрәмәлекләр, үзәнлекләр, болынлыклар аша йөгереп үтәләр. Ниһаять, Пугач ягы Әби патша гаскәрләрен утка тоткан Изге Петр тауына килеп сылгыналар. Инде юллары тау итәге буйлап сузыла. Тауның бер ягында Сөнбикә биләмәләре, күз күреме җитмәс болыннар, кырлар, көмеш сулы күлләр, мул үләнле көтүлекләр, авыллар. Икенче якта Агыйдел сылу патшалыгы. Су өстендә пароходлар йөзә, сал агызалар, яр буенда пристань. Анда халык мыш килеп тора. Сату итәләр, сәфәр чыгалар. 2 елга 2 тормыш. Сөнбикә барыбер өлгеррәк икән. Ул тауны әйләнеп үк чыга. Шунда Агыйделгә куя. Табигать ананың җирдәге җимахы бу. Җиләк җимешнең ниндиләре генә үсми. Шымыр, берлегән, кызыл карагат, кара карагат, җиләк, гөлҗимеш, чия. Баланы беренче кардан соң болынга гүя кызыл ашъяулык җәяләр. Балан инде тәмам өлгергән, телгәшләрен салындырып мәмрә бутыра. Капчыкка гына тутырасы. Әйе, монда баланны капчыклап җыялар. Юасы үзе бер риваят. Сусыл, туклыклы, аны да капчыкка тутыралар. Тик ул язгы хәзинә. Ачлык елларны кешеләрне менә шушы тылсымлы юа коткара да инде. Ризыклар өзелгән вакытта җитешә ул. Әлеге җир җмахы кайынсарга кулгына сузмалы. Ләкин ул башкорт җирләренә керә. Хәлбуки монда элек-электән татар кешеләре яши. Ленин бабай бу җирләрнең анда яшәгән татарларның язмышын картага бармагын төртеп кенә хәл итеп куя. Печәне мәгәр кәрешкә генә, бәрәннәр өчен генә тотарлык. Нәгыймҗан хуш исле печәнне битенә каплап,
үзенең ни нәрсә майтарганын башыннан кичереп торды. Ар түрәләре әлбәттә тавыш куптарачак. Килеп тә җитәчәкләр. Эшнең тирәнгә керүе бик тә ихтимал. Авыртмаган башка тимер таяк. Туры килүләрен әйтсин. Менә хәзер бәргәлән инде. Нишләргә соң? Бер лау пишән энә түгел. Аны яка очына гына яшереп булмый. Әгәр атларга салсаң, әлбәттә. Их, сыйлансыннар әле бер. Нәгыймҗан тунын салып ташлады да, титаклый абзарга пишән ташырга тотынды. Бер төген дә җирдә калдырмады. Биразын бауга бәйләп, җилкәсенә күтәрде. Гөлнәзирәнең мүкләгенә бик һәйбәт күчтәнәч булачак бу. Иртән чыннан да арлар килеп җитте. Нәгыймҗан авылдан ук чыгып киткән иде инде. Эзләгәннәр, абзарларны утарларда караганнар, нәтиҗәсе генә булмаган. Атлар кәрешкә пишәнне төн чыкканчы ялт иттергәннәр. Тикшерүчеләр җирдә унап яткан йомры шарларга күрәсең игътибар да итмәгәннәр. Үзен армия вәкиле итеп таныткан ул кеше ниндирәк иде соң дигән сорауга карт пәһлевандай таза, бик усал бәндә иде дип җавап биргән. Курыкканга куш дигәнең шушы буладыр мөгаен. Хәтта Нәгыймҗанның аксавын да ишарәләмәгәннәр. Гөлнәзирә пишәнгә сыер саварга чыккач тап булды. Һәм моның кем кулы икәнлегенә шундук төшенде. Бик сөенде. Пишән өчен түгел, бигрәк тә үзе турында кайгыртучы ир заты булуга сөенде. Хәтта күзләренә яшь барып чыкты. Үзе елмая, үзе елый. Нәкъ кояшлы яңгыр кебек. Аның өчен бу минутта шушы бер бау пишәннән дә кадерлерәк, якынрак нәрсә юк иде. Фермада да аның күңел халәтен бик тиз сизеп алдылар. Мәхмүтеңнән хәбәр бармы әллә дип сорады кулдашы Сания. Шушы сорау Гөлнәзирәне һавадан җиргә төшерде. Җә Худам, нишләвем бу минем дип ачынды ул. Никахлы ирем бар ләбаса. Илдарымның гәзизәткәсе, элеккеләр юкка гына әвәле Алла, икенче патша, өченче ир дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Тәүбә. Бу шайтан васвәсәсен күңелдән йолкып ташларга кирәк. Тән тартыр ул, тәне ул тынгы белми. Мәхмүт өйдә вакытта да гел чымырдап кына торыр иде. Таптырагач мунчага барып, өстенә салкын су кыеп кайтыр иде. Нигә шулай теләкледер инде аның тәне белмәссең. Аллага шөкер, моңа кадәр сүзгә гайбәткә кермәде. Моннан соң да кимхур булмас. Берсе тол, икенчесе буйдак түгеллә. Нәгыймҗанның үз гаиләсе, Гөлнәзирәнең үзенеке. Ил көн фаҗига кичергән бер вакытта хисләрне йөгәннән ычкындыру зур гөнаһ булыр иде. Гөлнәзирә бу ярсу хисләрен тирес астына күмәрдәй булып, сарык асларын чистартырга кереште. Кызмат үтәй, кабыгырсың дип, Сания аны тагын үз халәтенә кайтарды. Анда әнә арлар килгән ди, пишән бурларын эзлиләр ди. Гөлнәзирәнең сәнәге кулыннан ычкынды. Нигә кирәк миңа синең арларың дип ул бер дә юкка кызып китте. Әйттем исә кайттым, юкка тузынма. Соң Сания тыңлап тормады, иреннәрен турсайтып, бәрәннәр өенә таба юнәлде. Гөлнәзирә хәле бетеп, буш чана өстенә чүмәште. Йөрәге үрсәләнә, тәне калтырана. Ул бармак очына каралып теленә, иреннәренә тигезде. И Ходаем дип үзгәләнде ул. Таш аръяктан арларның пишәнен урлап кайткан икән. Күчән баш. Менә хәзер үзен дә, мине дә буяды инде. Капка рәтеннән керсәләр, теге бер бау пишәнгә юлыгачаклар инде. Эй башсыз бәндә, хәзер миңа булмаган гөнаһны күтәрергә кала түгелме? Гаепсезгә гаепле. Бәлки әле килеп тә җитмәгәннәрдер. Әлдә ул пишән аламасын мичкә ягып яндырыргамы? Шулай булмыйча, бәләдән баш аяк. Гөлнәзирә йөгерә өенә элдертте. Әле ярый төпченеп торырга кеше очрамады. Пишәнне арыш капчыгына тыгызлап тия тутырды да өенә алып керде. Пишәне коры иде. Гөлт шундук кабынып та китте. Берничә мизгел эчендә 3 капчык пишән көлгә әйләнде. Җиңел сулап куйды хатын. Сәке йөзлегенә утырып бераз тын алды да фермага чыгып йөгерде. Үзенең күңелендә хафа. Нәгыймҗан абзыйның хәле ничек икән анда дигән уяңа һич тынгы бирми. Бер кесе арыш башагы өчен төрмәгә ябалар бит. Ул йөкләп пишән урлый. Тапсалар, Себер җибәрерләр исәр.
Түзмәде Гөлнәзирә, ферма капкасы төбеннән Нәгыймҗаннар урамына борылды. Бу урамны авылда Кыр урамы дип йөртәләр. Башка чыккан яшь гаиләләргә элек шушыннан урын биргәннәр. Ул җәмәгать карамагындагы җир булган. Су өстедә тип-тигез урын, җил уртасы. Монда аны тоткарлаучы бернинди табигый киртәдә юк. Шуңа күрә җил кышын бөтен кырдагы карны шушында ия. Быелгы буранлы кыш бигрәк тә тырышкан икән. Сукмакларны да күмеп бетергән. Чана юлыннан гына йөрмәле. Гөлнәзирә таныш үй турысына җиткәч, адымнарын акырынайтты. Ул бу сизелми иде. Тентегәнгә ошамый. Атысы да юк. Фермада Сания йөрәгенә ятышлы хәбәр дә ирештергәч, тәмам басылды. Арлар берни дә таба алмаганнар икән. Үзегез кимгәдер саткан печәнегезне безгә якмакчы буласыз дип, бик нык орышып җибәргәннәр имеш. Гөлнәзирә гадәттә мунчага әниләренә йөри иде. Ике җанга мунча ягып азапланганчы, бер очтан барысы да юынып чыга шунда. Ә бүген үз мунчасын ягарга ниятләде. Ара-тирә ягыштырырга кирәк, югыйсә кыргаксы диләр. Мунчага су ташып, мишен кабызып җибәргәч, әниләрен дәшергә китте. Ә алар тәннәре кызышып яталар икән. Суык иянәге. Илдары башында күтәрә алмый. Бөтенләй бетерешкән. Яккан мунчаңны сүндермәстең инде, кызым. Үзең рәхәтләнеп чабынып чык. Эссесе калса, күршеләреңә әйтерсең, диде Хәдичә карчык. Утын булай да чутлы әнкәй. Алай бик нык кыздырып булмас. Үзең кара инде. Кышкы көн чыбыркы сабыннан да кыскарак. Кояш чыгарга да өлгерми, баю ягына борыла. Кыш кунагы ут дип бик дөрес әйткәннәр. Керәшен генә җиткер. Авыл инде күптән сукыр лампага күчте. Куыклысы хәзер идарәдә генә. Мунчасын тымалады да Гөлнәзирә эшенә элдертте. Тизрәк кичке мәшәкатьләрдән арынырга кирәк иде. Иң элек бәрәннәрне әнкәләренә кушты. Кычкырыша торгач, тамаклары карлыгып беткән бичараларның атылып чыгып имчәкләргә сыландылар. Бала йодрыгы хәтле койрыкларын бетергәләпме бетергәлиләр. Татлы да соң ана сөте. Бәрәннәр сөенешкән, куанышкан арада ул аларның көне буе кыйган күк борчакларын сибереп түкте. Юш чүпрәк белән идәнне сөртеп алды. Өйләре суык түгел. Быел алай 41дәге кебек сыер мөгезен сындырдай салкыннар булмады. Карлы, буранлы ел. Игенгә юрыйлар. Бирсен Ходай. Ул урап кайтканда мунча өлгергән иде инде. Кием салымын култык астына кыстырып, шунда юнәлде. Җәннәтең бер якта торсын. Шушындый да рәхәт булыр икән. Җылы, чиста, тыныч. Гөлнәзирә бер ара идәндәге тәбәшәк урындыкка хозурланып утырды. Аннан соң эссе салып, ашыкмый гына ләүкәгә үрмәләде. Бит очларын, күкрәк алмаларын кайнар дулкын куырып алды. Монысы үзенә бер куаныч, сәламәтлек, яшьлек куанышы. Бик иркенләп, ашыкмыйча гына юынды Гөлнәзирә. Кат-кат чабынды, эше беткән, барасы җире юк, тәне әле генә мичтән алган бодай кабартмасы шикелле күпереп, алланып китте. Ничектер үзеннән үзе сузылдыра, киерелдерә. Шул чак ниндидер кыштырдаган тавыш ишетелеп киткәндәй булды. Гөлнәзирә сулышын кысып сагаеп калды. Тавыш кабатланмады. Ялгышканмын ахры дип уйлады ул. Алайда күңеленә шик төште. Калтыранганрак тавыш белән "Кем бар анда?" дип аваз салды. Җавап бирүче булмады. Тынычланды. Әмма тарагын тәрәс төбенә куерга үрелгән генә иде, кинәт кенә ишек ачылып китте. Мунча эченә ишелеп ап-пак бу бөркелде. Җил дулкыны сукыр лампаның ут телен дигәнче ялмап та алды. Гөлнәзирә шушы бер мизгелдә фәкать ир кеше шәүләсен абайларга гына өлгереп калды. Ул Нәгыймҗан абзый, кирәкми бәгърем Нәгыймҗан абзый дип шәбәләнеп караса да, каршы торырлык көче дә, теләге дә юк иде инде. Икенче көнне ул Нәгыймҗанны тавык суйдырып, итле шулпа пешереп көтте. Яралы солдат яшь хатынның аңын, уен тымалап, бөтен барлыгы белән үзенә йомды. Яратканыңның һәр хәрәкәте, һәр сүзе тылсым шикелле тоела иде Гөлнәзирәгә. Аннан күзләрен алмый, какса да үтәргә генә ашкынып тора. Нәгыймҗан Гөлнәзирәнең кышкы төн кебек озын вә караңгы тормышына ычкын булып килеп керде. Тән якынлыгының, ир-ат назының шушындый да ләззәтле, шушындый да тылсымлы булуын ул әлегенә татыды.
һәм алдын-артын уйламыйча, әлеге ләззәт дигән диңгезгә башы аягы белән чумды. Инде аны буып кыннан тартып чыгару мөмкин түгел иде. Ире Мәхмүд белән алар ул ләззәт диңгезенең читендә генә бармакларын гына чылатып йөргәннәр икән. Тегермәнче Бәдри хатыны Гөлҗамалның гаиләсен ташлап ни өчен тире җыючы Мисбахка ияреп китүен хәзер генә аңлады Гөлнәзирә. Ул үзе дә шундый ук адымга әзер иде. Нәгыймҗанның буй дисәң буе, кыяфәте дисәң кыяфәте ташка үлчим. Ләкин ул үз-үзен тотышы, шаянлыгы, җыр теле белән теләсә кемне авызына каратып тота ала. Буй шәрәфләренә төрттүрүчеләргә асыл сөяк зур булмас, кая барса хур булмас дип кенә җибәрә. Озынныкы еракта, кысканыкы йөрәктә дип тәсди. Бу сүзләр нигезсез түгел иде. Ул аны үзе өйләнешкән мәлне хатынының тынгы бирмисең дигән зарыннан, сугышта исә бер поляк марҗасының мактавыннан белә иде. Влада исемле бик сәер марҗа иде ул. Ябыкка ябык, әмма чибәр иде. Офицерлар тигәнәк кебек ябышалар иде үзенә. Бер алдына, бер артына төшәләр иде. Ул ни хикмәт берсен дә якын җибәрмәде. Башка кызлар офицер күрсәләр егылып төшәләр иде. Шуңа күрә кер юучылар гел яңарып тора иде. Чөнки андый гамәлләр иссез узмый. Курсакка узганнарны кайтарып җибәрәләр, яңалары килә тора. Элеккеләрдән бер заман Влада белән икәү генә торып калдылар. Полякларның ниндидер бәйрәмнәре иде булса кирәк. Влада аны чәйгә чакырды. Солдат паёгына өстәп, өстәлгә ниндидер тәм-томнар да куйган. Милли ризыкларыбыз диде. Бер шешә шарап. Ул баллы суны авыз итеп кенә карады Нәгыймҗан. Үзенең флягасын тартып чыгарды. Ак аракыга җитәмесең? Хатын аны син татар түгелсеңдер дип ирештереп утырды. Татарлар каһарман сугышчылар, ә син пишрак кыр ташып йөрисең диде. Аның сөйләвенә караганда Польшада да татарлар бар икән. Алар барысы да хәрби хезмәттә ди, кавалеристлар ди. Варшавада татар милләте полководецка һәйкәл дә куелган икән. Ә син үзең нишләп Польшада түгел дип сораданнан Нәгыймҗан. Мин сәяси тоткын кызы. Әтиемне аттылар, әнием әле дә сөргендә. Польшага кайтасың киләмесең? Аннан немецлар да, руслар да киткәч кенә кайтачакмын. Ата-анамның хатасын төзәтәсем килә. Бәй, руслар без үзебезлә баса. Юк, руслар без түгел. Хәзергә мин руслар ягында, чөнки мин фашистларны күрә алмыйм. Нәгыймҗан Владаның сүзләрен аңлап бетермәде. 4 класс бетергән кешенең теше үтәрлек түгел иде шул. Тик шунысы ачык. Политруклар тукаганнан бик нык аерыла иде аның сүзләре. Ничек инде русларны немецлар белән тиңләп булсын ди. Дошман сүзелә баса бу. Тиешле урынына җиткерер дип тә шикләнми, шаярткан гынадыр бәлки. Нәгыймҗанны хәмер шактый йомшарткан иде. Аны бу минутта барыннан да элек Владаның юбка астыннан күренеп торган шалкан кебек ап-пак тез башлары кызыксындыра иде. Куллары шунда үрелде. Аяклар башта таштай каты иде. Тик бер-ике ышкуга мамык кебек йомшарып төштеләр. Аннан соң бөтенләй изрәп киттеләр. Хатын үзе дә Нәгыймҗанның муеныннан кычып алды. Кайнар иреннәренә тигезде. Чишендер мине, ипләп, матур итеп. Ә син чын-чынлап татар икәнсең, Нәгыйм, диде Влада яратышып арыганнан соң. Куәтле егет икәнсең. Тик синең куәтең җанвар куәте, кыргый куәт. Ничек итеп хатын-кызны назларга икәнен өйрәтермен әле мин сиңа, яме? Влада сүзендә торды. Ул аны табигать фарыз кылган әлеге гамәлдән мөмкин кадәр күбрәк ләззәт алырга өйрәтте. Баксаң, аның да килтинкәләре күп икән. Мондый татлы хатынны Нәгыймҗан башка бер вакытта да очратмады. Шуны күңелеңдә сеңдереп кал, Нәгыйм, дип кат-кат әйтә иде Влада. Дөньяда чибәрлектә, матурлыкта, якынлыкта полячкаларга җиткән хатын-кызлар юк. Француженкаларның даны ялган дан. Китап, роман даны. Алар моның белән Бальзакка, Мапассанга бурычлы. Кызганыч, 3-4 атнадан Влада юкка чыкты. Сораштырып караса да, тәгаен генә белүче табылмады. Әнисе янына затканнар иде аны ахыры. Тавык шулпасы белән сыйланган әлеге төн Гөлнәзирәләрнең иң бәхетле төннәре булды. Бер-берсенә омтылган ике җан.
Бүтін җиһанында фәкать алар үзләре генә. Сугыш та юк, мәкер дә, гайбәт тә, хәерчелек тә, һәм бу бәхет һаман шулай балкып торыр сыман иде. Ләкин бу фани дөньяда мәхәббәт белән хыянәт, яхшылык белән яманлык, шәфкатьлелек белән михербансызлык, куаныч белән хөсетлек бер бүтән итеп яратылган шул. Кемнәргәдер бәхет бәхетсезлек, бәхетсезлек бәхет алып килә. Кеше гамәленә тәкъшыну кайберәүләр өчен иртәнге дуга белән бер. Яхшымы бу, начармы, аны уйлап тормый ул. Җае гына чыксын, рәхәтләнеп, ләштитен дә сата, башкасыннан да йөз чөерми. Гөлнәзирәнең күршесе Халисә түти дә теләгәненә тап була бу таңда. Чөнки гайбәт мәсьәләсендә авылда аны уздыручы көндез чыра яндырып эзләсәң дә таба алмассың. Энәдән дөя ясау Халисә түтигә берни дә тормый. Һәм анда аның хаҗәте дә булмады. Дөя үзе килеп капты. Чөнки төнен ул күз дә йоммыйча уздырды. Кара сарыгының бәрәнләгәнен абзар ашыгында саклап чыкты. Менә бәрәнләр кебек. Ләкин нигәдер һаман суза мөртәт. Сакламый да булмый. Яңа туган бәрәнгә күп кирәкмени яңа. Туңар да үләр. Өйгә кереп җылынып чыгыйм булмаса дип уйлап та бетермәде, Гөлнәзирәнең өй алды ишеге ачылды. Һәм баскычтан титаклый бер кеше төште. Халисә түти бил иянәге тоткан сырхау шикелле хәрәкәтсез калды. Нәгыймҗан ич бу. Күзләрен чилт-чилт йомгалап, кат-кат чикрәеп карады. Шул үзе вәйт азгын. Теге йыланын әйтер иде, уйнашчы. Тәнен саткан, гәрен саткан ди. Яты мазар юк икән җир битнең. Әйтәм, ихахай килеп йөри иде бу арада. Иснәшкәннәр икән. Җир йотар дип та уйламыйлар микән ни, Ходаем. Халисә түтәйнең сарыгы бәрәнләмәде. Аның каравы уенында әле бер кемдә белмәгән яңа хәбәр. Ул аңа тынгы бирми, бүселеп чыгарга тора. Урамда ник бер кеше күренсен. Ниһаять, тыкрык башында кемдер пайда булды. Ферма эшчеседер мөгаен. Шул якка борылды. Халисә тыны көне бетеп, аның артыннан йөрде. Тегесе дә еши шатлый, һич куып кына җитә алмый бит каһәр. Капка янында җиңенә барып тотынды бу буның. Уф, Саниякаем, син икәнсең. Җитешә алмам дип котымышкан иде. Аллага шөкер, җитештем. Уф, йөрәгем калтырый. Әллә тагын бүре бәләказа ясаганмы, Халисәттәй? Нишләп болай өнең-көнең бетеп чабасың, диде Сания борчылып. Бүре генәме соң, исәркәем, бүре генәме? Хәлиулла абзыйдан бер яман хәбәр килмәгәндер бит. Аннан да хәтәррәге, Саниякаем. Нәгыймҗанны тоттым бит. Гөлнәзирәләрдән чыгып килә иде. Үз күзкәйләрем белән күрдем. Шуның өчен кабаланып йөгерүеңмени? Диде Сания илтифатсыз гына. Аның дусты турында сүз чыгарасы килми иде, күрәсең. Тик бу инде мөмкин хәл түгел иде. Ниндидер мөгъҗиза белән аккан суны туктатып торган очракта да Халисә түтинең теленнән котылып булмаячак. Гөлнәзирә эшкә килгәндә әлеге хәбәр авылны 2-3 тапкыр урап чыгарга өлгергән иде инде. Авыл гомумән гайбәт белән яши. Кемгә хат килгән, кемнең сыйры бузаулаган, кемнең казы утырган, кемнең карбазында бәрәңгесе өшегән, кемнәр талашкан, барысында белеп торалар. Ул яңалыкларны бергәләп изәләр, бергәләп әвәлиләр, бергәләп шәйниләр, кемнеңдер хәтере калыр дип уйлаучы да юк. Чөнки гайбәт авылны тергезеп, җанландырып торучы сихер. Яңа гайбәт туган көнне су юллары, кибет тирәсе, сепарат ие гөш килеп тора. Кирәксә, кирәкмәсә дә, хатын-кыз шунда барып, кешеләр белән очраша, ишен бушатып кайта. Бу гаепкә саналмый. Борынгыдан килгән бу гадәткә Совет власте яңа рухты иреп җибәргәч, тамырларын ул тагын да тирәнгәрәк батырды. Элек ихтимал, аларның күбесен мулла бер үзе дә хәл итә алган булыр иде. Хәзер исә шубы чары бөтен шакшы суу белән җәмәгатькә чыгарыла. Умуми җыен җыеп, кешеләрнең тәртибен тикшерү, ачык пар җыелышларда тетмәләрен тетү, стена гәҗитләрендә мыскыллап сурәтләрен төшерү гайбәткә олы юл ачты. Янәсе халыкны шул рәвешле идарә итүгә тарталар. Гөлнәзирә белән Нәгыймҗан гайбәте дә көне сәгате белән ачык камырдай күбереп, чүлмәк читенә агып чыкты. Иртәгесен иртүк Гөлнәзирәне парторг Җәмилә Хисамиева чакыртып алды. Җәмиләне бик гыйлем кеше диләр. Районда кайчандыр
халык суды сәркәтибе булып та эшләгән. Җыелышларда докладларны һаман ул сөйли. Теле телгә юкмый. Шәшәннең дә шәшәне. Элекке гадәт буенча статья шәпәргә дә бик сәпәрәй. 10 елда 15 ел. Әгәр ул әйткәннәр тормышка аша башласа, инде бөтен авыл төрмәдә утырырга тиеш иде. Укымышлы булса да, ихтирамлы түгел иде Җәмилә. Артында ирдәүкә дип мыскыл итәләр иде үзен. Дөресе дә шулай. Гәүдә сынында хатын-кызныкына хас ник бер уем, ник бер калкулык булсын. Түмәрнең дә түмәре. Әйтерсеңлә, балта белән юнып ясаганнар. Өстендә кител белән галифе чалбар. Башында кубанка куеп куйган ир-егет. Нәгыймҗан аңа атап хәтта такмак та чыгарды. Ирләр булды иртәкә, кызлар булды кыстәкә, чалбар киде ирҗәнкә, безгә булыр кем җәнкә. Әй син, сирәлчек, ни йөрәгең белән совет сугышчысының абруен төшерәсең син, дип акырды Җәмилә Гөлнәзирә бусаганы атлап керүгә. Статья тагып башыңны төрмәдә чиретәм бит. Гөлнәзирәнең эчендә нәрсәдер өзелеп төшкәндәй булды. Башы түбән иелде. Күзләремә туры кара. Нигә телеңне йоттың? Үзеңнең бу тотрыксыз гамәлләрең белән Гитлер тегермәненә су агызуыңны аңлыйсыңмы, мирк кисәве? Ирең ишетсә ни буласын беләсеңме? Юк, белмисең. Аның сугышу сәләте кимиячәк, менә нәрсә булачак. Аннан соң син сирәлчеккә ярып, авылда башкалар да тайгак юлга кереп китсә, нишләрбез? Тегеп куярга кирәк синең ул котырган нәмәстәңне, фәхишә. Җәмилә Гөлнәзирәдән моннан ары андый әхлаксызлыкка бармам дигән аңлатма язуын таләп итте. Алдына каләм, кагаз куйды. Ләкин Гөлнәзирәнең башы тәмам түнгән иде. Кая ул язу? Гәүдәсен тотып торырлык та хәле калмады. Юк, һич карышудан түгел, киресенчә, ул чын күңеленнән Мәхмүтнең фашистларны иере белән кыруын, совет кешеләренә хас күркәм сыйфатларның үзендә күбрәк булуын тели иде. Әлбәттә, әлеге тәртипсезлекне ул бер вакытта да кабатламаячак, үз-үзенә баш булачак. Диендә аны әнисе көтеп тора иде. Ул Җәмилә шикелле кычкырынмады да, ташланмады да. Тоташтан елады гына. Ләкин анасының шешенгән күзләрен күрү кыйнау тәпәләүдән дә күпкә авыррак иде. Кеше күзләренә ничекләр күренмәк кирәк, и Ходаем, бу хурлыкларны күргәнче, атаң янында җир асларында ятсамчы. Әнкәй дим җитәр инде, әнкәй. Әтәштән кайшкан ирләргә пәрдәсен ачкан ди, кияү кайткач ниләр дип җавап тотарсың? И әнкәй, яраматты салма инде, булай да хәлләрем бик авыр бит. Гөлнәзирә әнисенең күкрәгенә башын куеп, озак кына мышкылдады. Алар шулай кич буе бер-берсенә сыенып, елашып утырдылар. Гөлнәзирә ат урлап тотылган кеше сыман күзгә башка күренергә кыймыйча йөрде. Йөгереп кенә эшкә бара, йөгереп кенә кайта. Урамда кеше фәлән очраса, әллә каян урап үтә. Суга да караңгыда гына йөри. Дусты Саниядән башка беркем белән дә аралашмый. Барысы да аны чәйни, аңа бармак белән төртеп күрсәтә кебек тоела иде. Күңеленнән Нәгыймҗан белән дә араны мәңге ялганмаслык итеп үзеп куйды. Гаиләсе бар, ширләшкә булса да хатыны бар, яшәсеннәр. Мәхмүте генә исән сауланып кайтсын, ничек тә бәхилләтер, шәше белән җир себерер, аяк астына туфрак булып җәелер. Ләкин бәхилләтер. Аллаһы бирса. Улы Илдар бар бит аның. Аның хакына бәхилләр. Бәлә адәмнең башыннан йөри. Абыну сөртенүләр була инде ул. Сыйрәне, дүрт аяклы, барбыр сөрлегә. Хәзерге акыл кайлары булсамы, 40 чакрымнан урап узар иде ул җилбәзәкне. Чисты иренеп кайткан сугыштан, марҗалар күп дип ит анда. Мең төрле уй, катты баш, нишләргә дә аптыраш. Яртым яна, яртым туңа, яртым үлде яртылаш дип җырлыйсы гына калды инде. Терсәген бик тешләр иде дә бит, авызы җитми шул. Теге гыйфрит ерак юлга чыгып киткән ди бит. Сарапулга, заводка утын ташырга. Узган кыш аны да җибәргәннәр иде. Агачны урманда үзләре аударалар, үзләре турыйлар. Аннан соң тиеп алып чыгалар. Буран, салкын дип тормыйлар, куалар гына. Күрше Меңнәр авылыннан Мөслимә исемле 17 яшьлек кыз әҗәлен шунда тапты мәрхүмә. Чанасы салулап киткәндә,
өйге астында калган. Бейет чыгардылар. Бик кызганыч бейет. Житенкәйләр чәчтем булсын дип, буразнакайлары тулсын дип, әллә туганкайларым каргадымы, Мөслимә гомерсез булсын дип. Завод дигәннәре аждаһа кебек бит аның җүләр. Күккә ашкан морҗасы көне-төне пошкырып утыра. Аңа ничек ягарга җиткермәк кирәк. Таш күмерен дә, турыфын да, утынын да уптым илаһи сусагына. Ул аксак-туксак Нәгыймҗанны ни пешәгемә дип җибәрделәр инде анда. Аяк кулларын ишетеп кайтыр әле, шул булыр, башлык имеш. Йөри бугай, җыен кыз-кыркын арасында ата күркәк кебек кукрайып. Сания ахирәтенең эчендә ни кайнаганын аңлый иде булса кирәк. Бер көнне кичке эшләрне төгәлләгәч, култыклап алды да: "Төкер, юкка хафаланма, җитәр гелән пушаманда йөрергә. Әллә бүтәннәрне фәрештә дип беләсеңме?" диде. Телгә кердем бит, Сания каем. Кирсәсең, рәхәтен дә күрдең. Нигә? Әллә күрмәдеңме? Гөлнәзирә уңайсызланып башын түбән иде. Я, шаярттым гына. Мал-туарларыңны карагач, безгә килеп чык әле. Сөйләшеп, җырлашып утырырбыз. Хатыннар җыясыңмыни? Шулайрак исәпләшкән идек. Гөлнәзирә соңлабрак җыенды. Ул килгәндә табын башланган иде инде. Аны шау-гөр килеп каршы алдылар. Өстәлдә ризык шактый күренә. Һәрберсе хәзинәсендә барын кыстырып килгән. Умачлы аш, бәрәңге, катык, сөт өсте, май, тары боткасы, алар янына Гөлнәзирәнең бер шәркә балы да килеп өстәлде. "Хәлле кешенең шул булыр инде", диде Шадрамаһи көнләшүен яшермичә. "Белдем, менә нигә ирләр Гөлнәзирәгә балга кунган чебен кебек ябышалар икән. Нәрсә ул бал? Ират шибәрләргә тартыла ул, шибәрләргә. Хатыннарның көләр йөзе кирәк, татлы сүзе кирәк дигән бит, әпкәләреңдә. Гөлнәзирәгә Ходай барсын да тутырып биргән шул, әнәтрәк." Маһиның үз 90-90. Ак матур, шәп матур, кара матур, урта матур, шадра матур, бик матур. Их, Маһикаем, башта барсың үзеңдә, колакларың да мишәйт итмәсә, әллә кем булыр иң. Ярыяле колаклар бар, әйе. Сания бу мәгънәсез бәхәсне басу өчендер мөгаен бер шаян җыр башлап җибәрде. Агыйделдән агып килә, каз түгел, утка гына. Яраттым бер сутка гына, анысы да шутка гына. Хатыннар яу чабып көлешкән арада Маһи җавап җырын сузды. Агыйделнең ар ягында аркан ишәләр микән? Йөрмичә сүзләр күтәрәм, йөрсәм нишләрләр микән? Йөр, Маһи, типтер, хәзер дөньясы шул, дип кычкырды Банат исемле хатын. Их, Агыйделнең күпере шуен баганалары, безгә генә калган икән, шундый заманалары. Кызлар, булмаса булган икән, әйдәгез, биеп тә алыйк инде, дип Маһи идән уртасына чыгып басты. Гармунсызмы? Китисәр, гармунсыз бийләр димени, дип аңа Банат каршы төште. Такмакка да бии беләбез без. Алым дисәң мал бетәрме? Биш бүкәндә, ыстанда, биим дисәң ки бетәрме? Маһи кебек ыстага. Банат та хәйләсен тапты. Мич башына кибәргә куелган киез каталарның берсен тартып алды да, гармун уйнаган шикелле такмаклый тарткалый башлады. Тирматам, риттатам, тирматиррараттатам, тирматиттариттатам, тирратиррарайрам. Их, күринде издерә бит, Алмагачның алмасын, карга кызгын алмасын, яшь ягында биеп калыйк, үкенечкә калмасын. Бас, катырак бас, без сыгылганчы идән сыгылсын. Алия, Гөллия тирәккәем, яшә гөлләр арасында, шул сиңа теләккәем. Гөлнәзирә солдаткаларның үз-үзләрен белештермичә бер тузынуларын күзәтеп утырды. Ул аларны фермада, басуда, амбарда, болында эш вакытларында гына күрергә күнеккән иде. Һаман дөнья артыннан куу, һаман мәшәкать. Талчыккан борчулы йөзләр, монда бөтенләй башка. Алыштырып куйганнар диярсең, янып торалар. Бираздан хатыннар уфылдашып, сәкегә кудылар. Маһи шунда гына Гөлнәзирәне абайлап алды. Кызлар, тәтибәпкә безне онытканбыз бит, дип кычкырды ул. Ничек моңаеп утыра балакай, күңелен күтәрергә кирәк. Сания мич аралыгыннан ширекле шешә күтәреп чыкты. Өстәл өстендәге кәсәләргә шуннан булганчык су шикелле ниндидер сыйыклык агызды. Өйгә әчкелтем-төчкелтем ис таралды. Бәрәш, көмешкә иш бу, дип уйлап алды Гөлнәзирә. Өй күтәргәндә, өмә үткәргәндә, җыен чырларында
арларга бәрәңге, чөгендер илтеп, көмешкә кудырып кайту гадәте бар иде улда. Мәхмүд тә бер-ике мәртәбә ясатып кайткан иде. Баксаң, хәзер дә куалар икән. Мәле Гөлнәзирә, тәннәрең язылып китәр, шушыны йотып куй әле дип, Маһи аңа стакан тоттырды. Минем мондый шайтан суын ичү түгел, кулыма да алганым юк, Маһи. Курыкма, башта гына шулай тыела ул. Кыстамада булмыйды. Юк инде Гөлкәем, гөнаһсыз күгәрчен булып кыланма, җәме. Безне санга сукмаваның ирәюе дип, Банат та төрткесенең энәләрен турайтты. Якасыннан агыз, кыланып утырмасын. Хатыннар каз көтүе шикелле берсен-берсе узып каңгылдашырга тотындылар. Аннан гына үлмәстең җәйинде дип, янына Сания килеп басты. Үпкәлиләр бит. Гөлнәзирә күзләрен чытырдатып йомды да стаканны авызына китерде. Йотар-йотмас борын үз тамагына бик сасы ис килеп капланды. Аннан соң ниндидер утлы шар үңәчен яндыра-яндыра ашказанына төшеп китте. Ул да булмады, бар ашаганы бугазына килеп тыгылды һәм атылып ишеккә килеп бәрелде. Аны башка кыстамадылар. Әмма канына барбыр хәмер пары сиңгән иде инде. Ничектер җиңләеп, бушанып киткәндәй тойды үзен. Сүздән сүз, киндердән сүз дигәндәй әңгәмәгә дә кушылды. Әтисе мәрхүм иң беренче тавык йомыркасын пешереп карый торган иде. Шуңа карап елның ничек буласын фаразлар иде. Кичә шуаркайы тәүге күкәен салгач, ул да нәкъ шулай эшләп карады. Аллаһы буйырса, ел әйбәт киләчәк кызлар. Туклыклы булачак диде ул, әлеге мәҗлескә туры килми торган җитди кыяфәт белән. Әйтерсең лә 100 яшәгән ил карчыгы. Иске авыздан яңа сүз. Сугыш башланганнан бирле аның кайчан әйбәт килгәне бар, диде Маһи. Менә мин әйтте диярсез. Каян беләсең, күрәзәлегең бармы әллә? Быелгы иң беренче йомырканы пешереп карадым. Буш урыны янда иде. Бу туклыкка. Буш урыны төбендә калса ни була? Монысы ачлыкка, кызлар. Хей, дип кулын селтәде Маһи. Туклык ни, туклык түгел ни, без һаман ачарбак. Хөкүмәт бөтенесен кырып себереп алып бетерә бит. Безгә сукыр тиенгә дә тормаган хезмәт көне. Икмәге дә, сөте майы да хөкүмәткә Агыйдел аръягындагы бер инәлек сыерга ымсындырып яшәтәләр инде шунда. Менә быел яхшырачак, менә быел әйбәт булачак имеш. Көт, яхшырыр. Син дә шул Ирдәүкә Җәмилә сыңара икәнсең. Шуның сүзен такылдыйсың. Тс, дип Сания бармакларын тырпайтты. Сибер китәсегез киләмәллә. Бүрәнә ярыгының да кулаклары бар ди, сак сөйләшегез. Анысы да монысы, диде Банат. Халисәттәй хурга калган бит әле ишеттегезме? Кулакка чалынган иде дә, төпшенергә генә ара булмады, диде Маһи. Сөйләсең. Беләсез ичинде аның алаказын. Шул әллә кайчан суеп ашырлык нәмәстәсен ел сайын калдырган була, улының төсе янәсе. Бер елны да куандырганы гына юк. Әдәм тәгънәсе былтыр 3 бәпкәсе белән киерлеп йөрде бит. Аның да берсен тилигән алып китте. Халисәттәй нишләгәнсең, Халисәттәй? Бүлдермәң әле. Бүлдергәч уйшуала. Шул алаказ инде. Ул ни ултара, ни пултара вакытта күкәй салган бит, хәерсез. Китаннан. Әле соң иртә ич, ул бәпкәләрне өйдә асрармы икән ди Халисәттәй? Бик асрар иде әле. Теге азгыны күкәен шыр карга кыйган. И Ходаем, туңгандыр инде. Туңмыйча. Шул ачудан суга төшеп киткән Халисәттәй. Аның беләсез инде, эчендәге тышында юл буе алама казы белән сөйләшеп, сүгеп барган, сүгеп кайткан. Өйгә кергәч караса, чиләкләрендә бер тамчы су юк ди. Кызулык белән көянтәсенә ар остасы килгәч, яматырмын дип тоткан тишек чиләкләрен элеп киткән икән. Гомере буе шулай саташып йөрде инде ул мәхлук. Саташу дигәннән теге Буән Әхмәдинең бүлтереген әйтәм әле, дип сүзне инде Сания ялгап китте. Нишләгән? Әллә аның да чаты иртәрәк аерылганмы? Дип көлде Маһи. Аерылган ди шул менә. Шул бүлтерек Сәгыйдәгә кергән ди. Бер йомышы төшкәндер, Сәвид башлыгы бит Сәгыйдә. Төшкән ди шул. Яныңа яткыр әле дип әйтә ди. Булмасла. Бурын астыда кипмәгән ишәле аның. 16-ны тутырып килә иде инде ул, алай диме? Үзеңнең ишегеңне какмасын әле, Банаткай. Дәрт кыймадан сикертә ди. Мыскыл итмәгез җәме, дип урыныннан сикереп торды Банат. Мин
шул малайга калган мәллә. Чиләге тәмам тулган булган икән, чайпалып та китте. Үкси генә бит. Һич туктата алмыйлар. Чәйдә эчереп карадылар, көмешкә дә төрттеләр. Юк, үксү. Бер дә чырасы калмагач, тулып җәеп сәкегә яткырдылар. Шыңшып ятты да, ахыры йоклап китте Банат. Йөрәге кага мискеннең, диде Сания. Ике бала белән тол калды бит. Солдат ул бүген бар, иртәгә юк. Әле кайсыларыбызның кайнар яшьләрен түгәсе бар икән. Моны бер Ходай үзе генә белә. Ул да белеп бетерә микән әле? Бигрәкләр дә булганды бит дөньясы. Гөлнәзирәнең кайдадыр эчтә, еракта яшьләре борынлады. Ләкин алар күзгә килеп җиткәнче кипте. Түзде. Чөнки аның Банат хәленә каласы килми иде. Хатын-кызның күзләре буа эчендә инде аның. Ирек бирсәң, яралырга гына тора. Җыры да, моңы да бергә йөри. Елап кеше азаплаганчы, җырлавың меңелеш артык. Телеграм баганасы олы юлга маяк ул. Сагынасыңмы дип сорыйлар, сагынмаган кая ул. Аның тавышы көчле түгел. Әмма мамык кебек йомшак, моңлы. Көйнең һәр уемын, һәр бурмасын тоемлап, күңел кылларын тибрәтерлек итеп җырлый. Ул җырлаганда сандугачлар сайравы, торналар тыркылдавы ишетелеп киткәндәй була. Моң бик тирәнгә үтеп керә дә, дулкынлана җанны сагышка сала. Хатыннар селкенергә дә кыймыйча тыңладылар. Моңа кадәр сөйләнгән юк-бар сүзләре инде онытылды, күңелдә җыр гына калды. И Раббым, татар моңыннан да саф моң бар микән бу дөньяда? Телеграм баганасын саныйсым калган икән, күз кирфекләрем талганчы, карыйсым калган икән. Гөлнәзирә суга иртә йөри. Йокысыннан торуга чиләк киентәләрен аса да, тимер төрткечен кыстырып, сөн буена төшеп китә. Ерак түгел. Аларның ихатасы сөнгә аяк терәп утыра. Җәй көне бакча ашагына чыгасы. Мәхмүд анда кичкенә капка ясап куйган иде. Кышын тыкрыктан йөри. Авылда шундый гадәт. Бәкене беренче төшкән кеше тишеп чистарта. Гөлнәзирә барбер миннән дә иртә килүче булмас дип, бүген дә әзерләнеп төште. Ләкин ялгышты. Сөн ярында бер шәүлә шәйләнә иде инде. Халисәттәйдер дип уйлады Гөлнәзирә. Алай дисәң, тавыш-тыны юк. Ул һаман үз алдына сөйләнеп, кемнедер өйрәтеп, кемнедер орышып йөри. Ярар, аңа кем булса да барыбер түгелмени? Әнә бәке тишүдән котылды. Таң тишегеннән торып суга йөрүче бер мин генә түгел икән әле дип сөйләнә Гөлнәзирә бәке янына килеп туктады. Анда синең ни эшең бар? Диде шәүлә. Бу тимер чыңы кебек коры тавыш аңа бик яхшы таныш иде. Кайчандыр очрашырга тиеш иде алар. Кайчандыр ишетергә тиеш иде ул әлеге тавышны. Әмма менә шулай иртәнге сәгатьтә су юлында ишетермен дип күңеленә дә кертеп карамаган иде. Чөнки тавыш иясенең суга йөргәне юк. Бәләкәй чана белән кызы ташый. Димәк, ул Гөлнәзирәне сагалап торган. Исән сау гынамы, Фәхерниса апа? Танымый да торам, диде Гөлнәзирә сүз өчен генә киенте чиләкләре белән мәшәкатьләнгән арада. Тукта себерке сабыр, дип Фәхерниса аның каршысына килеп басты. Ишертеп, кеше иренә баш булмакчы буласыңмы, фахиша? Аллаһы Тәгаләнең каһәре төшәр дип тә курыкмыйсың, оятсыз. Аяк кулларың тартышып ятса ярар иде, Ходаем. Үз каргышың үзеңә төшмәгәе, Фәхерниса апа, каргашма. Әле шулаймыни? Син минем никахлы ирем белән йөр дә, каргышы миңа төшсенмени? Фәхерниса ачу белән Гөлнәзирәне тарткалы юлыккалый башлады. Үтерәм, кәнтәй, җир йөзендә яшәтми, мә. Гөлнәзирә башта әйдә ачуыңны бас дигәндәй, каршылык күрсәтмичә генә тик басып торды. Көндәше биткә йөзгә үрелә башлагач кына түзмәде, бар көченә этеп җибәрде. Ләкин Фәхернисадан арына алмады. Ул аңа сөлек кебек ябышкан иде. Карга икесе бергә аудылар. Ниндидер җай белән Фәхерниса хәтта аның өстендә үк калды.
Шуннан файдаланып, тырнакларын Гөлнәзирәнең битенә батырды. Ир-ат беләк белән, хатын-кыз тырнак белән сугыша диюләре хак икән. Гөлнәзирә өстендәге гәүдәне эшереп төшерергә күпме тырышып караса да, ниятенә ирешә алмады. Хатын аңа бума йылан шикелле чорналган иде. Тик болай ятып булмый инде. Бер чарасын табырга кирәк. Кеше фәлән күрсә, уятын итра. Гөлнәзирә дугада киерилеп алды да, кисәк кенә тәнен йомшартты. Ике гәүдә арасында бушлык хасил булды. Шушы мизгелдән файдаланып, ул Фәхернисаның астыннан чыкты. Жәлт кенә торып басты. Ләкин тегедә бирешергә теләми, бер ара аягына өстерәлеп барды. Гөлнәзирәдә су кайгысы калмады. Буш чиләкләрен уйнатып, өенә йөгерде. Ләкин бәхетсезлегенә сыңар итеге Фәхерниса кулында калган икән. Тәки салдырып калган каксыяк. Эшкә баргач, бу хәлне ул дусты Саниягә сөйләде. Сыңар киез катаны ничек тә Фәхернисадан алырга кирәк иде. Югыйсә, тагын гайбәт китәчәк. Кызына әйтеп карыйбызмы әллә? Бик ипле, бик тәртипле бала диләр, диде Сания. Уят бит, ул баланы да катнаштырмый инде. Теге мөртәте дә кайтса кайтмады дип, Сания Нәгыймҗанны сугып ташлады. Бер җаен табар иде әле, ир кеше бит. Ул гына җитмәй иде. Әллә сине тынычлыкта калдырыр дисеңме? Борынын гына күрсәтеп карасын, умырып ташлармын. Умырмыйсың, Гөлнәзирәкәй, буасы йырылган елганы бар, тыеп кара син аны. Нәгыймҗанга кадәр Буан Әхмәди малае Хәким какты аның ишеген. Кем бар икән дип чыкса, артына авып китә язды. Шул бүлтерек басып тора. Нәгүзе, юантык, әрмисләрнеке кебек, кулакчыннары күтәреп бәйләнгән бүреген кырын салган чын егет диярсең. Ялынып чыгыйм әле, диде Хәким ялагай макмай шикелле боргаланып. Аякка суык төште. Өеңә кайтып җылын инем. Синең кебек бәләкәчләргә бәй итәргә вакыт. Әнкәң ачуланыр. Мен бала чагам әллә әнкәй итәгенә ябышып ятарга. Үзеңне дәү дип беләсеңмени? Язга фызуга китәм, шуннан армияга. Җәкерт инде, эшедем бит. Әйттем ич инде, өеңә кайтып җылын дип. Минем синең түшәктә җылынасым килә. Тешләреңне кыярмын малаяктыгы, кара ни сөйли. Масайма, юмартлыгыңны беләбез. Бөтен авыл сөйли. Гөлнәзирә гәрлегеннән Хәкимне күтәрмәдән түбән тәгәрәтте. Һәр шимбә көнне колхозның барлык эш урыннарында сәяси түгәрәк дәресләре үткәрелә. Ул нәкъ кичке сәгать 5-тә башлана, төгәл 1 сәгать дәвам итә. Һәр коллективның үз агитаторы. Стена газетасының да яңа саны шушы көнне эленә. Парторг Җәмилә чиратлаштырып, әле бер түгәрәк эшендә, әле икенчесендә катнаша. Бу юлы ул фермага килде. Гөлнәзирә үзенең исеме телгә кергәнче иң алгы рәтләрдә утырып, сөйләүченең сүзләренә кушыла утырыр иде. Көләр, шаярыр иде. Газетага да аны һаман мактап кына язарлар иде. Рәсемен бер вакытта да ташбака өстенә утыртып төшермәделәр. Урыны гел аэропланда булыр иде. Чөнки ударник иде. Тырышып эшли иде. Бүген исә иң арттагы аулак урынны сайлады. Җәмиләнең күзенә чалынасы килмәде. Тик тегесе дәрескә махсус аның өчен килгән иде. Исәбе Гөлнәзирә мисалында һәм сәяси, һәм әхлакый тәрбия үткәрү иде. Шуңа күрә ферма өенә килеп керүгә күзләре белән Гөлнәзирәне эзләп тапты да, Миркасимова алгарак утыр диде. Уф Алла, тагын шәйни икән инде, дип Гөлнәзирә курка гына алгы рәткә утырды. Бүтән прогрессив кешелек дөньясы тарихына алтын хәрефләр белән язылачак Сталинград хәрби эпопеясыннан соң Гитлерчыларның кояшы батты, дип кыска бармаклары белән һаваны ярды парторг. Каһарманнарыбызны тагын бер мәртәбә аягүрә басып хөрмәтле иптәшләр. 1-2 минут дәвамында идән сайгаклары шыгыр килеп торды. Безнең яңа тормыш колхозы колхозчылары да үз бурычларын намус белән үтәргә тырышалар. Ләкин иптәшләр, кыска бармаклар яне һаваны ярды. Безнең арада сәяси яктан сукыр, әхлакый яктан чиреп таркалган кешеләр дә бар.
Әле менә кичә генә ике хатын иртә таңнан Бәки янында үзара ызгыш куптарганнар. Ир бүлешәләр. Нинди гарьлек. Миркасыймова хәтта бер киез итегенең төшеп калуын да сизми. Иренең законлы хатыны Фәхерниса аны парткомга китереп тапшырды. Менә без ничек ярдәм итәбез фронтка. Уят түгелме, Миркасыймова? Иптәш Сталин бик урынлы кисәтә. Сыйнфый дошман мәкерле. Ул яшерен эш итә ди ул. Бөтен күңелем белән сизеп торам, иптәшләр. Бездә дә бар сыйнфый дошманнар. Һәм аларның тегермәненә су агызучылар. Бар. Бәки янындагы кичәге мәрәкә дә моңа ачык мисал. Сәгатьләре сугар, электрирбез аларны, һәм дә тиешле статьясын да шәбәрбез. Стена газетасына Гөлнәзирәнең карикатурасын киез катага атландырып ясаганнар. Астына буржуазия тегермәненә су куючы дип язганнар. Бу Җәмиләнең акырын-акырын сыйнфый дошманның чираттагы кандидатурасына кармак салуы иде. Булырмы ул дошман, табылырмы, анысы Җәмилә өчен мөһим дә түгел. Иң мөһиме кешеләрне куркытып тору. Гөлнәзирәнең өенә кайтып килешә. Башы түбән иелгән, күзләре моңсу. Җәмилә аны бөтен халык алдында изеп ташлады. Кешелеген калдырмады. Тик нишләптер парторгның янауларын ул битараф кабул итте. Үзенең шундый батырлыгына үзе дә гаҗәпсенде. Уйлана торгач, сәбәбенә дә төшенде сыман. Гел шул бер балык башы икән ләбаса. Һаман бер үк сүзләр. Тегермәнгә су агызучылардан гарык инде халык. Кемнәр тегермәненә генә акмады инде ул сулар. Буржуазия тегермәненә дә, Гитлер тегермәненә дә, кулакларны кына да, төшендәге кебек кошлар булып очып китәсе иде. Еш кына ул төшендә очып йөри. Рәхәт шундый, җиңел, бөркет тауларыннан урап кайта. Агыйдел өстендә акчарлыклар белән узыша. Бер төрлелекне җине сөйми. Әмма ул бер төрлелектә азапланырга мәҗбүр. Күңеле киң аның. Ул Мәхмүдне дә, Нәгыймҗанны да бер үк дәрәҗәдә диярлек ярата, үз итә. Ләкин бу хатыннарга фарыз гамәл түгел. Дин нигәдер хатын-кызны кимсеткән. Иратка ярый, алар 4 хатынга бер юлы никахлаша ала. Тәрәзәдә ут күренгәч, сөенеп куйды Гөлнәзирә. Әнисе килгән, җаны түзмәгән. Нигә шул кадәр мәрхәмәтле була икән ул, ана йөрәге? Эше мәшәкате булай да ташы башкан. Шул арада кызының хәлен белергә дә, күңелен күрергә дә вакыт таба. Гөлнәзирә шушындый татлы уйлар белән ишекне ачты. Күзләре белән әнисен эзләде. Әнисе урынында, Мөрҗия янындагы урындыкта Нәгыймҗан җәелеп утыра иде. Авызы ерак. Насилла кайтып җиттек, каракаш, диде ул елмаю аралаш. Гөлнәзирә кыйылды да төште. Иреннәрендә калыккан дерелдек дулкын очлы шырпы кебек аяк бармакларына төшеп кадалды. Тик ул авыртуны нигәдер йөрәге белән тойды. Шушы кеше аркасында 2 атна эчендә ниләр генә күрмәде дә, ниләр генә ишетмәде. Җитмәсә, хатыны битләрен тырмап канатып китте. Ярый көздән угияна яфрак әзерләп куйган иде. Шуның төнәтмәсе белән генә адәм рәтенә керде. Менә шушы бәла оясы көлеп елмаеп аның өендә хуҗа булып утыра. Каян килгән байсар бикәсе? Сагындырдың да соң, каракаш. Киләле бер әпитимәле үзеңне, дип Нәгыймҗан Гөлнәзирәгә үрелде. Үкчәңне күтәр моннан, диде Гөлнәзирә ниһаять телгә килеп. Хатыныңны әпит. Җитте шаярдык. Гайбәтен җыеп бетерерлек кенә түгел, гарак. Менә моннан. Ул кулы белән муенына ишарә итте. Кыймак битем, юкка рәнҗетәсең. Яшь белән яшьнең күңеле бер, ефәк белән ефәкнең түйене бер дигән бабайлар. Безнең түйен бер инде. Каян килгән фырт егет? Алай димә, каракаш. Яшь мәхәббәт келәт ватканда, карт мәхәббәт пулат ватар ди. Әле дә ярый телең бар. Әллә кайчан карга күзеңне чукаган булыр иде инде. Бик дөрес сайрыйсың, кыймак битем. Алда гел, артта чәчәк. Нәгыймҗанның уен-буен сүзләре Гөлнәзирәгә тәэсир итми калмады.
Хатын-кыз гомумән интим мөнәсәбәтләрдә җитдилекне өнәми. Алар Нәгыймҗан ише тисә таякка, тимәсә ботакка сукалаганнарны күп күрәләр. Гөлнәзирә дә Нәгыймҗан белән башка чуалмам дигән иде. Сүзләр биргән иде. Хәзер әнә елмаюын зур тырышлык белән генә басып тора. Хәер, гөнаһлы мәхәббәтнең җимеше татлы була шул аның. Бу ләззәтне бер мәртәбә татыган хатын-кыз аннан бер вакытта да арына алмый. Шәй җене кагылган әбиләр белән бер ул уйнаш хатын. Ул пишәнең белән күпме йөрәк итемне ашадың, диде Гөлнәзирә. Мишкә ягып кына котылдым. Нәгыймҗан җиңел сулап куйды. Бу инде буранлы гарасат үтте дигән сүз иде. Эй каракаш, кәрешкә генә епшәне әрәм иткәнсең, тентү йөри диделәр бит. Синең өчен дә көйе бүлә яздым. Мин аларны кызык иттем, диде Нәгыймҗан зур бер канәгатьләнү белән. Атлар аны төн чыкканчы ялт иттерде. Сыңар сабага да калмаган ие. Ул ерак юлга нигә чыгып киттең инде, аягың авырткан килеш. Нәгыймҗанның иртәнешкә китүен Халисә капка ярыгыннан күзәтеп калды. Кыш тоткандай куанып урамга чыкты, үткән-сүткән кешеләрне сагалап торып, әлеге мөһим хәбәрне авылга чәчте. Ләкин бу шәйнелгән яңалык иде инде. Шуңа күрә аның сүзләренә егылып төшүче булмады. Халисә арлы-бирле сугылды да кешеләрне сүгә-сүгә ихатасына кирип югалды. Гөлнәзирә дә тынычланган иде инде. Чөнки җан терәге Нәгыймҗаны янында иде. Ул әйтте: Ирдәүкәнең бер сүзенә 1000 сүз кайтар, авызын да ачтырма, теләсә нәрсә лыгырда, диде. Син партийный түгел, чакырса да барма, диде. Таянышың булганда нинди рәхәт икән. Шулай да парторг янына кирип чыгарга туры килде Гөлнәзирәгә. Сыңар киезитеге һаман парткомда иде ишәле. Җәмилә гадәттәгечә борын өстенә төшкән күзлегенең өстеннән генә текәлеп карап алды да, ул азгын айгырны тагын нигә керттең дип һөҗүмгә күчте. Кем ул айгыр, Җәмилә апа? Гөлнәзирәнең шома маңгаенда эреле-ваклы сызыклар йөгерешеп алды. Нәгыймҗаның инде. Кем булсын? Маңгайдагы әлеге сырлар бу юлы ике каш арасына килеп, тирән сыр хасил иттеләр. Юк, Нәгыймҗан абзый нишләп айгыр булсын ди ул? Нәгыймҗан абзый совет солдаты бит ул. Фронттан яраланып кайткан каһарман. Җәмиләнең булай да кыска муены җилкәсенә сеңгеп үк бетте. Зур өстәл артында кипкән күнбагыш сабагына охшаган бөдрә чәчләре генә тырпаеп тора иде. Гөлнәзирәнең тәвәккәллеге аны аптырашта калдырды. Совет солдаты, фронт, каһарман. Бу аның сүзләре иш. Ничек мыскыл иде, Юк, гади колхозчы партия вәкиле белән булай сөйләшергә тиеш түгел, юк. Беләсеңме, Миркасимова, син кем? Диде Җәмилә күзләрен чикрәйтеп. Щуп, менә син кем? Тәрбия эше җитми, Җәмилә апа, диде Гөлнәзирә аның кимсетүенә игътибар итмичә генә. Иптәш Сталин кушканча бармый бездә тормыш. Сүзләрен тезде дә Гөлнәзирә шкаф башыннан киез катасын алып ишектән чыгып китте. Җәмилә күлен таба алмаган бака кебек аптырап калды. Гөлнәзирә күзгә күренеп үзгәрде. Акрынлап үз табигатына кайтты. Ул гомумән хис кешесе. Күңеленә берәр кытык кирдеме, аңа башы аягы белән кирип бата. Уе шуннан соң гына килә. Бу яктан авылның кара сөреме, кадими гырыф-гадәтләрдән арына алмаучы кайбер хатын-кызлардан нык аерылып тора иде ул. Шулай да борынгыдан килгән гадәтләрнең, кагыйдә-кануннарның йогынтысы зур иде әле. Чөнки ата-бабалардан калган әхлакый мирасның сагында өлкән буын һәм әле күңелләрдән бөтенләй китеп бетмәгән дин тора. Гөлнәзирәнең әнисе Хәдичә карчык та шундыйларның берсе иде. Кызның биргән вәгъдәсен бозып, янәдән гынах юлыннан китүе аны бик зур борчуга салды. Ул үзен иң бәхетсез, иң булдыксыз ана итеп хис итә иде. Бөтенләй сыркауга сабышты, кеше күзенә күренмәс булды. Гөлнәзирә янына да ул караңгы төшкәч кенә килде. И шул вакыттагы хафаланулары. Ходаем, үлемнән хурлык яман дигәндәй,
теге Нәгыймҗан дигән мөртәт кенә очрамаса ярар иде, дип хәвефләнде. Нәселләре белән шаталак булдылар. Хайванда арыклык, әдәмдә ярлылык гаип дигәнең хактыр мөгаен. Ил өстендә дәрәҗә абруйлар юк иде. Сүзләре үтмәде. Ник дисәң, ялкау иделәр, эш сөймәделәр. Ялчылыкка үз көннәрен үзләре күрә алмаган булдыксызлар гына яллана иде илгәре. Сәвит чыккач кына бугаз киереп йөри башладылар. Түрәгә әйләнделәр. Үзләрендә булмаган акылны кешегә өйрәтергә тотындылар. Шуңа дөньясы да бармый. Шәй, шикәр, кәрәшинне кибет хуҗалары бурычка да биреп җибәрәләр иде әнәтрәк. Хәзер күзеңә кырып салырга да юк. Николай заманында да булды ул сугыш. Ләфкәләрдә кызыл билле прәндигенә кадәр өзелмәде барыбер. Солдатка да сайлап кына алдылар. Ә булар кешеләрне генә түгел, атлар, мал-туарларны да кырып-себереп дигәндәй фрут дигәннәрне озаталар. Ул ялчы баласының сугышта да рәте чыкмагандыр инде. Аягын имгәтеп кайтып җиткән бит, хәерсез. Атланган батыр аттан төшмәс. Безнекеләр кыш теледәй хат язып салырга да вакыты юк. Бу ачбет шул асыл егетләрнең гаиләләрен мәсхәрәләп йөри өметсез. Исән саугына кайтсыннар. Нишләтергә белерләр ул Карунны, Аллаһы бирсә. Әнисенең бөкрерәк юка гәүдәсен шәйләп алуга Гөлназирәнең йөзе җыерылды. Тавыш куптарга килә инде бу дип гасабиланды ул. Туйган инде. Өйрәтүләреннән дә, югыйсә бүгенге көннәре бик күңелле узган иде. Көлештеләр дә көлештеләр. Әүвәл сарыкларны ишертүдән кызык таптылар. Эре малларны көнгә 3 мәртәбә бәкегә алып төшеп ишертәләр. Сарыклар белән мәрәкә. Кыйдан мишкә белән су ташырга туры килә. Кыйысы да җәһәннәмдә, ферманың иң аргы очында. Үзе бик тирән. Иче тышы бозланып каткан ул имән чиләкне бер төшереп менгерүләре мең бәлә. Ишләре суырылып бетә. Ә бүген Гөлназирә сарыкларның үзләрен кыю янына алып барыйк дип кулдашын гаҗәпкә калдырды. Кит Сантый, Хиллия җиңгәң риза булыр дисеңме? Диде ул. Хилли ни әйтер дип йөри-йөри, үзебез дә сарык булып беттек инде. Ничек итсәләр иттеләр, утардан тәштәйләрне барыбер алып чыктылар. Тик кыш буе ябылуда яткан сарыклар ирекле дөньяның ни нәрсә икәнен онытканнар иде булса кирәк, бу нинди тамаша дигәндәй колакларын шәмдәй торгызып, тик әрле-бирле аранышып торалар. Шемшинергә үлән кирәк шул аларга. Мөгаен ирек алар өчен үлән шемшинүне аңлатадыр. Кар өстендә нинди үлән булсын ди. Нәмәшләп сарыклар утырда түгел, бу ниндәй баш-баштаклык дип, алар янына җилләнеп, ферма мөдире Хиллия килеп җитте. Менә саф һава иснәтергә алып чыккан идек тә, ышатмадылар әле дип, Гөлназирә Сәниягә күз кысты. Мөдир икеләнебрәк калды. Утарда да шушы һава ич. Юк, Хиллия апа, утар һавасы белән мондагы һаваны бутап булмый инде анысы. Май ягылган ипи тәмлерәкме, әллә май ягылмаганымы? Хиллия үзен шаяртканнарын аңлап алды ахыры. Телеңә салынмаң, эшеңдә булың дип китеп барды. Ярый әле кые янына барып җитә алмадык. Хиллиянең йөрәге ярыла иде, диде Сания. Бу имансыз сарыкларны әйтүем дип, үзенә тузынды Гөлназирә. Чистый әзергә бәзер, ашарга сал, суны ташып ишерт, каян килгән абыстайлар. Сукранма, бер күңел ачып алдык ичмасам. Әйдә, тот сәнәгеңне. Хилли тагын төкерек шәшәр. Сания басуга тирис түгергә китте. Гөлназирә пишән хәстәренә кереште. Мәшәкатьле бик. Иңгелек искерттән чанага төйгесең, аннары үлчәүгә кертәсең. Үлчәткәннән соң тагын төяргә кирәк. Шулай да иптәшеннән алданрак җитеште Гөлназирә. Сания, сине баядан бирле кеше көтеп тора. Кая алактың дип каршы алды уланы. Сания ышанырга да, ышанмаска да белмәде. Авылда аны эшләгән җиренә килеп көтеп торырлык якын кешесе юк. Әбисе тәрбиясендә үсте. Ул инде вафат. Башка туганнары юк. Ире сугышта. Әле кичәгенә хаты килде. Тик нигәдер йөрәге кымырҗап куйды солдатканың. Өмет белән яши торган замана бит, кем белсен, бәлкем. Телеграм баганасы түгелсеңдер бит. Нәрсә катып калдың? Кешене көттермә, дип ашыктырды аны Гөлназирә. Кем соң ул? Нинди кеше?
Нинди, шибәр егетләр нинди буласың? Егет? Җәтрәк, кергәч күрерсең. Алар ишектән бергә керделәр. Кичкә эңгер-меңгер бүлмәгә коңгырт пәрдәсен корып маташа. Бузлы тәрәзәләрдән кергән яктылыкның хәлсез нурлары шул пәрдә эчендә сүнеп юкка чыга. Алайда түрдә мөрҗә янында ниндидер кешенең гәүдәсе шәйләнә. Иратка охшаган. Әйе, башында кулакчыны төшерелгән бүрек. Кем булыр бу? Имаметдин ягыннан кайткан Әрмис мазар микән әллә? Хатында анымын язмаган язуын. Дөньялар үзгәреп тора бит. Хаты да озак кына килгән. Тик нигә дәшмисең ул? Әпә түгелдер бит. Гөлнәзирә аны шишкенләп, кабыргасына төрткәләп алды. Янәсе бар, күреш. Шул чак бүлмәдә сарык тавышы ишетелеп китте. Бә! Гөлнәзирәнең чыдамлыгы бетте. Бут чабып көлергә кереште. Сания ниһаять алданганын төшенде. Егет дигәнең сарык икән ләбаса. Гөлнәзирә аның аякларын бәйләп, муенына кадәр арыш капчыгы кидерткән дә, башына иске бүрек элгән. Караңгыда таш кеше кыяфәтенә кереп утыра, юеш борын. Бел кыз, күрсәтәм әле мин сиңа моның өчен дип, Сания Гөлнәзирәне җилтерәтеп алды. Әллә нәрсәләр уйлап бетердем, исәр. Мин аны теге бүлтрек хаким рәвешенә кертмәкче идем әле. Бүлтрек дип мыскыл итмә. Банатта кунып чыккан инде ул. Булыр, миңа да төртелде ул иртәмәк-май. Менә шулай шактый күңелле, маҗаралы үткән иде Гөлнәзирәнең көне. Әнисен күргәч, буларның барысы да онытылды. Башта ачуы кабарды, аннан күңелен кызгану хисе биләп алды. Теге әдәмең юкмы? Диеп сөйләнә килеп керде әнисе. Утны әле генә алдым, диде Гөлнәзирә аклангандай. Әйтерсең лә ут алу алмауның Нәгыймҗанга катнашы бар иде. Яманлык яктыны яратмый ул. Ташла ләнкәй, шул чәнечкеле сүзләреңне туйган инде. Сүзе хакның йөзе ак диләр балам. Хәдичә карчык сырмасын салып шигә элде дә, ишек катындагы урындыкка килеп кунаклады. Ул арада Гөлнәзирә самавырын куеп җибәрде. Нәгыймҗан төшке ашын ашап киткән. Мишкә чүлмәк белән бәрәңге куеп киткән иде Гөлнәзирә. Бик тиз ияләшеп киттеләр. Гомер буе бергә яшәгәннәр диярсең. Нәгыймҗан үзен бик гади тота. Алдына нинди ризык куйсаң да мактый яшый. Мәхмүд белән чагыштырганда җир белән күк арасы. Мәхмүднең йөзе һаман чытык булыр иде. Ашау-эчүгә талымлы, иркә. Бала да бала, ул да бала. Ярауы бик авыр иде аңа. Аллаһы Тәгаләнең каһәреннән дә курыкмыйсың икән, кит агай. Әнисенең сүзләре кайдандыр ерактан, томан эченнән генә ишетелә кебек. Никах каһәре хатын-кыз өчен иң зур каза дигән пәйгамбәрбез. Ул Тәмук кисәведәй һәр вакыт аның баш очында асылынып торыр ди. Бүген үзми икән, иртәгә өзә, берсе көнгә. Быел булмаса, алдагы елда. 3-4-10 елдан соң. Ләкин барыбер өзә. Аннан качып котылырмын димә. Кыямәт көнендә андыйларның йөзләре дигет белән саланган булыр ди. Шуңа ут кабар ди. Гынах ияләре кая керергә тишек тапмый әле монда, әле тегендә килеп сугылырлар ди. Никах каһәре төшкән хатынны Тәмукның иң кызу җиренә ташларлар ди. Иң зур газапны алар кичерер ди. Я Рабби, Ходаем, үзең сакла. Кемнәр уйлаган бит, йөрәк бәгыреннән өзелеп төшкән үз балаң шундый сынауларга дучар булыр диеп. Самавыр инде шаулый башлады. Ишенә җәм кирип китте. Тирә-як илаһи моң белән тулды. Мондый самими аһәң авыл өендә генә була. Тәннәр эреп китә, күңелгә тынычлык иңә. Урман сандугачы белән сәдә булса, авыл өе самавыры белән сәдә. Әнә, сәке түрендә өелгән ястык мендәрләр өстендә йокымсырап яткан Мияубикә дә рәхәтлектән киерелеп, сузылып куйды. Ләкин Хәдичә карчыкның гына моңарга гаме юк. Үзенекен һаман сукалый. Шәһвәт, хайвани теләккә бирелүнең нәтиҗәсе бер генә үкенү түгел, бәлки бик күп үкенүләрдән гыйбарәт булыр дигән китап. Ничекләр кайтарып бетерерсең икән, Ходаем? Ул азгынның да башына тай типкәндер. Шулай булмаса, хатынын
бала чагасын ташлап, кеше типкесендә рисвай булып йөрмәс иде. Адәм мәсхәрәсе бит. Гөлнәзирә нидер әйтергә дип авызын гына ачкан иде, өлгерә алмыйча калды. Тышкы яктан алдагы тәрәзәгә кемдер күсәк белән тондырды. Түшәк өстендәге мәче ук кебек атылып идәнгә сикерде. Яшен тизлеге бар икән үзендә. Ишенә салкын җил ургылды. Тәрәзә пәрдәләре чаршаулар чуалышып бетте. Хәтта куыклы лампаның да теле дерелдәп алды. Гөлнәзирә бер авык үзен гарасатка юлыккан кеше кебек хис итте. Мәче саягына килеп сарылгач кына, аңына килеп, тиз генә тәрәзә тишегенә мендәр китереп каплады. Күп тә үтми, ян тәрәзәгә дә китереп бәрделәр. Бузга боз чәкешкәндәге кебек шилтер-шилтер пиялалар кыйылды. Тәрәзәдән ыжгырып кергән котсыз җил гүя Хәдичә карчыкның йөрәген умырып алып, дөм караңгы, төпсез вә салкын упкынга очыртты. Ул хәтта авырту да сизмәде. Гәүдәсе урындыктан шуып төшкәндә җаны чыккан иде инде. Йөрәге бу хурлыкны күтәрә алмады. Нәгыймҗан эштән кайтып килгәндә, сөн тыкрыгыннан аның каршысына сулышы каткан Фәхерниса атылып чыкты. Чак маңгайга маңгай чәкешмәделәр. Сирәлчегеңнең тәрәзәләрен кырып кайтуым, диде хатын мыш-мыш килеп. Бар, йөгер юат. Зәһәрең бүселеп чыкты тәки, диде Нәгыймҗан тыныч кына. Аның бер вакытта да бер кемгә дә ырылып бәрелеп сугылганы юк. Хатынына гомумән дә кул күтәрми. Элек тә, хәзер дә. Ширләш булган өчен түгел, табигаты шулай, тәрбиясе. Әбисе Шәмсебәдәр карчык аны кеше яшьтән кешегә суксаң кулың кырыр, сүгенсәң телең кутырлап асылынып йөрер дип, әллә нинди шумлы мисаллар китерә-китерә куркытып үстерде. Сүгенә дә белми, сугыша да белми. Укыса мулла була алыр иде шәт. Азгын муллалар да тулып яткан ләбаса. Асрау кызларны, ятимә туташларны аз елатмаган ул чалма башлар. Ләкин совет власте элек дин әһелләренә, бай бишәләргә генә тәтегән бу өстенлектән Нәгыймҗан шикелле ат караучыларга да өлеш чыгарды. Әхлаксызлык корты бөтен җәмгыятьне агулады. Тәтиләр катына йөрү гадәти хәлгә санала башлады. Нәгыймҗан да әлеге гамәлендә хилафлык күрмәде. Кәҗә кеше бакчасына керә инде ул. Урлашмаса кәҗә булмас иде. Хатын айыру аның башына да кирип карамады. Кызы Нәгыймәне үлеп ярата. Кая барса да аңа нәрсәдер юнәтергә тырыша. Тик кызы аның тәрбиясеннән риза түгел. Әле бүген дә янына килгән иде. Бергәләп атларга дигән пешәнне үлчәп, иемнәргә салдылар. Алдан әзерләп куйсаң уңайлырак. Әрәм-шәрәмгә дә китми. Чөнки һәр кем пешәнне бер-ике учмагына булса да артыграк электреп калырга омтыла. Алар билгеле бахбайлар өчен үзгәләнә. Тик пешәне генә чамалы. Грамына кадәр исәпләргә туры килә. Эшләре төгәлләнүгә Нәгыймә сәнәген бер читкә кадап куйды да зурлар кебек сүз башлады. Әткәй, син немецларга каршы көрәшкән батыр сугышчы, яраламасалар, әле дә фронтта булыр идең, әйеме бит? Әйе, кызым, әйе. Нәгыймҗан сагайды. Күргәнең 8, күрмәгәнең 9, бу кызыйның төпсез чиләккә дә утыртуы бар. Менә син, әткәй, әйт әле. Фашистларны җиңү өчен иң беренче нәрсә кирәк? Нәгыймҗанның кулы колагы артына үрелде. Кара син бу шәнтине ничек маташтыра? Ну баш үзендә. Үскәч мөгаен укытучы булыр бу. Эй кызым, дип кочаклап алды ул Нәгыймәсен. Кемнәр белсен инде аны? Белгән булсак инде күптән җиңгән булыр идек. Кызның күзләре түгәрәкләнде. Аның күз карашында ничек инде әткәй син шушы пүчтәк кенә нәрсәне дә белмисең дигән гаҗәпләнү катыш шелтә ята иде. Нәгыймҗан да кызының хәләтен аңлап алды. Корал кирәктер кызым, дип үзенең алай ук төшеп калганнардан түгеллеген исбатларга ашыкты. Чөнки фронтта мылтык булып мылтыкка да кытлык икәнен белә иде ич ул. Нәгыймә иреннәрен кыйшайтып, әтисенә карап торды да тизеп китте. Корал бар ул әткәй. Радиодан сөйләп торалар ич. Җиңү өчен иң беренче тәртип зарур. Юкка гына каһарман маршалыбыз Ворошилов тәртип һава кебек кирәк димәгән.
Бу канатлы сүз безнең отрядның девизы. Нәгыймҗанның күзләре кызыныкы кебек түгәрәкләнеп кенә калмады, шар булып маңгаена менде. Ә Нәгыймә исә дәвам итте. Без, яшь ленинчылар, шундый тәртип булсын өчен көрәшәбез дә. Син аны бозасың, әткәй. Минем алдынгы пионер дигән исемемә күләгә төшерәсең. Җәмилә апа да шулай ди. Менә кемнең җырын җырлыйсың икән, дип кашларын җыерды Нәгыймҗан. Ләкин аңа карап кызына булган хөрмәте бертөк тә кимемәде. Әткәй, синең үз өең бар бит, анда-монда сугылып йөрмә, диде Нәгыймә. Туры өйгә кайт. Ярар, кызым, ярар, кайтырмын. Һәм менә кайтып килешә. Зәһәреңне бастың алайса, Әлеге сүзләрне Нәгыймҗан ниндидер дустана тавыш белән әйтте. Усал хатыннан аждаһа курыккан дип дөрес әйткән борынгылар. Синең белән усал булсаң да таманга гына туры килә әле. Ир көндәшенең тәрәзәләрен кырган өчен Фәхернисаны гаепләмәде. Чөнки авылда уйнарчы хатынның ишек төбе җанҗалсыз булмый. Тәрәзә ватулар, толым тарткалаулар әлеге гамәлнең күптәннән килә торган йоласы. Нәгыймҗан таң белән ерак юлга чыгып китте. Юл беткәнче Сарапул заводына күбрәк утын ташып куярга кирәк икән. Райондагы эшкә яраклы бөтен атны шунда кудылар. Бүлтерек хаким дә әлеге төркемдә иде. Хәдичә карчыкның вафаты турындагы хәбәрне Нәгыймҗанга ул әйтте. Фәхерниса тәрәзә кырганда Хәдичә әби шунда булган, диде малай. Нәрсә, Фәхернисага ягарга маташалармы әллә? Хаким, мин каян белим дигәндә җилкәсен җыерды. Алайда Нәгыймҗанның күңеленә хуш килердәй сүз әйтте. Кортка кешеләр үлә инде ул, Нәгыймҗан абзый. Аптырама, үлмәсәләр, бөтен авылны корткалар басар иде. Хак әйттеңнем, әүлия икәнсең. Дөресе дә шулай бит. Авылны корткалар басса нишләр идең, Безгә яшьләр кирәк, шулай бит. Гөлнәзирәләр, банатлар. Гөлнәзирә шәп, дип сузды хаким. Түшләре тау чаклы. Алмашка банат та ярянысы. Нәгыйм кәефе килеп, эшен тота-тота ыржайды. Аннан ары, син буларны каян беләсең соң? Әллә кылларын тартып караштыргаладыңмы? Дип сорады. Хаким бер башка калыкты. Фронтовикның аны үзенә тиң итеп сөйләшүе үстереп җибәрде аны. Хайран гына чибәр иде ул. Куе кыңгыр чәчләрен маңгаена төшереп тараган, иреннәре үпкәләгән баланыкы шикелле бүлтәебрәк торса да, йөз чалымнарында үз сүзлелек, үҗәтлек сыйфатлары шәйләнә. Ә күзләре майлы, мут күзләр. Гөлнәзирә якын җибәрмәде, диде ул уфтангандай. Баскыч башыннан ишереп төшерде. Банат аннан да усалрак ич. Сүздә генә ул. Ничек сүздә генә? Ничек дип, барып кырдым шулай, табын җыеп маташа бу, тотынды әрләргә, тотынды кычкырырга, син фәлән дә син төгән, дөньяның бар әшәкелекне, лаканы ни белән минем өскә удара. Ә син, миңа көлке генә, көлгән сайын кутыра бара, үзе чыгып та кит дими, кумый да. Аннан соң балаларын туздырырга кереште. Нәрсә күзләрегезне тасырайтып утырасыз? Кеше күргәнегез юкмы әллә? Утырыгыз урыннарыгызга, ди. Теге мескеннәр шыпан-шапан гына почмактагы тулып астына кирип чумдылар. Бәләкәйләр бит әле. Ярар мәйтәм, булмады инде дип, ишек тоткасына ябышкан идем, туктатты бу мине. Бар, чаршавыртына урын җәйдем, кирип ят, диде. Кемгә ошап шулай яшьли дәрт кирде сиңа, хаким? Нәсел нәсәбегездә дә андыйлар сизелми иде кебек. Кем белгән инде аны, Нәгыймҗан абзый? Ул үзеннән үзе бит, гел кабарып кына тора. Йөрергә җайсыз. Кеше арасында бигрәк тә кыен. Инде җаен таптым, тышауда тотам. Тышауда? Бутка элмәкле җеп бәйләп куйдым. Әле дә элмәктәме? Элмәктә. Нәгыймҗан шанырга да, шанмаска да белмичә, башын чайкап торды. Мондый әкәмәт турында беренче ишетүе. Хәлбуки, ул үзен моңа кадәр иң гайрәтле ир-атка санап йөри иде. Ләкин аларның дуслыгы озакка бармады. Апрель кары шикелле бик тиз эреп бетте.
Нәгимҗанның хатын-кызлар гыйшкына тиң дәрәҗәсендәге тагын бер мавыгуы, тагын бер яраткан нәрсәсе бар иде. Ул да булса ат. Туганыннан бирле ат тирәсендә әвәләнде Нәгимҗан. Атка ябышып туган малай дип көләләр иде аннан. Гәүдәгә җиңел булганга чабыш атларына да атландыралар иде. Сөлек кушаматлы алаша белән 3 ел рәттән тирә-яктагы бөтен җыеннарда катнашып беренче урынны тоттылар. Иң яраткан шөгыле тай өйрәтү иде. Мырза биясенең чираттагы елгырын йөгәнләве әле дә хәтерендә. Авылда һәр атның кушаматы элекке хуҗасының исеме белән аталып йөртелә. Ни хикмәт, һәр бакбайның холык-фигыле иясенең холык-фигыленә туры килә. Күндәмлек, җитезлек ягыннан мәсәлән, Корбангали исемле кулакның атлары дан тота. Атлы эшкә чыккан һәр үсмер бригадирдан шул нәсел атларын ялынып ялварып сорый. Мырза агай колхозга бердән-бер биясен җитәкләп килгән. Бия юмарт булган, һәр елны кулын китергән. Ишәйгәннәр булар, тик дуамаллыкта бу атларны уздыручыны башка таба алмассың. Алып китергә дисәң, аларны куш, чыпчыктан да өркәләр. Мырза агайның үзендә бик тискәре, кире кеше булган дип сөйлиләр. Чит авылга кыз яшәргә баргач, атка авыр дип, кәләшен чана артыннан җәяүләткән ди ул имеш. Шул мырза тайын тотып бирделәр Нәгимҗанга. Менә батланган гына иде, тотынды артын сикертергә. И сикеренә. Нәгимҗанның ишенә каты төшеп бетте. Үпкәсе авызына килә язды. Авызлыклы бит әле югыйсә. Тезгенне тарткалаганын да белми, тузыну. Әгәр кул селтәсәң, яңадан өйрәтүе бик авыр булачак. Аны хәзер ничек тә артырга кирәк. Аннан соң чыбыркылап куарга, хәле беткәнче, авызыннан күбек чыкканчы. Менә елгыр борынын җиргә төртеп туктап калды. Шунда ук җайдакның камчысы аның сыртын кыздырып узды. Тай ышгырып урыныннан купты. Элдертәгенә. Нәгимҗанның колагында җилләр уйный. Һай каһәр, басу капкасы ябык икән ич. Ат туп-туры шул тарафка аргыла. Аны инде туктатып булмаячак. Нишләргә? Сикереп төшәргә дә соң. Капкага орынса, үзе дә бетәчәк. Нәгимҗанны да имкәтәчәк. Хәзер барысы да тай кулында. Һәм ул ат дигән затның зирәклеген, тапкырлыгын тагын бер мәртәбә раслады. Күрәләтә капкага килеп бәрелмәде. Кырыйдагы үрдән кыш кебек атылып, басу ягына очты. Нәгимҗан өчен ат исе хуш буйлардан да татлырак. Ул ат турайган сайын җылы пар бөркелеп торган ыңгырчак, камыт киезен битенә терәп, бер ара ләззәтләнеп иснәп тора. Атның ялын тарый-тарый муенына сарыла. Тыгыз күкрәкләрен сыйпый. Хәким белән дә ат аркасында ачуланыштылар. Әрлән исемле Мария авылына килеп кергәндә, кояш урман артына кереп пыскан иде инде. Бу бик зур авыл. Сарапулга ярты юл. Камбарка станциясына баручылар да шушында туктала. Күпләр монда атлы юлаучыларга хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнә. Пишән дисәң пишәне, сылы дисәң сылысы бар. Көмешкә су урнына ага. Атларны тугарып, алларына пишән салдылар да, бераз капкалап алганнан соң барысы бергә зур сәндәрәгә аудылар. Фаҗига иртән ачыкланды. Хәкимнең кара алашасын камыт суккан иде. Күрәсең, аркалыгы төшенке булган. Тузынды да соң Нәгимҗан. Кер кебек сыкты малайны. Силәгәеңне җыя алмаган килеш дилбегә тоткан буласың дип, хәтта яңак сөягенә дәмлеп төште. Ләкин эшләнәсе эшләнгән, аны инде кире кайтару мөмкин түгел. Ул Хәкимнең чанасын үзенекенә такты да, кара алашаның тезгенен малайга тоттырды. 30 чакрым араны Хәким ат җитәкләп барды. Иптәшләре аргандыр, бераз чанага утырып хәл алсын дип яклап та караганнар иде. Нәгимҗан ризалашмады. Ат кадерен белмәгән кеше, пүчтәк кеше дип авызларын каплады. Гөлнәзирә әнисенең үлемен бик авыр кичерде. Минем аркада, минем тотнаксызлыгым аркасында йөрәге шартлады дип ыфтанды. Кешеләр янына бармас булды, ябыкты, сулыкты. Ана кайгысын бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый икән. Әниң барда син һаман сабый бала икәнсең. Сине аннан да ныграк аңлаучы, аннан да ичкерсезрәк яратучы, аннан да күбрәк бәхет теләүче башка зат юк. Ул яшәгәндә синең авыр чакта барып сыеныр, ишеңне бушатыр иң якын кешең бар.
Ана шәфкать диңгезе. Ачуланса да, тиргәсә дә, ул сиңа фәкать яхшылык кына тели. Кызганыч, ананың илаһилыгын, садалыгын ул арадан киткәч кенә бөтен тулылыгы, бөтен ачысы, бөтен үкенечләре белән аңлыйсың икән. Тукайыбыз хак әйткән. Бармыни бездә гомумән чын кеше кадерен белү. Без аны кайдан белик? Мискин үлеп аңлатмагач. Шулай. Анаң өчен үч төбендә тәбәк курсаң да бурычыңны кайтара алмассың. Барыннан да элек менә шул чарасызлык чыгырдан чыгара. Берәү дә бу фани дөньяга мәңгелеккә килмәгән. Әҗәлгә мәҗәл юк ди халык. Ләкин адәм баласы һәр гамәлен зурмы ул кичкенәме ата-анасының фатихасы белән башлап җибәрә. Аллаһы йортына күчкәндә дә бала аларның бәхиллеген алып калырга тиеш. Гөлнәзирә әнисенең бәхиллеген ала алмады. Шуңа üzгәленә күңеле. Әле ул тагын күпме вакыт шушы авыр халәттә илереп торган булыр иде, анысы билгесез, әмма икенче бер күңелсез чынбарлык рәхимсез рәвештә аны үз кычагына тартып кертте. Көннәрдән бер көнне ул авырга узганын тойды. Әйе, адәмнең бер гамәле дә эзсез югалмый. Яхшысы өчен дә, яманы өчен дә лаеклы бәһасын ала ул. Кешенең тормышы тоташ борчулардан гына тормаган кебек, шатлык куанычлары да гомерлек була алмый. Җинси ләззәт, тән якынлыгы адәм баласына рәхәтлек өчен генә фарыз кылынмаган шул. Аның асылында тормыш ихтияҗы ята. Хатын-кыз мөслимәләребез кулында инсаниятнең, яшәешнең киләчәге, язмышы. Тик кеше күп җиракта Аллаһы кылган мәсләктән читләшә, гөнаһ кыла, көндәлек вәсвәсәгә бирелә. Гөлнәзирә дә көмәненә шатланмады. Мендәренә авып, үксеп елады. Нигә дип Ходай бөтен авырлыкны аның өстенә генә иясың? Уенда, гамәлендә начарлык булса иде ичмасам. Кеше белән булышмый, гайбәткә керми, кулыннан килгәнчә һәр кемгә ярдәм итәргә тырыша. Ул никахлы хатын. Аның никахы да, язмышы да Мәхмүд кулында. Кайтыр, хәл итәр. Уйнаштан бала табу исә мөселман өммәтендәге хатын-кызга үлем белән бер. Моннан да зур гынахның булуы мөмкин түгел. Аннан былай уйнаштан тапкан баланың язмышы алдан ук кимсетү, мәсхәрәләүләргә дучар ителә. Шуңа күрә Гөлнәзирә Нагыймҗанның ерак юлда булуына сөенде генә. Белмәсен, сизмәсен. Ир кешенең дуамалланып куюы да бар. Аллам сакласын. Тап дисә нишләрсең? Ул аны төшерергә хәл кылды. Солдаткалар үз язмышларының бу караңгы ягына да күнегеп баралар иде инде. Ләкин закон тарафыннан тыелган әлеге яман гамәлне исән-имин башкарып чыгу ай-һай авыр. Аның әле иңелек кешесен табырга кирәк. Якын тирәдә бу эш белән Кенә елгадагы бер ар хатыны гына шөгыльләнә. Арлар әйбәт халык, берсен-берсе чакмый. Татар авылында булса, ул түтәйнең башы төрмәдән чыкмас иде. Табигый ихтияҗга бирелеп, авыр хәлгә тарган хатыннар култык асларына бер кас кыстырып, кичтән баралар да иртәнге эшкә әйләнеп кайталар. Аннан соң бик озак имгә килә алмый азапланалар мискеннәр. Бәгъзеләре гомерлек сырхау ала. Гөлнәзирә сәламәт иде. Әмма ул да арып талып кайтты. Бала төшерүче юантык гәүдәле, көрәк куллы, усал йөзле бер хатын иде. Шатыр-шатыр кайра, әйтерсең лә базарда ит чаба. Гөлнәзирә ыңгырашып куйган иде дә, "Шинама, эт түгелсең" дип бүксәсен киерде. Авырта бит. Аның орнына ир астында рәхәт булгандыр. Хатын әйтерсең, аның ишәгесен сава. Сава да чилеккә ташлый. Сава да чилеккә ташлый. Җирәнгеч шакшы, сасы. Гөлнәзирә бу хәлләрдән соң башка бер вакытта да ир-ат куенына кермәскә дип сүз бирде. Шушы вәгъдәсе аны ничектер тынычландырып җибәрде. Ул үзен ниһаять озак сырхаудан савыккан кеше кебек хис итте. Башы югары күтәрелде, җиргә ныграк басып йөри башлады. Нәгыймҗанны ул бер-ике мәртәбә читтән генә күреп калды. Һәм йөрәге
элекке шикелле пара-пара килмәде. Күңеле дә ашкынмады. Сөенде шуңа. Аллага шөкер, котылдым бит бу афәттән дип куанды. Тәүбә, тәүбә, әлеге тайгак сукмакка керүдән үзең сакла. Акыл бир, сабырлык бир. Гөнаһларымны ярлыка, теләкләремне кабул кыл. Эй бу дөнья! Нигә аның йомгагы кеше үз теләгәнчә саф, матур, пак юлдан гына тәгәрәми икән? Кодрәте киңлә баса. Тик ул нигәдер бар гамәлне кешенең үз иркенә куйган. Хаталана бәндә, алдаша, эзләнә, нәрсәдер таба, нәрсәдер югалта. Гөлнәзирәнең дә тынычлануы иртәрәк булган икән. Бер көнне Сания: "Кызый, ишеттеңме? Җанкаең Кәли Фәрүзәсенә йөри башлаган дип итәле." Гөлнәзирәнең чиләге кулыннан ычкынды. Көрпәсе җиргә сибелде. Аяк астындагы салам аксыл төскә керде. Тик үзе сыр бирмәскә тырышты. "Йөрмәгәе бик кирәге бар иде", дип көрпәле саламны чиләгенә тутыра башлады. Ә үзенең эче тышы ут. Менә-менә ялкынланып китер сыман. Ничек инде? Әле соң күрешеп сөйләшмәделәр дә ич. "Яратам, синнән башка миңа яшәү юк", дип басма телләнгән булды. Кара кашым, кыймак битем имеш. Барысы да ялган икән. Гөлнәзирәнең җаны кыелып төште. Антлары онтылды, күңеленә көнчелек корты кирип кадалды. Ни генә эшләмәсен, кайда гына бармасын, баш миен шушы корт бураулый. 7 төн уртасында йөрәге сулкылдап уянып китә дә, әллә нинди чынга ашмас хыялларга чума. Менә ул тегеләрнең өстенә барып керә. Нәгыймҗан аның аяк астына килеп егыла, гафу үтенә. "Бызды бу хатын ди, зинһар аралап ал", ди. Гөлнәзирә пичмакта көзге курасыман калтыранып торган Фәйрүзәне яктыга өстерәп чыгара да: "Тәүбә кыл гына гамәлләреңнән, ату бузыклыгың үзеңә кайта", ди. Бераздан бөтенләй көтелмәгән яңа хыял килә. Имеш, гомуми җыелыш бара. Нәгыймҗан белән Фәйрүзәнең тәртибен тикшерәләр. Акланалар мискеннәр, бер-берсен яманлыйлар. Шунда Гөлнәзирә сикереп тора да, икесенең дә бер айлык хезмәт көннәрен кисергә кирәк дигән тәкъдим кертә. "Дөрес, дөрес", дип кычкыралар. Кояш кебек елмаеп, Гөлнәзирә янына Җәмилә килеп баса. "Менә кемнән үрнәк алырга кирәк, иптәшләр", дип аның аркасыннан сөя. Тора-бара ярсу дулкын булып, өскә үч алу хисе калкып чыкты. Хәтта шуңа кадәр барып җитте ки, Фәхерниса белән сүз берләшеп, Нәгыймҗанның ят җиренә бер зыян китерү турында да чын-чынлап уйлана башлады. Чөнки сөн буенда якалашканда Фәхерниса аңа: "Үземә дә, сиңа да тәтемәслек итеп, тегене мәстәкәен бузам әле", дип янаган иде. Шул исенә төште. Әлеге коточкыч ниятен ничек итеп гамәлгә ашырып буласын Гөлнәзирә әлбәттә белми. Әмма Нәгыймҗанның хәрәм агасы булып калу ихтималы бу минутта аңа бетмәс-төкәнмәс канәгатьләнү бирә иде. Иреннәре: "Шул кирәк ул хыянәтчегә", дип кабатлый, йөзенә усал елмаю йөгерә. Бераздан бу ниятеннән дә кире кайта. Нәгыймҗанның күркәм сифатларын күңелендә яңартып хозурлана. Бер көнне түзмәде. Ишләтеп кенә юк йомышын бар итеп, атлар абзарына таба юнәлде. Тегесе капка янында кайнаша иде. Зур капка багана армавына ябышып бетми. Шуңа күрә бигедә туры килми. Этеп тә, төртеп тә карый, юк, ябылмый гына бит каһар. Тупсасына быз каткандыр, ваткаларга кирәк, диде читтәрәк аны күзәтеп торган Гөлнәзирә. Карашлары очрашты. Гөлнәзирәнең күзләреннән 2 бөртек яшь сыгылып чыкты да, битендә юеш ис калдырып, түшенә тәгәрәде. Йөзендә моң, сагыш, юксыну. Моңсулык килешә икән Гөлнәзирәгә, бик ягымлы, бик сөйкемле иде. Нәгыймҗан Гөлнәзирәдән әнисе Хәдичә карчыкның үлемен үзеннән күрер дип куркып бизде. Аннан китереп, быек кайгылы хатын-кыз сөяркә дә була алмый инде. Аңа шаян, шук, шаталак җарияләр шый. Хатынының сытык йөзеннән дә гарык. Мәхшука ул кайгы хәсрәт турында гәпләшү өчен түгел, бу мәшәкатьле дөньяны аз булса да онытып тору өчен, кәеф сафа кыру өчен кирәк. "Син капка арчыгын киртә белән күтәребрәк тор, мин төрткә алып бозын ватыйм", диде Гөлнәзирә. Ул Нәгыймҗанның сүзсез торуын эшен бүлгәнгә ризасызлыктан дип уйлый иде. Тегесе дисәтник, монысы дисәтник, кайсысын баш дип исәпле инде монда, дип
үзенең гадәти йөзенә басты Нәгыймҗан. Утар бригадирына да кирәк, ат караучыларга да. Мин алар артыннан җыештырып йөрергә тиеш. Шушыны да эшкә санап йөрсәгез, оятыгызга зыян килер. Шуннан җыела ул Гөлнәзирә. Ә үзеңнең ни эш майтарып йөрүең? Кай әле мин әйтәм, карап күреп кайтыйм әле. Тасма тел алдакчыны. Куйсана Гөлнәзирә, алдакчы дип инде бигрәк. Үзең синнән дә татлы хатын юк дип сайрый идең бит. Хәтереңдәме? Нигә минем ул сүземнән танганым бармы әллә? Шуңа Фәйрүзә белән кәкитләнәсеңме? Син чакырмыйсың бит. Чакырып ул мулла гына йөри. Элек бикле ишекләрне ачып керә идең. Алайсаң, иртәгә көт. Ә нигә бүген түгел? Нидәсең бүген? Гөлнәзирәнең булай җиңел генә дуслашырга исәбе юк иде. Бераз ялындырырга, газапларга уйлаган иде. Соңгы секундта гына бу фикереннән дә кире кайтты. Чөнки Нәгыймҗанның бөтенләй кул селтәве бар иде. Ничә әйтсәң дә, Фәйрүзә аннан яшерәк. Шуңа күрә карышмады, үптерде дә, кычтырды да. Килештеләр тәки. Авырткан җирдән кул китми, сөйгәнеңнән күз китми дигәндәй, Гөлнәзирә Нәгыймҗанны күз уңыннан төшермәскә тырышты. Сыйлады, сыйпады, тәрбияләде, өс-башын рәтләде, иреннән калган күлмәк штаннарга кадәр бирде. 2 көннең берендә тавык суйды, таба ризыклары пешерде, Фәйрүзәдән биздерү өчен барысын да эшләде. Уйламаганда, көтмәгәндә булышчылар да табылды. Бер җомгада төшлеккә кайткач, Нәгыймҗанның кызы Нәгыймә килеп керде. Гөлнәзирәнең кичкә әзер булсын дип, мишкә чуен чүлмәк белән бер чаклы аш куеп йөрүе иде. Нәгыймҗанның яраткан ризыгы. Туңмай сызык сала, тыкмачын шапаклап кисә, телләреңне йотарлык була мәгәр. Гөлнәзирә ухватын мич авызына кертер-кертмәс килеш аптырап калды. Фәхерниса белән әрләшергә була. Әрләшү генәме, якалаштылар да әле. Тегесе тәрәзәләрне кырып китте. Шул вакытта әнисенең йөрәге шартлады. Ә бу кызчыкка ни калган? Инде шушы бала әтисендә булап йөриме? Гөлнәзирә апа, ашыгызның шулпасы түгеле, диде кыз тыныч кына. Мин аны әле куеп кына маташам, диде Гөлнәзирә аклангандай. Безнең әткәй чуен чүлмәктә пешкән ашны ярата шул ул. Башына күсәк белән тондырдылармыни? Гөлнәзирәнең күз аллары караңгыланып, бер мәл башы иләс-миләс килеп торды. Өйдә тынлык урнашты. Тәрәзә тупсасыннан сузылган җип буенча агач җамаякка тып-татып тамчы тама. Мәхмүд эшләгән җайланма. Аннан күреп, бөтен авыл куллана аны хәзер. Тупса төбендә су тормый, чирүдән саклый. Бу тынлык Гөлнәзирәгә бик озакка сузылгандай тоелды. Нәгыймәгә ни дип җавап кайтарырга, гомумән аның белән үзен ничек тотырга икәнен белми иде ул. Әткәй өчен рәхмәт сезгә, Гөлнәзирә апа, дип Нәгыймә аны тагын өнсез калдырды. Нигә алай дисең, үскәнем? Бу зәгыйф тавышны әллә ишетте Нәгыймә, әллә ишетмәде, үзенекен сукалады. Фәйрүзә апа әткәйгә көмешкә эчертә. Ул аңа ярамый, төне буе саташып чыга. Әллә нинди кер юучы хатыннарны сүгә, немец самолетлары килә дип кычкыра. Сезнең яннан кайткан төнне тып-тыныч үзе. Кызның һәр сүзе Гөлнәзирәнең йөрәгенә энә булып кадала иде. Күрәсең, алар Нәгыймҗанны авызлыклап булмаслыгын төшенгәннәр. Алай да саулыгы өчен борчылалар. Әнә кызы нәрсә ди бит? Ул каһарман фронтовик, без аның турында кайгыртырга тиеш ди. Һәм алар Нәгыймҗанның гаиләне ташламаячагына тулысынча ышаналар да димәк. Ә сез көлегезне түгәсезме, җыеп барасызмы, диде Нәгыймә әтисе турында гәпне йомгаклап. Гөлнәзирәнең аңы песи баласы тәгәрәткән йомгак кебек тәмам чуалып беткән иде инде. Әгә җәгә җә. Җибеше шушы кызчык кулында. Кая барырга тели, шул якка бора. Кайда нәрсә сибәргә? Кыз балаларга хас бер катлылык белән кычкырып көлеп җибәрде. Бер нәрсә дә сибәргә кирәкми, Гөлнәзирә апа, бишкә төшкән көлегезне кая куясыз дим. Көл. Безнең отряд көл җыю буенча беренче урынга чыкты. Фронтка көл җыеп та ярдәм итеп була ич, Җәмилә апа шулай ди. Минем җыйганым юк шул, үскәнем. Чыгарам да түгәм. Инде түкмәссез, без сезне шефка алабыз. Көлегезне берәр тартмага җыеп барыгыз. Килеп алырбыз, ярыймы? Ярар.
Шәһәр үскәнем ярар. Әгәр дә кыз җырлап биеп тә күрсәт инде Гөлназира апа дисә, анысына да әзер иде ул. Нәгыймә тәмам сихерләде аны. Фикал белән дә шул хәлме Гөлназира апа, дип Нәгыймә бу җырны турайтканнан турайта барды. Анысы нәрсә тагын? Ул ни теге Бәдрәфтәге хәзинә, төнге алтын. Китаннан үскәнем, аның шундый матур исемнәре дә бармыни? Фәндә һәр нәрсәнең үз исеме бар апа. Анысы да кирәкмени? Ул бик яхшы ашлама, яшелчә бакчасына чыгарабыз. Гөлназира Нәгыймәне булдырга кадәр озата чыкты. Шулай итеп, ике гаилә икенчесенә каршы берләште. Сәясәттәге кебек яратышу түгел, максат берлеге җиңде. Тик Нәгыймҗанның үз 90-90. Сирәк-мирәк кенә булса да, әле һаман Фәйрүзә уҗымына да кирештиреп чыккалы иде. Гөлназира исә моны белмәмешкә салына. Әмма ул Нәгыймҗанны акрын-акрын үз җәтмәсенә кертергә чамалый. Юри көпә-көндез кеше күрсен дип Нәгыймҗан янына бара, ияртеп өенә алып кайта, ачыктан ачык йөри, берәүдән дә тартынмый. Улы Илдар да күнде бу хәлләргә. Нәгыймҗанны ул да көтеп ала башлады. Чөнки тегесе аралашучан, шаян, тапкыр, малайларга андыйлар ошый бит. Юл үзелгәнче дип колхоз капка борынына бер йөк салам бирде. Ферма эшчеләренә аны китереп бирергә тиешләр иде, ләкин Гөлназира үзе алып кайтырга булды. Карасыннар, күрсеннәр әнә, ничек алар Нәгыймҗан белән дус, тату яшиләр. Дөньясына кадәр бергә көтәләр дисеннәр. Хуҗалык эшендәге эшләргә ат җигү күптәннән тыелган иде инде. Шуңа күрә үзенең сөт бикәсе Бануны тәртә арасына керттеләр. Сугыш чыгасы елны аны күрше авылдагы Бану исемле тол хатыннан башмак тана итеп сатып алганнар иде. Шуңа күрә Бану дип йөртәләр. Уңдылар. Сөте куе, тәмле, майы сап-сары. Базарга алып чыксаң, кулга да тигезмиләр. Бану башына йөгән салганда да, камыт кигезгәндә дә каршылык күрсәтмәде. Моңлы күзләрен мөлдерәтеп, бер мөгрәде дә, әйдә, сезнеңчә булсын инде дигәндәй, бар кушканны үтәп торды. Көн корырак иде. Кояшлы, дымык. Кар өстендә күзләрне чагылдырып, энҗе-мәрҗәннәр җимелдәшә. Басу кырларны әйтерсеңлә, тирек кебек аркылыга буйга тарттырып куйганнар. Тип-тигез, киң. Офыкның шиге дә әллә кайда. Аксыл томан эченә үкереп китә. Бану үз киенә салмак кына атлый. Гөлназира белән Нәгыймҗан җилкәләре белән бер-берсенә орына-орына шаярышып чана артыннан баралар. Әлдән-әле Нәгыймҗан мәгъшукасын юл читендәге көрткә төртеп җибәрә. Гөлназира кәттә бикәләргә генә хас чытыклык белән чыелды карда ауный. Нәгыймҗан аны тартып торгыза да, карын какканатлы булып, йомшак җирләреннән сыйпаштыра. Хатын кыланчыкланып көлә. Аңа рәхәт. Ул көне буе шулай назланып барырга риза. Ләкин авыл җирендә ир-ат белән хатын-кызның күрәләтә шаярышуы кабул ителми. Кыр уртасындамы ул, урман эчендәме, барбер гаип санала. Шуңа күрә еракта дугалы ат күренүгә икесе тиң шып булды. Юлаучы үтеп киткәнче кычкырып көлмәделәр дә. Салам искертенең тирәсен көрәп чыкканнар иде. Инде яртысын алып та бетергәннәр. Шуңа күрә күп көч куясы түгел. Салам ишелеп чыга. Нәгыймҗан сәнәген тирәнгәрәк батырып, чанага чүмәлә-чүмәлә салам тындыра. Гөлназира дә җитез. Аннан калышмый. Биргән берсен җайлап урнаштыра бара. Әйбәтләп тыгызла, ишелерлек булмасын дип кисәтте аны Нәгыймҗан. Син белгәнне без әллә кайчан белеп туйган? Хо-хо. Әлхәм шөкер, җилкәм чокыр, кабыргаң киң. Мин кемнән кимә? Гөлназира ферма эшчесе. Аны өйрәтәсе юк. Көн аралаш лау белән печән ташыйлар. Гәпләшә-гәпләшә саламны тиеп тә бетерделәр. Инде әйбәтләп бастырыклыйсы гына калды. Бану алдындагы саламга борынын төртеп тыныч кына басып тора. Бу мәхлук нишләр икән инде? Диде Нәгыймҗан. Сыер җигүне ул үзе өчен зур гәрлеккә саный иде. Килгәндә чыгымчыламаганны кайту ягына элдертәгенә инде ул. Аллага тапшырды алайса. Ләкин Бану башкачарак хәл итеп куйган иде күрәсең. Беркетеп куйган кебек тик басып тора. Чыбыркы да тамызып карады Нәгыймҗан, сыек чыбык белән дә сыйлап алды, урып та бирми. Тирисе калын икән мөртәтнең. Гөлназирәгә бу ошамады.
Ат дип беләсеңме әллә анны, дип Нәгыймҗанның кулыннан чыбыркысын да, чыбыгын да тартып алды. Кәкәй икән бу абзый, Банукай, әйеме? Өйрәнгән немецлар белән сугышып. Сөт майыңны ярата үзе. Мехрибансыз икән безнең тәти егетебез. Әйдә әле, Гөлкәем, кузгалыйк әле. Кайткач бәрәңге кабыгы белән сыйлармын үзеңне. Бану хуҗабикәсенең җиңен ялап алды. Менә шулай. Әйдә, җаныш, әйдә. Бу саламда үзеңә ич, астыңа түшәргә. Яткан урының йомшак, җылы булыр. Киттек, Банукай, киттек. Бануны бу иркә сүзләр дә йомшартмагач, хатын аны ипи катысы белән ымсындырмакчы булды. Мүкләк ипи катысын ялт иттерде, ләкин урыныннан гына кузгалмады. Барнагыл, Барнагыл, Барнаулга бармагыл, шушы үләт була инде, дип көлде Нәгыймҗан. Инде Гөлнәзирәнең ачуы чыкты. Имгәк, бел, моннан ары ачык чырай күрсәтәсем юк, дип йодрыгы белән сыерның кабыргасына төртте. Исе китте Бануның. Әле сез шулаймы дигәндәй, арт аякларын җайлап кына айырып куйды да, бер-бер артлы тәбикмәкләрен тамызды. Сыеклыгын чыжылдатты. Тирә-якка җылы, теше ис таралды. Фу, дип борынын җыерды Гөлнәзирә. Кабахәт җан икәнсең. Әйдә бәхәс, диде Нәгыймҗан, күзләрен мутландырып. Шушы минутта ук Бануны кузгатып җибәрәм. Нәрсә бәхәсләшергә, булай да теләгәнеңнән артыграк аласың. Алайса, кичкә тавык шулпасы, килештекме? Ул бер бөртек тавыкны син әйтмәсәң дә суярга чамалап куйган идем инде. Әйдә, күрсәтсәң өнәреңне. Ат бәйләрлегең бармы икән? Нәгыймҗан бисмилласын укып әппәр итте дә, сыерның әрекмән колагына нидер пышылдады. Тагын, һәм син күр дә мин күр, кузгалып китмәсенме Бануың? Нәрсә әйттең син аңа, Нәгыймҗан абзый? Дип Гөлнәзирә иргә килеп сарылды. Тылсымлы сүз, диде Нәгыймҗан, борынын юары чиеп. Нинди тылсымлы сүз инде ул, Нәгыймҗан абзый, җә, әйт инде, ялындырма. Бик беләсең киләме? Килә шул, Нәгыймҗан абзый. Әпитәрсеңме соң? Берне түгел, 100-не итәрмен. Алайса, башта миңа шуны әйт. Хатын-кыз колагына нинди сүз сарамай булып ята? Гөлнәзирәнең иреннәре турсайды. И сабый, үпкәләде дә, ярар, кил, синең дә колагыңа әйтәм. Җә, мин сине яратам. Үртәмә инде, Нәгыймҗан абзый. Валлаһи, Бану хатын-кыз затыннан ләбаса, мин сине яратам дидем. Хатын-кызга иң ошаган сүз яратам дигән сүз. Мүкләккә килгәндә аның сире бик гади иде. Хуҗа Насырдин чыгымчылап туктаганда, ишәгенең колагына җылы тынын өрә торган булган. Нәгыймҗан да шуны сынап карамакчы итте. Худайның рәхмәте, файдасы тиде ич. Бану кузгалды да китте. Әнә ничек артсаннарын кыймшайта атлый. Кичен бәйрәм ясадылар. Җаның бирми, җаның юк ди. Инде соңгы тавык та казанга ачып кирде. Гөлнәзирә моңа һич тә хафаланмады. Яз башында 1-2 дистә күкәй сатып алырмын да, билге салып, Саниянең утырган тавыклары астына куярмын дип гыманлады. Күзгә, Аллаһ буйрса, үсеп тә җитәрләр. Әтәчләрен янә суярга була. Хәзергә әле бер тузлы казы бар. Саклап тотканда шактыйга җитәр. Гөлнәзирә шундый план кырды. Ләкин әлеге очрашуның соңгы очрашу буласын уена да китермәде. Ай басып туса, көн аяз була диләр. Чыннан да март шарт килде. Айның 8-нче көнендә Чана юлында чыпчык борын төртерлек су бар иде инде. Җиһан бөтенләй үзгәреп китте. Тау-тау кар өемнәре арасында морҗалары гына тырпаеп торган йортлар, каралты куралар, кыйма читәннәр ниһаять бүрекләрен киделәр. Авыл үз рәвешенә кайта башлады. Инде ләң-ләң үргәнетләр авазына казлар кыңгылдавы, тавыклар кыткылдавы, бузаулар мөгрәве, бәрәннәр бәэлдәве килеп кушылды. Үзе бер аһәң. Агач бакчаларында песнәкләр куанышып чыршу килә. Тиздән кара каргалар, сыерчыклар ерак сәфәрдән кайтып төшәр. Табигать үзенекен итә. Сугышың да, тормыш авырлыкларың да, кайгы-хәсрәт тә бармы да, юкмы аңа. Хәер, табигать әдәм балаларының дуамал, акылсыз гамәлләре, яуча булары, үтереш суйышлары сайын җайлаша башласа, инде әллә кайчан галәмнең асты өскә килгән булыр иде.
хәсрәте дә, кайгысы да, фаҗигасы да бәндә үзе сайлап алган язмыш. Ул бу хакта табигатькә дә, Аллаһы Тәгаләгә дә үпкә белдерә алмый. Гаеп кешенең үзендә. Ничә исә шуны ура. Табигать үз-үзенә бер кайчанда хыянат итми. Аның кануннары инде күптәннән көйләнгән. Көн артыннан төн килә, кыш көзне алмаштыра. Йөгәннән ычкынганда да ул билгеле бер тәртип белән ычкына. Мәсәлән, бу якларда Мөсәллия бураны дигән зилзилә бар. Һәр елны мартның 2нче яртысында куба. Төгәл 3 көн дәвам итә. Бу вакытта җир күк белән тоташа. Кайда күк, кайда җир икәнне аерып та булмый хәтта. Тузынып та карыйсың җил бабай. Булгата, туздыра, вата, җимрә, бөтен тишек-тышыкларны кар белән томалый. Гүя ел буе җыелган үчен үпкә-сүткәләрен шушы 3 көндә кайтарып бетерергә омтыла. Беренче тапкыр бу зилзилә сугыш чыгарга 1 ел алда, 17 мартта кузгалган иде. Югыйсә, көн юып чыгаргандай ак ий кебек яп-якты, чиста, пак күркәм иде. Аяз көн бүләк итүенә куанып, күктә кояш елмайды. Шушы язгы кояш кебек нурлы Мөсәллия исемле 18 яшьлек кыз саламга баручы Мансур абыйсының атына утырып юлга чыкты. Эскерт төбеннән будайлы кибәк җыеп кайтырга ниятләде Сылукай. Әнисе каршы төште. Кирәкмәс кызым, интегеп йөрмә, кош-кортларның булгаулыклары бар бит әле диде. Мансурның да ертәсе килмәде сеңлесен. Йөрмә дип орышты. Кыз һаман сайын киреләнде. Шибәр кызлар иркә үз сүзле була бит алар. Барам булгач, барам диде. Урман кырларны да күреп, ирек ачып кайтасым килә диде. Алар эскерт янына килеп җитеп, бераз кайнашуга күкне болыт каплап алды. Җил кузгалды. Шулай да эскерт ышыгында йөкне тиз тиеделәр. Ул әзер булгач, Мансур Мөсәллияне чокыр иченнән өскә менгереп җибәрде дә, үзе тутырылган капчыкларның берсен туп шикелле югарыга бәрде. Сеңлесе аны шундук тотып алды. Булды, икенчесен ыргытабый, дип ычкырды кыз. Мансур ул капчыкны да тондырды. Ләкин үзе өскә күтәрелгәндә Мөсәллия юк иде инде. Сеңлесе гүя күккә ашты. Ут булды да су булды. Шаяртадыр, юлда көтеп торадыр, капчыкларны йөккә салган бит әнә дип тынычландырды ул үзен. Буран исә бөтен җиһанны биләп алды. Тирә-як аппак, сөт диңгезендә йөзгән кебек. Әле ярый, ат тәҗрибәле, юл катысыннан читкә тайпылмый, атлау. Шул кидән басу капкасына килеп җиттеләр. Ара ерак түгел иде. Мөсәллия монда да күренмәде. Туры өйгә элдерткән ахыры, шикерткә дип ачуланды егет. Итәген күтәреп чыбыклыйсы нәмәстә. Йөри шунда, башны әйләндереп. Мөсәллия өйгә дә кайтмаган иде. Гаиләне кайгыймы балды. Эзләргә чыгармын диме? Буран котырыпмы котыра. Ул фәкать 3 тәүлектән соң гына тынды. Кызны бөтен авыл белән эзләргә чыктылар. Аның җансыз гәүдәсенә Мансур тап булды. Басу капкасыннан 5-6 адымда гына киртә баганасына сөелгән дә, кибәкле капчыгын кычаклап утырган килеш туңы бүлгән. Җил тәгәрәткән капчыгын шушында куып җиткән күрәсең. Йөктә бер генә капчык булуын Мансур башта абайламаган да иде. Авыл халкы шулай итеп Мөсәллия буранын хәвефләнеп көтә. Чөнки буран ыжгырынган шул 3 тәүлек буена зиратта кызның сулкылдый елаган тавышы ишетелә диләр. Картларның әйтүенчә, ул үпкәле, шуңа күрә корбан яулый, үзенә иптәшкә кеше көтә икән. Мөсәллия бураны быел да мартның 17-сендә, гадәттәгечә, өйле алдыннан килде. Гарасатның киләсен белеп торалар иде инде. Чөнки ул төнне Нашнуйга чыккан Гөлнәзирә үз күзләре белән 7 төн уртасында ай тирәсендә кара-сары болытлар чуалышканын күзәтеп торды. Бираздан бу сәер төстәге болытлар су сипкәндәй юкка чыкты. Күк төбе куе кызгылт төскә керде. Йолдызлар сүнәр дәрәҗәгә җитеп тоныкланды. Ай тотылганда гына була торган шомлы, куркыныч тынлык урнашты. Гомер булмаганны кулаклары чыңларга кереште. И Ходаем, башка корбаннар алмасаң иде инде, дип белгән дугаларын укып алды Гөлнәзирә. Бу сынамыш. Һәм ул елның елына раска килә иде. Ләкин буран дип кул кушырып утырып та булмый, фермада бигрәк тә.
Өстәвенә Гөлнәзирә дежур иде. Алар әлбәттә кулдашы Сания белән бөтен эшне бергә башкаралар. Ул бик ипле хатын, аның белән дуслашуына Гөлнәзирә сөенеп бетә алмый. Икенче көтүнекеләр әнә талашып, ачуланышып беттеләр инде. Һаман эш бүлешәләр. Югыйсә, бүлештеңни, бүлешмәдеңни, барыбер башкарып чыгарга кирәк ич инде аны. Һәр селкенгәнеңне бизмәнгә сала башласаң, ишәрсең ишәк чумарын. Сарык сайын булгахтир, бәрән сайын секретар кирәк сезгә, кызлар, дип көлгән иде Гөлнәзирә. Ушатмадылар. Кысылма янәсе, кысылып үләрсең. Аннан соң нәрсә? Йолкыш-мулкыш ямшиктә, этем-петем конторда тик йөрсеннәр йөзләрен каралтып. Дежур кеше капка сапкаларны ябыштырып, малларны тагын бер кат тикшереп, бәрән йортының мөрҗасын томалап, иң соңыннан кайтып китә. Ләкин дежурлык вазифасы булар белән генә бетмәгән икән. Ул соңыннан гына ачыкланды. Мөсәллия бураны Гөлнәзирәгә ниндидер сүз белән әйтеп бирә алмаслык шом, тынычсызлык, шөбһә алып килде. Тик томалдан елыйсы, кем беләндер әрепләшәсе килә, кулы эшкә ятмый. Күз алдында һаман якты айны чорнап алган кара соры болытлар. Кәеф бузылырлык сәбәбе дә юк шикелле үзе. Нәгыймҗан белән аралары әйбәтләнде, элеккечә кара кашым дип кенә тора. Бүген ул килми, шөгыльләрем күп диде. Әнисенең вафатына да күнегеп бара. Мөселман өммәтендәге бәндәгә үлем китем артыннан елап кайгырып йөрү фарыз түгел диделәр. Хәер бир, дуалар багышлат, кадер-хөрмәтең шул булыр диделәр. Гөлнәзирә элек тә шактый еш хис зилзиләләре кичерә иде. Ямансулана, сагышлана, юксына, бу зилзилә башлыча якын кешеләренә бәйле була иде. Ачы булса да татлы хисләр. Хәзерге халаты бөтенләй башка. Җаны үзгәләнә, ул гүя биек яр өстендә. Яр менә-менә ишелергә тора. Ә ул урыныннан кузгала алмый. Түнтрәгән башын мендәргә салгач та үзгәрмәде Гөлнәзирәнең әлеге борчулы кәефе. Урамда әле елаган бала тавышы чыгарып, әле усал җанвардай үкереп, әле сызгырып, Мөсәллия бураны тузына. Нәрсәдер җимерелә, нәрсәнедер кубарып ташлыйлар, нидер ыжгыра, гүли. Шул гүләү ыжгыру арасыннан Мөсәллиянең сулкылдаганы ишетелеп киткәндәй була. Төнне әнә шулай бик бимазалы үткәрде Гөлнәзирә. Саташып, бастырылып бетте, таң беленү белән фермага чыгып чапты. Бер хәл булмагае. Анда аны чыннан да фаҗига көтеп торган икән. Ике утар арасындагы зур капкага кысылып тапталып 7 сарык үлгән иде. Көтү кытырса, шушы кытырынган буран шикелле ул, тыймалы түгел. Сарыклар этешә-төртешә бер-берсен капка әрәтәсенә китереп кысканнар күрәсең. Упкын булса, упкынга тәгәрәшкән булырлар иде. Ут булса, утка ташланырлар иде. Зур шау-шу купты. Шунда ук районнан тикшерүчеләр килеп төште, бик җентекләп сораштылар, казындылар, сарыкларны берәр ачулы кеше яки дошман зат юри куркытмады микән дип, бөтен авыл белән сөйләшеп чыктылар. Гөлнәзирәне көнгә 2-3 мәртәбә чакырып сорау алдылар. Әлеге төнне кайда идең, кеше күрдеңме, шаһитларың бармы, ничек исбат итә аласың дип җанына тиеп беттеләр. Ахыры кулга алып, районга алып киттеләр. Илдарны Сания алып калды. Картлар бу казаны Мөсәллия буранына бәйләп аңлаттылар. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт, хайван мәхлукларының гомерен үзеп, бәндәләрнекен саклап калды диделәр. Ләкин бу коммунистик идеологиягә туры килми иде шул. Шуңа күрә өстәгеләр моннан көлделәр генә. Төрмә дигәннәре нарат агачыннан салынган йорт иде. Тәрәзәләре юк, калай белән ташланган ишеге шундый ук икенче йорт эченә ачыла. Алар туташ. Анысында милиционерлар. Хатын-кызлар бүлегендә Гөлнәзирәләр өчәү иде. Берсе амбарга эшкә баргач, бәләки янчык белән чәчүлек ашлыгын урлаган урта яшьләрдәге хатын. Гаҗәп, үзе өчен түгел, күбрәк сыйыры өчен җанада. Бүген иртәгә бузауларга тора, исән-сау гына котылса ярар иде дип, ишекле түрле теләк теләп йөри. Икенчесе юантык гәүдәле, табак битле, тешләк бер хатын. Авызыннан ник бер сүз чыксын. Күзләрен тасрайтканда тик бүселеп утыра. Анысы колхоз бригадирын кыйнаган ди. Беренче көнне Гөлнәзирәнең кирфекләре минутта кибеп тормады. Сатыл.
дип мыскыллады аны тикшерүче хатын. Барыбер кызгандыра алмассың. Гаепле икәнсең. Елау түгел, башыңны орсаң да җәзасын алачаксың. Эшең бик четерекле. Күзлек аша тикшерүченең бәбәкләре әллә нинди ерткыч җанварныкыдай зур булып, куркыныч булып күренә иде. Гөлнәзирәне боз кебек салкын карашыннан ычкындырмый гына, ул Зифа озын бармаклары белән өстәл өстендәге кагазьләрне читкәрәк этеп куйды. Тырнагы керсә, бармагы керә торган усал зат икән бу. Гөлнәзирә аны беренче күрүдә үк шундый нәтиҗә ясады. «Җә, башладык», диде ханым, юка иреннәрен бирештереп. «Кем кытыртуы буенча дәүләт милкенә зыян салдың?» Гөлнәзирәнең сүзе юк иде. Тикшерүче аны фикерен туплый дип уйлады. Гомуми хакыйкатьне дә кисәтеп куюны мәкъкүл санады. «Дөресен, фәкать дөресен генә сөйлә. Без аны исәпкә алачакбыз». Гөлнәзирә авызын ачып сүз әйтмәсә дә, эче тулы уй. Ничек инде кытыртырга эт түгелле? Ни рәвешле дәүләт милкенә зыян саласың ди? Ул өендә вакытта килеп чыккан каза ләбаса. Июнь айында бер атны яшен сугып үтерде. Шуның өчен хәзер караучыны гаепләргәме? Гелән мал туар өстендә генә торып булмый инде. Мин җавап көтәм. Гөлнәзирә кибешкән иреннәрен тел очы белән ялмап алды да: «Мин, апа, бер нәрсә дә әйтә алмыйм», диде. Тикшерүченең гәүдәсе урыныннан купты. «Сөйләячәксең, барысын да хәтереңә төшерәчәксең», диде ул, урта бармагын тырпайтып. «Синең ишен надан авыл хатыннарын гына түгел, әллә нинди һавалы интеллигентларны да аз сындырмадык без». Тикшерүче искәрмәстән бармак очлары белән генә Гөлнәзирәнең ияк уемыннан эләктереп алып, башын артка этәрде. Муены шырт итте Гөлнәзирәнең. Бер ара күз аллары әлҗе-мөлҗе килеп торды. «Сорауны кабатлыйм», диде тикшерүче берни булмагандай. «Кем кыткысы белән дәүләт милкенә зыян салдың?» «Мине берәү дә кытыртмады, апа». «Димәк, үз теләгең белән җинаять кылдың, шулаймы?» «Нинди җинаять, апа?» «Мин сиңа апа да иптәш тә түгел, мин тикшерүче, рәсми кеше, төшендеңме?» «Төшендем». «Алайса сорауга җавап бир». «Мин ул сарыкларны үземнеке кебек яратып тәрбиялим бит, апа. Ничек итеп аларга кул салыйм ди?» «Алайса бу җинаятьне кем эшләгән соң? Ничек уйлыйсың? Авылда бармы андый кешеләр?» «Җә, тиз бул». Тикшерүченең күзләреннән янә утлы уклар чәчелде. Гөлнәзирә тырышып бу күзелмәгеннән ычкынырга омтылып караса да, һаман шул усал бәбәкләр әсирлегендә кала торды. Бу аны энә өчен тота иде. Башына хәтта сарыкларны үзем иркеттем дип әйтеп кутылыйм гына микән әллә дигән уйда керде. Бәхетенә телефон шалтырады. Шул рәвешчә бераз хәл алды. Тикшерүче трубканы куюга исә әлеге сорауга мөнәсәбәтен белдерергә ашыкты. «Япа, монда тырнак астыннан кризлисе юк инде, бу мөсәллия бураны галәмәте. Үземдә ычкынудан чак-чак калдым». Тикшерүче корбанына аргылган карчыга шикелле Гөлнәзирәгә ташланды. Дигәнче муенын кысып алды. Бармакларын җилкә тамырына батырды. Менә нинди була икән ул авырту. Әйтерсең лә муенына очлы тимер белән кададылар. Ни кычкыра, ни кузгала алмый. «Тагын бер мыскыл сүзе ычкындырсаң бел аны», дип янады ханым өстәл янына барып утыргач. «Күрмәгәнеңне күрерсең». Гөлнәзирә тикшерүченең кул сузуына карышмады. Милициядә тәртип шулай күрәсең дип уйлады. Тикшерүче астарган, ул бу гамәлләрне тавыш-тынсыз, мыштым гына кул югандай гадәти генә итеп башкара иде. «Дөресе шулай бит, апа», дип Гөлнәзирә дә үз сүзеннән чыкмады, әмма мөсәллия бураны турында ләммим. Әнә бит мыскыл дип кабул иткән. Өер бер кытырдымы, тиярмын димә. Мәхлуклар ишалар, миләре бала йыдырга кадәр дә юк. Вата җимерә, барыбер үзенекен итә. Маташтырма ярыйма. Кемнеңдер кулы уйнаган монда. Әгәр шул кемдер табылса, син кытылачаксың. Табылмаса, төрмә. «Нишлим соң, апа? Өемне алыгыз, сыерымны өтөрмәнгә генә япмагыз, улым бар бит минем». Гөлнәзирәнең башы өстәлгә ауды. Җилкәләре бизгәк тоткан шикелле калтырана башлады. Тикшерүче
бер сүз дә әйтмәде. Йомшак кәнәфигә чумып, аның бу иянәге үткәнен ипләп кенә көтеп утырды. «Я, тынычландыңмы? Әнә су ич. Тартынма, эч. Гөлнәзирә су эчкәч, чыннан да тынычланып китте. «Мин сиңа ярдәм итә алам», диде тикшерүче, шул дустына кыяфәтен үзгәртмичә. «Гомер бакыена онытмас идем, апа, бу игелекләрегезне». «Мин сарыкларга каза салган кырткычны беләм». «Кем соң ул, апа? Кем аркасында мин өтермәннәрдә саргаям икән?» «Нәгыйм Салихҗанов». Гөлнәзирә, ялгыш ишетмәдемме дигәндәй, бөтен гәүдәсе белән тикшерүчегә таба янтайды. «Әйе», дип дәвам итте бүлмә хуҗасы. «Нәгыймҗан Салихҗанов». «Юк, апа, булмаганны. Нәгыймҗан абзый, юк». «Башыңны тәмам бутаган икән», диде тикшерүче. «Алар шул рәвешле синең кебек җилбәзәкләрнең ышанычына керәләр. Ярату, мәхәббәт имеш. Фронтовик ирең була торып, ничек шул карагрохның муенына асылындың син, аңламыйм». «Апа, гөнаһысына кермә, апа». «Бүлдермә. Кайынсарда сыйнфи дошманнарның тамыры кырмаган әле беләбез. Бу мәкерле эшләр белән Хисам бай кызы Фәхерниса җитәкчелек итә. Авыруы хәйлә генә. Ирен, кызын Советка каршы эшләргә тарта. Кызы аның авылда бер, апа, алдынгы пионер. Монысы да күз буяу өчен генә». «Белмим инде алайса, башым катты, бер нәрсә дә уйлый алмыйм». «Фаҗига буласы төнне Салихҗанов белән очрашмагансыз бит, әйме?» «Өйдә шөгыльләрем күп дигән иде». «Менә, һай мәкерле дәсең бу дошман. Наклабрак тикшерә башласаң, аягына да үзе аткандыр әле мөгаен. Авылда каһарман булып йөри икән әле Сатлыкҗан. Хәрби комиссариаттан мәгълүматлар алдык. Ул кер юу ротасында гап-гади йөкче хезмәтен башкарган. Менә сиңа каһарман. Булмаслы, апа. Миркасимова, былай сәяси сукырлык күрсәтергә ярамый, син бит аңлы совет кешесе». Салихҗановка килгәндә, аның җыры җырланган инде. Аның кырын эшләре турындагы кәгазьгә син дә имзаңны куярсың. Иртәгәгә мин әзерләп куярмын. Инде бар, ял ит, арыгансыңдыр. Шушындый коточкыч сүзләрдән соң нинди ял була ала ди инде. Башыңны ташлап качарлык хәлле баса. «Эх, Нәгыймҗан абзый, тайгак юлга кергәнсең бит. Таш елан икән хатының. Әткәсе өчен үч алмакчы күрәсең. Безнең бәхетле тормышыбызны җимермәкче. Җимерми торыгыз әле. Әнә, милиция барысын да белеп тора икән. Рәхмәт үзләренә. Уйлаган иманы, нигә диеп ул убырлы кызын минем янга җибәрде икән диеп, дуслаша янәсе. Ире хакында кайгырта. Саулыгын саклый. Халыкны изеп җыйган байлыгыгыз тамагыгызга утырдымы? Шул кирәк сезгә. Үзегезгә күрә таман». Бригадирын кыйнаган хатын шалкан төшеп киерелә гырлый. Тегесе төшендә дә сыйры белән саташа. Гөлнәзирә аларга игътибар да итми. Чөнки башы тулы уй. Килт итеп, әле берсе, әле икенчесе хәтеренә килә. Шулай да нигә дип аны сатып алырга кирәксең? Сатып алырга бер шпион мәллә ул? Сарыкларны харап итәргә ният иткән бәндәгә нигә Гөлнәзирә белән дуслашып торырга? Төне буе бер үзләре ич ул сарыклар. Ава чаяклы титак каравылчы кузгалганчы ферманың үзен тиеп алып китергә була. Авырткач айгыр типтени, бия типтени диләр дә соң ул. Юк, барыбер булса, ишектән түгел, тәрәзәдән йөрерләр иде. Монда нәрсәнеңдер эше өчен ялганып бетми кебек. Нәгыймҗанның сарыклар белән кызыксынганы булмады, гөнаһасына кереп булмый. Аннан китереп, үз күзләре белән күрмәгәч, ничек итеп кеше өстенә гаип ташламак кирәк. Шулай ул шулай да, күрәләтә бер гаипсез килеш өтермәнгә дә кертәсе килми бит. Тикшерүче Ясин, я ул ди бит. Гөлнәзирә ике ут арасында калды. Кайсына борылсаң, шунысы пешерә.
Төне буе уй дилбегәсенең эченә чыга алмый интекте. Таң алдыннан гына шерем итеп алды. Алайда кирфекләре иртә ачылды. Тавышка уянган икән. Бер кемгә бер кәлимә сүз катмый уеп утырган бригадир кыйнаган хатын куллары белән тимер ишекне тия иде. Ачыгыз, йомышым бар, ачыгыз. Эй, кем ул? Кулына бугау салганны көтәсеңме? Дип кычкырды дежур милиционер ишекнең аргы ягыннан. Абый дим, абый, миңа чыгарга кирәк, абый. Ниһаять, ишеккә уелган рәшәткәле форточка ачылды. Анда сакчының табактай бите капланды. Чабата иренле авызы белән итләч борыны гына күренеп тора. Җә, нәрсә бар, нигә тузынасың? Абый, миңа чыгарга кирәк. Айрым-айрым бәдрәфкә йөрергә Алланың кашка тәгәсе түгелсеңдер. Юк, абый, мин аңа түгел, миңа авылга кайтырга кирәк. Иске авыздан яңа сүз. Саташтыңмы әллә дип, милиционер форточканы ябып куйды. Хатынның үз 90-90 дөбердәтә генә. Бу юлы ишек ачылды. Ачуымны китермә, аяк кулыңны бәйләп ташлармын. Абый, бик кирәк бит, абый. Сабый булма, Булатова. Сине бу йорттан хәзер суткына чыгара ала. Мин бөтенләйгә димим бит, абый. Урап киләм мин, абый. Милиционерга хатынның сүзләре кызык тоелды ахры. Нигә кайтырга кирәк соң сиңа, Булатова? Диде ул мыек очларын селкетеп. Ни йомыш? Хатынның очлары йодрыкланды, кашлары асылынып күзенә төште. Мине барыбер утырталар инде, абый. Теге ләңкәсенең дә тешләрен кыйып киләсе иде. Анысы кем инде? Председатель. Лискә эт кебек һаман шәңгелдәп өреп йөргәнгә ләңкә дип йөртәләр. Бригадир белән икәүләп халыкның канын эчәләр, абый. Әңгәмә шушында өзелде. Гөлнәзирәне тикшерүче чакыртып алды. Иртүк килеп җиткән, юынмаган, ашамаган дигәндәй, ул бүген кәефсез күренә иде. Исәме сезгә җавап биреп тормады. Гөлнәзирәгә кагаз сузды. Укыда кулыңны куй. Аннан өеңә кайтып китәрсең. Гөлнәзирә йөгереп барып тикшерүчене урындыгы ние белән бер юлы кочаклап алды. Бу яхшылыкларыгызны мәңге онытмам, апа. Алла буйырса, нәзер итеп көзгә бер кас калдырырмын. Бик зур рәхмәт, и апа. Ярый, вакытым тар минем. Гөлнәзирә башта укып та тормыйча имзасын сырларга исәпләгән иде дә, күңел төпкеленнән килгән ниндидер ичке аваз аның бу ниятенә каршы төште. Ул гүя кабаланма, Гөлнәзирә. Соңыннан үкенерлек булмасын дип кисәтә иде. Әлеге беркетмәне ул 2-3 тапкыр укып чыкты. Аңлашылмаганга түгел, юк, бик аңлашылырлык язылган, тик анда теркәлгәннәр барысы да чепчи ялган. Имеш, Нәгыймҗан Гөлнәзирәгә берничә мәртәбә колхоз сарыкларына агу ишетергә кушкан. Куркыткан, янаган, эше барып чыкмагач, ул җинаятьне үз куллары белән башкарган. Моны Гөлнәзирә күреп торган. Ул тиешле урынга җиткерәм дигәч, мин сине дөньяда яшәтмәячәкмен дип янаган. Шуңа күрә Гөлнәзирә серне эчендә саклаган. Хәзер ул аңа бик үкенә, совет властеннан ярлыкавын сорый. Намуслы хезмәтем белән үземне аклаячакмын дип сүз бирә. Апа, мин бу кагазга кул куя алмыйм, диде Гөлнәзирә озак кына эндәшми торганнан соң. Ялган бит бу. Ихтиярың? Диде тикшерүче битараф кына. Төрмәгә керәсең киләдер алайса. Ходай кушмаган эш булмас, апа. Иншалла, рәхмәтеннән ташламас. Бу тикшерүчене Гөлнәзирә башка күрмәде. Хак булса, аны күрше районга күчергәннәр дип сөйләделәр. Берничә көннән аны прокурор чакыртты. Бәхетең бар икән, Миркасимова, диде какырыклы карлыккан тавыш белән. Ачулы идеме ул, канагат идеме? Әлегә Гөлнәзирә аңламады. Прокурор дәвам итте. Колхоз рәисенең пешмәгән бәрәңге булуы аркасында гына котыласың. Югыйсә, синең урының Себердә иде. Эшеңне административ чара күрү өчен авыл советына җибәрәбез. Буш калдырмаслар, көт. Гөлнәзирә соңыннан гына белде. Фермадагы дежурлыкның кагыйдәләре эшләнмәгән булган икән. Шул сәбәпле колхоз рәисен дә, ферма мөдирен дә эшләреннән азат иттеләр. Гөлнәзирә сөт бикәсен бануын биреп котылды. Штраф салдылар. Фермадан да кудылар. Нәгыймҗан гына язмышының кыл өстендә торганын, баш очында кара кызгыннар очканын белмичә калды.
1943 елның язы соң, әмма дәррәү килде. Мөсәллия бураныннан соң башланган суыклар апрельнең 20-ләренә кадәр сынмады. Әле аннан соң да җылы артык куандырмады. Агыйдел аръягыннан искән ачы җил сөякләргә үтеп керә иде. Кырлачларың бер якта торсын. Бу шыксыз көннәр озаккарак тартылса да, яз барыбер Кыш бабайдан үз хокукларын тартып алды. Көннәрдән бер көнне җил тынды, яшь кәләштә ялтырап кояш чыкты. 2-3 көн эчендә ирганаклар су белән тулды, сыкрый-сыкрый сөн бузы күтәрелде. Ташу башланды, җылы, көяз яз килде. Сталинның да иң яраткан язы 1943 ел язы булган имеш. Бик мөмкин. Идел буендагы зур җиңүдән соң чыннан да аның сипкелле йөзендә ниһаять канәгатьлек билгеләре хасил булды. Өмете кайтты. Советлар Союзы тез чүкмәячәк. Сугыш һич югы сулык белән тәмамланачак. Югыйсә төп башына утыра язган иде ич. Кызыл армия дөньяда иң көчле, иң алдынгы армия дип лаф урдык та әнә нәрсә килеп чыкты. Ганцевали Иосиф хәтта җарияләрен дә онытып торды. Яшь хатынны үзенә үзе кул салгач, ул кабат өйләнмәде. Тик грузин инде, каны кайнар иде. Еш кына тамырларына сыеша алмыйча җәфалы иде. Мәскәүдә Сталин ятагына башын салмаган шибәр артисткалар мөгаен калмагандыр. Әйе, артисткаларны хуп күрә иде ул. Театрга баргач, күңеленә ошаганына күз генә сирпи. Жан дусты Берия товарны нәкъ вакытында хуҗасына китереп тә җиткерә. Ур кызлары махсус исәптә тора иде. Әтеле озынраклары шундук юкка да чыга. Шулай, гыйшык-мишыкта да Сталин җәллат иде. Бәхетсезлек кенә алып килә иде. Аның каравы Гитлер мәхшукаларына тугрылыклы май булды. Ул бер вакытта да ятак өчен генә сөяркә тотмады. Маугуын да яшермәде. Йөрәк парасына кыйммәтле бүләкләр бирүдән тартынмады. Ихтимал, җинси көчсезлеге шуңа тергәндер. Нәгыймҗан кечкенә кеше, әмма Сталин белән Гитлер кебек үк ир заты. Чәчбиләр аңа да бик якын. Тәтәйләрне китереп бирмәсәләр дә, авыл көтүенә ул хуҗа. Ә Сталин аның мактанычы. Борыннары охшаш. Икесенеке дә зур, икесенеке дә киртекле. Мондый борын дәртле кешеләрдә генә була имеш. Нәгыймҗан Гитлерның гайрәтсез мәхлук икәнен белгән булса, әллә нинди үтергеч такмаклар чыгарган булыр иде. Хәер, ул хәзер дә аны ким хур итми. Менә ул такмакларның кайберләре. Абау Гитлер авызың зур, ачма тешең санарлар. Тау башында бытбылтык, бүсер Гитлер зур кендек. Сукыр Гитлер сабан сөрә, чак-чак атлый атлары. 43-нең язы Сталинга күңел күтәренкелеге алып килсә дә, кайынсарлыларны һич тә куандырмады. Сугыш башланганнан бирле беренче мәртәбә ачлыкка торды ул. Авыл өстенә юклык пәрдәсе төште. Халыкның элекке маясы тәмам бетте. Күәз чиләкләренә кадәр коргаксыды. Фаҗигага эләккән караптан качкан күсләр кебек чыланнарны тычканнар булып тычканнар ташлап китте. Алар эчендә ялманырлык бөртек калмаган иде. Нәгыймҗан моңа кадәр кимхур булмады. Һәр вакыт пычагы май өстендә йөзде. Кая барса шунда кадер-хөрмәт, мул табын көтә иде аны. Әлегәчә чабатасы читән башыннан төшмәде, базары китмәде. Чөнки хәзергә авылга җанлы солдатлар түгел, кара кәгазьләр генә кайта. Ул бердән-бер Гөлнәзирәнең соңгы тавыгын суйдыргач әнә Фәйрүзәгә күчте. Аны кашыды. Язга чыккач менә хәлләр үзгәрде. Фәйрүзәкәй, Казанас, ас кулыңа табагач дип җырлануларга шик килде. Чөнки кулына табагач алырлыгы калмады Фәйрүзәнең. Нәгыймҗан капка рәтәсенә таянып, шушы хакта уйланып торды. Лапас кыегында чыр-чыр килеп, чыпчыклар сөешә. Бик яман кылана икән бу хәйстерүшләр. Менә кемнәрдә икән ул көч-куәт. Яратышудан шар кебек кабарынган бер чыпчык кайсы ягы беләндер Сәгыйдәне хәтерләтә иде. Ул да шулай йомры түгәрәк, ул түтәйгә сөюгы кадалганга шәп булыр үзе, дигән уй кирип уяладаның башына. Хәер, бу хакта ул бер бүген генә уйланмый иде. Кичә генә авыл советы сессиясеннән бергә кайттылар. Нәгыймҗан гадәттәгечә кулларын уйнаткалап алды. Кыргыйланмады.
Кытыкны китерәсең дип шәбәләнеп тә куйды әле. Урындагы кеше ич ул, Сәвит башлыгы. Тетеп салса да сүз әйтә алмыйсың. Намсындыргыч каһәр. Теге аш битләр түгел инде. Аш дигәннән Нәгыймҗанның үз хәле алай ук мөшкилләрдән түгел. Ул колхозда актив санала. Активләргә исә буйрык белән яшертен генә onun йырмасын тамызгалап торалар. Ул әлеге продукцияләрнең тамчысын да әрәм-шәрәм итмичә өенә алып кайта. Бәрәңгесе бар. Тагын сөте катыгы, үзе ул күбрәк читтә сыйлана. Бу да ашамлык янга кала дигән сүз. Сәгыйдә турындагы уй-хыялларын бүрсетеп тормады Нәгыймҗан. Тәвәккәлләде тәки. Ятып калганчы атып кал дип, көннәрдән бер көнне Сәгыйдәнең ишеген шакыды. Әгәр тавыш базар куптара калса, йомышын да хәстәрләп куйды. Янәсе, аңа ашыгыч рәвештә белешмә кирәк. Хәрби комиссарияттан сорыйлар. Юкка хафаланган икән. Хатын-кызның барысы да бер иштән сөрелгән икән. Сәгыйдә куып чыгармады. Ләкин шарт куйды. Начальник бит. Безнең арадагы мөнәсәбәтләрне беркем дә белергә тиеш түгел диде. Минем рөхсәт белән киләсең, кунарга калмыйсың диде. Шулай итеп, Нәгыймҗан 6 ай эчендә 3нче солдатканың өй кыегына ябышты. Гөлнәзирә әле юньле башлы иреп тә җитмәгән буламыклы җирне көрәк белән кергән кадәр кайра да ташлый. Ләкин уңышы гына ташка үлчим. Киләсе елда Алла боерса, вагаракларын калдырыбрак чүпләргә булыр дип күңеленә беркетеп куйды ул. Бер килсә, килә икән бит. Быел аның бәрәңгесе базын ие белән ишегән иде. Хәзер җыйганы ширек бәрәңге. Үзе ширек булса да, исеме матур, Кәлҗимә. Инде әнә үзенә багышлап җырлар да чыгарырга өлгергәннәр. Озын-узак юанырга вакыты юк иде Гөлнәзирәнең. Амбар келәтләренең эшен акшарларга кушты бригадир. Ни сәбәпледер, дәүләт ашлыгын яңа урынга күчерергә кушканнар. Шуңа күрә тиз генә табада Кәлҗимә кыймагы пешереп алды да ул, улы белән тәгамләп эшенә китте. Банат капка баганасына сөялеп аны көтеп тора иде. Чырае һәр вакыттагыча әче тырма капкан кешенеке сыман сытык. Ләкин бу ачудан да кемнедер яратмаудан да түгел, нәселе нәсәбе шундый. Кырыс табигатьле, аз сүзле нәсел. Йомыкый кеше тискәре була бит ул. Кирелекләре дә бар әлбәттә. Бу хакта авылда хәтта мәзәкләр дә йөри. Банатның әтисе Корбангали яшь вакытта кыз күзләргә барган имеш. Җаен китереп очрашканнар булар. Кыз билгеле инде егеттән матур күркәм сүзләр көтә. Тегесе ләммим. Ахыры кыз сүзне үзе башларга мәҗбүр була. Каралы Корбангали, ай нинди якты бүген ди. Әллә тагын ди, җилкәсен җиртеп куйган егет. Зөһрә исемле бер ятимә кызны судан кайтканда ай киянтәсе чиләкләре белән күтәреп алган ди. Дөрес микән бу? Мин күрмәдем, ди Корбангали. Һич чарасы калмагач кыз, Корбангали, син мине ошатасыңмы? Дип сорый. Ошатса ни, анда синең ни эшең бар дип әйтеп ташламасынмы егет. Кыз сикереп тора да өенә кереп бикләнә. Шуның белән вәссәлам. Кәләшне Корбангалигә соңыннан әтисе алып кайтып биргән имеш. Менә шундый заталар. Банатның ире Мирзаханны да гаилә җанлы дип әйтеп булмый иде. Күбрәк өмрен балык тотып, ауга йөреп, итек басып, кием тегеп уздыра иде. Ләкин ул буларның берсендә дә чын оста түгел иде. Шуңа күрә авыл халканы җилбәзәк дип карый иде. Төп йөкне Банат тартты. Ләкин хатын-кыз үҗәтлеге белән генә әллә ни кырып булмый икән шул. Мантымадылар алар. Ярдәм итәргә туган тумачалары да юк иде. Мирзаханнан Банат ярым йорты йорт җир белән калды. Инде яхшыга өмет тә юк, чөнки авылга иң беренче булып кара кагазны Банат алды. Алма кебек тулгансың, тфу-тфу күз тимәсен, диде Гөлнәзирә Банатка. Банатның тонык күзләрендә гаҗәпләнү чаткылары кабынып алды. Ярты авыл тулган алма кебек хәзер. Нәрсә булган? Нәрсә? Үзеңнең башыңа төшкәч аңларсың әле. Ачлык галәмәте. Фатыйма әби аякларны да баса алмый. Гөбе кебек булып шишкәннәр. Үземнең дә мактанырлыгым юк, малайкай. Бүген Кәлҗимә кыймагы гына эләкте. Сине Нәгыймҗан кытыртты, убыртәре. Инде сез эшкә килдегезме, тел кашыргамы дип орышты завхоз грәндәм. Буенный эш монда. Башта келәтне юып чыгардылар.
Аннан соң авыз борыннарына чүпрәк урап, ниндидер сасы исле сыйыклыкны стеналарга бөркеделәр. Бижәк ыяламаска яхшы диимеш. Күселәр дә яратмый икән бу исне. Ипләп эшләгез, бу буенный дару, дип кисәтте завхоз. Булса да булгандыр. Ютәле тәүлек буе узмады. Гел тамак төбен кытыклап торды. Дәүләт будайына икесенең дә ис акылы китте мәгәр. Үзе күп, үзе чиста, үзе эре. Җә Хода, булса да булыр икән байлык. Ирексездән хатыннарның куллары кышыл ишенә кирип китте. Икесе тиң берничә бөртек будай бөртеген авызларына капты. Гөләндәм күзәтеп торган икән. Сүкәлмәң, буенный будай ул, дип төкерекләрен чәчте. Кешеләр ачтан шешенә. Ә монда никадәр ашлык, диде Банат үз күзләренә үзе ышанмыйча. Шешенмәгәе, шәнчелеп китең. Бөртеген дә бирәсем юк, дип акырды Гөләндәм. Синнән будай сорамыйлар ишәле Гөләндәм тей. Кәнсәләрдә ни уйлыйлар икән дибез. Кәнсәләр, монда кәнсәләрнең нинди катнашы булсын. Әйтеп торалар иш, буенный будай дип. Гөлнәзирәнең завхоз бугазын киергән арада кесәсенә бераз бөртек тутырасы килгән иде дә, бер янчык ашлык урлап тотылган төрмәдәге хатынны исенә төшереп туктап калды. Суд булган икән. 10 ел биргәннәр ди. Мин сине кайдан будай юнәтергә өйрәтермен, дип пышылдады Банат. Кичә генә юлыктым. Төне буе ярма ташында будай чыгардым. Балаларым иртән курсаклары кап булганчы бутка сысты. Нинди будай соң ул? Урлаган түгелдер бит. Иштан соң бергә барып күрерсең. Нигә алайсаң, үзең шишенеп йөрисең? Әйтеп торалар ич. Кичә генә юлыктым дип. Бер ашау белән шиш кайта димени. Тышкы яктан шыксыз күренсә дә, Банатның өе чиста иде. Буйдан буйга сузылган сәке сап-сары итеп юылган. Тәрәзә пәрдәләре, урын җир япмалары да килешле. Хәтта чәчәкле чуклы бирнә чаршавын да алып куйган. Син кишер чәе эчмисеңдер инде Гөлнәзирә. Самавыр куеп тормыйм, диде Банат үзенең фәкыйрьлегеннән гафу үтенгәндәй. Барыбыз да кишер яфрагына калдык инде малайкай. Такта чәй хәзер төшкә дә керми. Будайың каясың? Будайың. Кил менә монда. Мич башы башак белән тулган иде. Каз муены кебек тулы эре башаклар. Әйтерсең лә хәзер генә урып алганнар. Ләкин ач күзгә генә шулай тоела иде бу. Гадәти башак мондый ук бүртем, мондый ук калын булмый. Бөртекләрнең аппак үзәге менә бу сәлам дип тора. Авыздан сулар килә. Кайдан җыйдың буларны? Диде Гөлнәзирә. Татыш тарлавыннан, көлтәләре ниләр белән калган. Безнең бәхеткәдер инде. Кешегә чыгара күрмә брук. Икебез генә белик. Хәзер Фатыйма бигә кирип, бутка пешереп бирәм әле. Аякка бастырырга кирәк аны. Мин дә хәлен белеп чыгар идем дә, күчтәнәшем юк. Ачлык вакытта нинди күчтәнәш инде ул. Карчык сәке түрендә шүмәлә кебек булып ята иде. Хатыннар кергәч, башын калкытып караган иде дә, булдыра алмады күрәсең, яңадан сыгылып төште. Якын әбекәй, сөйлеп булса да утырып тор әле, дип Банат аны урыныннан кузгатты. Гөлнәзирә җайлап кына урын җирен рәтләде. Юкка азапланасыз, сәгатем суккан инде минем. Җәҗә, андый сүзләр сөйләшмик әле, якын әбекәй. Менә хәзер бутка пешерәм. Рәтләнерсең Аллаһы буйырса. Банат учакка ут төртеп җибәрде. Гөлнәзирә җыештырырга тотынды. Ярый әле, әнкәем шушындый хәлгә калмады, дип сөенде ул. Күрәләтә ачка үләлә баса. Йөзе битендә төс калмаган, ханы качып беткән. Инде әнә күзләренең дә нуры сүнеп бара. Юк, ялгышкан икән. Карчыкның әле тормыш җибен кулыннан ычкындырасы килми. Чытырман ябышкан. Бутканы күргәч әнә алыштырып куйдылар диярсең. Күзләре катты. Гамсыз йөзенә ниндидер дуамаллык билгеләре чыкты. Котырган эт кебек менә килеп ябышыр сыман. Гөлнәзирәнең бу манзарадан тәннәре чымырдап китте. Шулай. Теге дөньяга берәү дә атлыгып тормый шул. Бутка кайнар иде әле. Фатыйма карчыкның исә көтәрлеге юк. Шыбыр-шабыр каба да авыз эчендә әлле-мәллегенә әвәләп уптымыйлахи йотып җибәрә. Үзе ялт-йолт карана, әйтерсең лә ризыгын кулыннан тартып алалар. Банат
җамаягын ипләбрәк утыртырга чамалап караган иде дә, кая ул? Калтыранган куллары белән савытны үзенә тартып алды. Ботка урын җиргә чәчелде, түшенә, җиңнәренә буялды. Якын әбекәй, нишләвең бу? Дип, Банат аны тынычландырмакчы булды. Тынычландырырсың бар, ач кеше ачучан була ди. Күп ашатма, ише китәр, диде Гөлнәзирә. Әнә бит ничек кытырына. Карчык хатыннарның ни турында пышылдауларын ишетеп алган иде ахры. Бирмим, бирмим дип, әҗәл ачуы белән җамаягын күкрәгенә кысты. Ләкин анда ботка калмаган иде инде. Ул ачу белән җамаякны читкә бәрде. Иске җамаяк пыяла кебек уалып, идәнгә сибелде. Учактагы соңгы кисәү күмергә әйләнер алдыннан актыкы тапкыр ялкынын ялмап алды да сүнде. Ише караңгыланып калды. Моны йоклатмыйча чыгып китеп булмас, син бар кайт, дип пышылдады Банат. Ниндидер күрелмәгән мәшәкатьләр чыгып, Гөлнәзирә Банатка ияреп башак җиргә бара алмый калды. Татыш тарлавы иң ерак басу, әллә кайда җәһәннәмдә. 3-4 чакрым араны ләм йырып урап кайтырга күп вакыт кирәк. Аннан соң ачка үлмәскә бер сәбәп дигәндәй, моңа кадәр күрелмәгән яңа ризык килеп чыкты. Кем уйлаган, гап-гади күл камышы тамырының ашарга яраклы икәнен. Элек аңа игътибар да итмиләр иде. Камыш тамырының тәмле дә, туклыклы да икәнен сөн тамагында боз тыгылмаса ихтимал белми дә калган булырлар иде. Кытырынып та карады соң сөн. Агыйдел борылышында буылып калган елга кая керергә тишек тапмады. Ярларыннан чыгып, сәгате минуты белән болын кырларны басып бетерде. Әрәмәлекләрдәге тал тирәкләрне төбе тамыры белән умырып ташлады. Камышларны изгәләп, бутарлап ыргытты. Су кайтканда исә бөтен чүпчар болын өстендә калды. Күрәсең, бер ач бәндә болынлыкта аунап яткан камышның тамырын татып карагандыр. Һәм шуннан соң китте мәшхәр. Кешеләр кайсы кул арбасы, кайсы капчык белән тамыр ташыды. Карап торуга ул игътибарны җилеп әйтердәй түгел. Кара күгелҗем төстәге чатлы-ботлы бер нәмәрсә шунда. Шул чуттан көлеп сөйләрлек вакыйгалар да булгалады. Әлеге дә баягы һәр ярыкка, һәр тишеккә борын тыгырга яратучы Халисә түти гадәттәгечә бөтенесеннән дә уздырырга теләгәндер ахры. Төннәрен йокламыйча камыш ташыган ди бу. Кыягын татып та караган имеш. Тик күңеле булганган ди түдекәйнең. Бик мактыйлар иде, нишләп укшыта икәнсең бу дип аптыраган Халисәттәй. Ахыры урамнан үтеп баручы Маһине дәшеп керткән. Әллә абзар түбәсе ябарга җыенасыңмы? Дип сораган шук Маһи кирфик астыннан гына елмаеп. Нинди абзар түбәсе Маһикаем, ризык бит бу, ризык дигән икән Халисә, камыш кыягын силки-силки. Кыякны әйтәсеңме? Бәй Маһикаем, юасаң ара бит инде бу, юаның кыягын ашый безләсә, мәгәр телеңне үтә. Маһи китер-китер көлгән дә әйткән ди моңа. Син Халисәттәй әкияттәге Аю бабай сыман икәнсең. Ул да бит уңыш бүлгәндә шалканның сабагын, бодайның тамырын сайлаган ди. Әллә күпчем бу хикмәт сезнең дә тамырын ашыйлармы Маһикаем? Халисәттәй, камыш сабагы абзар түбәсе ябарга гына ярый инде ул. Авылда бер Банатның гына камыш тамырына исе китмәде. Бодай башагына теше тырнагы белән ябышты. Кар астында кышлаган ашлыкны агулы диләр бит Банат, диде аңа Гөлнәзирә, саграк кылан. Торна күкәй салганда тартайының арты йыртылган ди. Син шул сүзләргә ышанасыңмы? Алайга китсә, күргәнең 8, күрмәгәнең 9 дип әйтәләр. Барысында каян белеп бетерәсең ди. Кичә кәнсәләргә төшкән идем, Сәвит Сәгыйдә сөйләп торды. Докторлар бик нык каршы ди кышлаган бер төккә. Районнан да кисәткәннәр, җидырмагыз дигәннәр. Нигә соң алайса Йолдыз авылының яши карты эскерт төбендә? Алар нигә мыеклы да, без нидән кыеклы? Ярамаса каравыл куярлар иде. Юк бит. Син әле Фатыйма карчыкны күр. Аякка бастырдым бит тәки. Хәзер терек-терек йөгерә. Авылны 2-3 урый. Рәхмәтен әйтеп бетерә алмыйм мискинем. Үземдә, балаларым да тәмам бетешкәннәр ик бит. Инде Аллага шөкер, күреп торасың. Булар барысы да хак иде. Фатыйма карчыкны әҗәл куеныннан суырып чыгарды Банат. Аңа ничек рәхмәтле булмыйсың инде. Ачлык кайынсарга үлем китем китермәде. Халыкны әле дә тук дип әйтеп булмый.
Киресенчә, икмәк эзлегенең иң авыр, иң кискен вакыты. Тик язгы табигатьнең үз муллыгы. Юа, балтырган, кычыткан, кәҗә сакалы, какы кузгалак ише файдалы үсемлекләр кешеләрнең витаминга сусаган организмына сары май булып ятты. Йөзләргә кызыллык йөгерде, күзләргә нур кайтты. Теш сөякләр ныгыды, тәннәр тыгызланды, мускулларга куәт керде. Башак, кәлҗимә, камыш тамыры, балык чыры инде артта калды. Авыл башы аягы белән эш диңгезенә чумды. Гали дә үз эшендә, Вәли дә үз эшендә. Сабанчы чәчүчеләр кырда куна төнә яталар. Хәтта ындыр артында эшләүчеләрне дә өйләренә кайтармыйлар. Колхоз 3 мәртәбә ашата. Шуңа күрә өйгә ашкынып та тормыйлар. Нәгыймҗан басуда адашкан бүре баласына юлыкты. Анасы исән булса, үчен кайтарачак, я атың, я сыерың белән бәхилләшәсең килмәсә, җибәр дигәннәр иде дә тыңламады. Ияләштереп бетерде инде. Кая барса, үзе белән йөртә. Этләргә көн бетте. Әле балагына, әмма эт заты күрүгә әллә нинди ямсыз авазлар чыгарып, буенсасын үзәрдәй булып аргыла. Буыннан буынга килгән дошманлык барыбер үзенекен итә икән. Исемен Дүрт күз дип кушты. Ияләшер микән эт исеменә юкмы әлегә билгесез. Тик хуҗасына турылыклы икәнен исбат итте инде. Хәл булай булды. Сәгыйдә бер көнне өйлә вакытында Нәгыймҗан эшләгән бригадага килеп төште. Ул шулай һәр көнне атын җигеп, басу кырларны урап кайта. Кешеләр белән очраша, яңалыклар турында сөйли. Бу юлы хатын Нәгыймҗанны юксынып, аны күрәсе килеп килгән иде. Хәтсездән очрашканнары юк. Хатын-кызларга гына хас астыртын хәйләкәрлек белән ул Нәгыймҗанга теләген җиткерде. Мөлдерәмә күзләрен сирпеп кенә алды. Ир-егет барысын да аңлады. Сәгыйдә, менә күреп калыгыз мине дигәндәй, барысы белән саубуллашып авылга юнәлде. Ләкин ул коры юлга үзәненә төшкәч, атын кирегә борды. Бераз баруга әрәмәлек башланды. Монда аулак. Үрдәк күле ешкынлыгында аны Нәгыймҗан көтеп тора иде инде. Бүре баласы белән икәүләп көтәләр. Бу җәһәннәм кисәвен нигә алып килдең инде? Диде Сәгыйдә җиңелчә шелтәләү белән. Дүрт күз минем якын дустым, диде Нәгыймҗан хатынны кочагына алып. Ә син җанашым, мин инде сине төшләремдә күрә башладым. Кайтып та җитмисең. Үзең рөхсәтсез ишеккә кагылмаска куштың ич. Җүләр хатын ни әйтмәс? Тыңлама син аны. Сәгыйдәнең тустаганы тәмам тулып җиткән иде күрәсең. Үзе сөйгәнен ауды. Дүрт күз шул секундта Сәгыйдәнең итәгенә килеп ябышмасынмы? Ул хатынның бу гамәлен хуҗасына ташлану дип кабул иткән иде ахры. Башын чайкый-чайкый умрагына итәген. Рылдый-рылдый үзгәли. Беренче булып Нәгыймҗан аңына килде. Дүрт күз, минем янга, дип кычкырды ул. Тегесе чиный-чиный аның аягына килеп сарылды. Ул шиксез шат иде. Шулай булмаенча, хуҗасын саклап калды ич. Гыйшыкның башы хәер, төбе булыр сәер дигәндәй, Дүрт күз гашыйкларның ашына кара таракан булып төште тәки. Ул арада кайдадыр сөйләшкән тавыш та ишетелеп китте. Нәгыймҗан тиз-тиз генә Сәгыйдәне тарантасына утыртты да, атына чыбык белән сыдырды. Үзе камышлыкка кереп шылды. Көне нинди иде, җәй көне кебек. Иртәнге якта кояшлы яңгыр сибәләп китте. Нинди баллы яңгыр. Урам кырлар ислемай бөркегәндәй хуш ис белән тулды. Җиңел, саф һава. Кешеләр атлап түгел, гүя күбәләктәй очып йөриләр. Банат та бу гүзәллеккә хозурланып, озак кына әсәрләнеп торды. Күңелгә бугау салган һәммә кайгы борчуларны, ачлы-туклы көн күрү газапларын, төрле кимсетүләрне дә оныттыра торган илаһи матурлык иде бу. Әле яшәргә дә яшәргә. Тормыш Ходай Тәгалә адәм баласына фарыз кылган иң кадерле бүләк. Ул барысыннан да өстен. 1000 еллык иҗмахтан бер көн яшәп калуың артык дип юкка гына әйтмәгәннәрдер мөгаен. Банат Фатима карчык ихатасына күз төшерде. Аны әҗәл кулыннан тартып алуына бик шатлана иде ул, горурлана иде. Карчык үзе дә һаман дугада. Кичә кичтә шул хакта сөйләшеп тордылар. Биләмнән кайтып килә иде. Күңеле күтәренке иде. Бүген соңрак кайтылыр. Ерак эшкә иттеләр. Кирип әйтим әле.
Балаларыма күз кулак булсын дип, Банат күршесенә юнәлде. Фатыйма карчык сәкедә ята иде. Әллә йокысыннан тормаган инде дип уйлады Банат. Якын әбекәй, ни булды? Дип сорады ул ишек катыннан гына. Һәм Фатыйма карчыкның «И балам, син мине әле бу» дигән гадәти сүзләрен көтте. Шушы гади генә җөмлә аның шик-шөбһәләрен юып төшерәчәк иде. Андый сүзләр әйтелмәде. Әмма карчык селкенгәндә итте. Банатның куркудан таш кебек каткан күңелен йомшартырга шул җитте. Ул йөгереп барып әбинең кулларыннан алды. Якын әбекәй, соңаргансың бит, тур инде, якын әбекәй. Фатыйма карчык кем бимазалый мине дигәндәй нурсыз күзләрен киереп бер ачты да күкрәгеннән соңгы сулышын чыгарды. Фатыйма карчыкның үлеме Банатка бик авыр тәэсир итте. Җиназа вакытында да, аннан соң да кая барып бәрелергә белмичә изаланды. Әле соң тупылдап тора иде бит, тәгәрәп кенә йөри иде. Мендәре кан булып беткән. Авыз борыныннан килгән диделәр. Нишләп килгән ул кан йоклап ятканда аңламассың. Кичкә Банат тәмам хәлсезләнде. Аяклары тотмас хәлгә җитте. Башы әйләнә, күңеле булгана укшыта. Озакламый балаларына да шул ук өянә капты. Аудылар гына. Тәннәре ут кебек, ярга саланган бүрәнә кебек кышанмыйча да яталар мискенкәйләр. Гөлнәзирә ике арада сукалана. Әле Банатның хәлен белешә, әле балаларның маңгаендагы чүпрәкләрне алыштыра. Хәленнән килсә, аларның сырхавын тыны белән суырып алыр иде. Юк, алып булмый шул. Нишләргә соң? Бәлкем, мунча ягаргадыр. Әлбәттә, нигә бүкәнсыман урыннан кузгала алмый торасың әле ул? Тизрәк өлгертергә кирәк ич. Әнә ничек газаплана бәгъркәйләр. Мунча мең төрле чиргә дәва ул. Рәтләнеп китәрләр, Аллаһы боерса. Аякларына басарлар. Гөлнәзирә мунчасын ягып җибәрде. Банатны да, балаларын да бик һәйбәтләп чабып, чирләрен куарга ниятләде. Тик алар мунчага барырлык хәлдә түгел иде инде. Ләкин кешенең интеккәненә бер чарасыз карап торып та булмый ич. Ул алдына артына карамыйча Маһинур карчыкларга йөгерде. Аз-маз имчелек итә иде ул. Карчык карышмады, килде. Булдыра алганча өшкөрде дә, зәхмәттән ниндидер үлән төнәтмәләре дә ишереп карады. Файдасы гына тимәде. Төн бик авыр үтте. Нишлим, Гөлнәзирә, бүтән авызым, тамагым яна дип үзгәләнде Банат. Салкын су биреп карашы ичмасам. Бу януны кыю суы да басмады. Балакайларым ничек, Гөлнәзирә? Тыныч кына ят. Балаларың әйбәт, рәтләнерсез, Аллаһы боерса. Маңгайларына юеш тастымал яптым. Йоклап киттеләр. Ләкин аларның йоклау-йокламавын белү авыр иде. Күзләре ярым йомык, кискә дә кискә, алар да кискә. Ара-тирә ыңгырашып куюлары гына бу сабыйларның әлегә исән икәнлекләренә ишарә итә иде. Иртәнге якта Банат тәмам бетерешеп төште. Хәтта уфылдамас та булды. Гөлнәзирә аның иске тирек кебек кибешкән иреннәрен кайрып тамагына кашык белән су агызды. Ләкин аның янында торырлык түгел иде. Авызыннан сасы ис килә, уртлары бүрткән. Яргаланган урыннарыннан кан сытылып чыга, йөзе көл төсле. Бер заман ичләре суырылып чыгардай булып куса башлады бу. Аз гына тынып тора да тагын куса. Шул арада балакайларым, балакайларым дип саташып та ала. Гөлнәзирә балаларга күз төшерде. Башта күкрәкләре селкенә кебек иде. Игътибар беләнрәк караса, тәннәре инде катып беткән. Тын гына җан биргәннәр. Гөлнәзирә тыны көне бетеп, авыл советына килеп керде. Сәгыйдә анда иде. Банатның балалары үлде, үзе дә авыр хәлдә, тизрәк бераз чакырт, диде ул яшьләренә тагылып. Тизрәк! Гөлнәзирә буылып еларга кереште. Әйтте мин аңа, башак җыйма дип. Гөлнәзирә ачуына сыеша алмыйча рәиснең якасыннан алды. Тегесенең күлмәк сәдәфләре кырылып идәнгә тәгәрәде. Үлә бит Банат, үлә! Райондагы табиблар йолдызда ди. Анда авыллары белән агуланганнар, диде Сәгыйдә идәннән сәдәфләрен җыя-җыя. Әгәренки бераз чакыртмасаң, кәнсәңә ут төртәм дип, Гөлнәзирә кире Банатларга йөгерде. Сәгыйдә ничек киләгәндер, төштән соң табиб килде. Ләкин аның кирәге калмаган иде инде.
Йылдызда бер кешене дә коткарып булмады, дип ыфтанды табиб. Дарулар юк. Карап торып үтерәбез. Йылдыз яңа авыл иде. Колхозлашу вакытында якын тирәдәге 3 авылдан аерылып чыккан кешеләр яши иде анда. Ул яңача тормыш итүнең социализмның өстенлекләрен дәлилләүче үрнәк совет авылы ролен үтәргә тиеш иде. Тик ниндидер зур түрәнең бу мөгез чыгаруы көткән нәтиҗәне бирмәде. Чөнки авылны сусыз, агач курасыз шыр яланга тәгаенләделәр. Янәсе хәзер иске йолаларга ябышып ята торган замана түгел, артезиан кыюлары заманы. Артезиан кыюларыннан рәт чыкмады. Суын хәтта маллар да ичмәде. Ата-баба йоласы буенча гап-гади кыюлар казырга туры килде. Хәзер менә септик ангина үрнәк авылга соңгы нокта куйды. Бик астыртын, мәкерле икән ул сырхау. Организмда 2-3 атна тын гына пысып ята икән дә, искәрмәстән китереп бәрә икән. Күрше районнарда да үлем китем зур булган ди. Совет власте туганда ук үзе өчен генә туган власть иде. Аның төп мәсләге һәр вакыт үзен үзе саклау булды. Шуңа күрә режим белән аз гына килешмәгән кешеләрне дә төрмә, колонияләрдә череттеләр. Вахшиләрчә кырып бетерделәр. Иң элек авыл кешеләренең каймагын тәшкил итүче чын җир хуҗаларын кулакка чыгарып Себергә сөрделәр. Интеллигенция, хәрби белгечләр 37 ел афәтенә эләкте. Халык дошманнары дип игълан ителде. Хакимият халык мәнфәгатьләрен бер вакытта да кайгыртмады. Махсус саклау урыннарында ачлык була торып, тап-таза кешеләр ачтан кырылды. Игенче ачка үлсен әле. Мәгънәсезлекнең соңгы чигелә баса бу. Халык тәмам мингрәгән. Үстән нәрсә әйтәләр, шуңа ышанып, шуңа күнеп, хайвани халәттә яши бирә. Гөлнәзирә банатларны җыештырып кайтканда, җыр тавышы ишеткәч, мәктәп янында тукталып торды. Үлем тырнагыннан котылып та җитмәгән балаларның җыры аңа да сәер тоелды. Су сипкәндә гөлләремә, су сибәм суганыма, адым сайын шатланамын, бу чорда туганыма, дип җырлый иде алар. Мәхмүд сүн буена килеп туктаганда көн авызланган иде инде. Менә Петр тау өстендәге ефәктәй нәзек болыт шелтәрен алсу нур иркәләп узды. Су җәймәсендә шадра җыерчыклар чыгарып, урын җил бөтерелеп алды. Текә яр чишмәсенең кияс шелтерлеге колакка килеп керде. Таулыктагы саргылт түшле су чыпчыклары да уянды күрәсең, шерелдәпме, шерелдәшәләр. Һәм табигатьнең бөек мөгъҗизасы офык сызыгында назлык яшь бикәнең калфак чите пәйда булды. Калфак зурайганнан зурайды, аның бизәкле энҗи мәрҗәннәреннән яктыга, җылыга сусаган үзәнлекләргә, болын кырларга мәрхәмәтле нурлар сибелде. Бу манзараны күзәтеп торучы яралы солдатның кытыршы йөзе буйлап кайнар тамчылар тәгәрәде. Ул аларны сөртмәде, корытмады. Бераздан су читенә иелеп, исән кулы белән озак кына битен, муенын чылатып торды. Әнә аның дөньядагы бердән бер изге бишеге Кайынсары. Авылның һәр урамы, һәр йорты, үсеп утырган һәр агачы якын аңа. 7 төн уртасында уятып сорасалар да, кайда нәрсә барын төп-төгәл итеп әйтеп бирә алыр иде. Фронтта ял иткән араларда туган авылын күз алдыннан үткәрергә ярата иде ул. Хәзер ул менә аның каршында. Сүн ашагына, кул гына сузмалы. Нинди кадерле син, Кайынсарым. Монда ата-бабаларымның мәңгелек йорты, монда минем киндек каным тамган. Хатыным, хәләлем белән шушында кавыштык. Шушында улым туды. Ташып торган хисләр дулкынында Мәхмүд итекләрен дә салып тормыйча, лаштыр-лыштыр сөңгә киреп китте. Шул кызудан яр буйлап кына үзләре турына кайтып җитте. Ындыр капкасын ачып, бакчага узды. Әле уянмаганнардыр. Йокларын бүлмим, җә куркып калырлар дип шатланып елмайды Мәхмүд. Күрешү мизгелләрен ул хыялында төрлечә юрап карады. Имеш, Гөлнәзирәсе судан кайтып килә, ә ул искәрмәстән генә аның каршысына чыгып баса. Хатынының иңеннән киянтәсе шуып төшә, чиләкләре тәгәри, хушыннан яза башлаган Гөлнәзирәне ул куенына кыса, яисә капылт кына өйгә килеп керә. Гөлнәзирә белән Илдар ашап утыралар. Хатын капкан ризыгын йотып җибәрергә дә онытып, муенына асылына.
Улы исә, нигә әллә нинди чит абыйны үбәсең дип, әнисенең итәгеннән тарткалый. Бу синең әтиең бит Илдар, ди Гөлнәзирә. Шунда Илдар әткәем дип кочагына атыла. Сагынды ул якыннарын, бик сагынды. Соңгы ярты елда хәбәрләшү мөмкинлеге дә булмады. Чолганышта калдылар. Аннан соң көч-хәл белән партизаннарга килеп кушылдылар. Онда нинди хат? Сул кулын өздергәч тә мең бәла белән үзебезнекеләр ягына чыга алды. Бәхетенә самолет килде, аның өчен түгел билгеле. Отряд командиры бик нык яраланган иде. Мәхмүд биштәрен салып, тавыштан чыгармый гына булдырга чүмәште. Күзләре белән йорт җирен айкады, бик нык аптырады. Бер мәлхәттә безнең имесең бу дип үз күзләренә үзе ышанмыйча торды. Капка ачылмас хәлгә килеп кыйшайган, аны төзәтеп азапланмаганнар, такталарын кайрып ташлаганнар да шул аралыктан юл ачканнар. Ишек алды белән абзар арасындагы койма бөтенләй юкка чыккан. Бер-ике баганасы гына тырпаеп тора. Аллары ни сәбәпле исән калгандыр, туры лапасның түбәсе бүселеп аска ишелгән. Мал-туарлар да күренми, сыйры, сарыклары бар иде ич. Кыш-кырт. Шушы көнгә калдыкмыни инде дип ачынды ир йөрәге. Аннан соң үз-үзен юатты. Ярар, баш исән булсын. Баш исән булса, барысын да рәтләрбез. Мәхмүд уйларының ишенә чыга алмады. Үй алдында аяк тавышы ишетелде. Йөрәге кыш кебек талпынды солдатның. Бер торып басты, бер утырды. Тик ишек уемында Гөлнәзирә түгел, тузган чәчле ниндидер бер үсмер егет күренде. Йокысын бүлгәннәр ахры. Күзләрен учлары белән уыпмы уа. Кеше кайгысы юк. Күтәрмә башында утырган ят солдатның үзенә текәлеп карап торуына да игътибар итмәде. Ул һаман йокысыннан айнып җитмәгән иде әле. Авызын зур итеп ачып иснәп алды да җиргә сикереп төште. Егет, туктале, син кем буласың? Дип сорады Мәхмүд. Хаким, әнигә. Әтиеңнең исеме ничек? Әмирҗан, әнигә. Булай гына беләсем килгән иде. Әллә Мәхмүд абый инде? Хакимгә шундук уй күәсе кайтты. Һәм кәҗә бәтие кебек капка уемыннан урамга аргылды. Мәхмүд Гөлнәзирәне дә утырган килеш каршылады. Ләкин йөрәге ашкынып типми иде инде. Шушы 1-2 минут эчендә ул гүя бузга әйләнде. Хатыны белән күрешү очрашуны ул фәкать бәхетле, шатлыклы бизәкләрдә генә күз алды иде. Баксаң, менә ничек көтә икән ул ирен. Ләкин ичендәге дуамал дулкынга тышка бәреп чыгарга ирек бирмәде. Шыгырдаганчы тешләрен генә кысты. Солдатлыгы булышты булса кирәк. Гөлнәзирәнең дә ах иткән тавышы гына ишетелде. Ул да тораташ булып каткан иде. Мәхмүд сикереп торды да бусаганы атлап ишкә узды. Улын эзләде. Илдар чаршау белән бүленгән өйнең кече ягында йоклап ята иде. Кашлары җыерылган, иреннәре кысылган, әйтерсең лә кемгәдер ачуы бар. Хәер, бала күңеленнән дә сизгеррәк күңел юк диләр бит. Әнисенең чит иратлар белән чуалуына риза бәхил була аламыни ул? Мәхмүднең улын кочагына алып сөясе, иркәлисе килде. Ләкин уятмады. Кадерләп кенә чәчләреннән сыйпап, юрганын гына рәтләде дә, аяк очларына гына басып тышка чыкты. Гөлнәзирә һаман шул элекке урынында басып тора иде. Ире күренүгә киселгән агач шикелле аның аяк астына ауды. Үкси-үкси авыз эченнән нидер мыгырданды. Мәхмүд бу мыгырдануга әһәмият бирмәде. Сыңар кулын җилкәсенә терәп, тәмәкесен кабызды. Үтә бер үҗәтлек белән аны тирән-тирән итеп суырырга тотынды. Үзеннән югал, диде ул, сүзләрен ачы төтен арасыннан сүзеп. Бу аның авылга кайткач әйтелгән беренче сүзләре иде. Мәхмүднең кайтуы турындагы хәбәр сәгате минуты белән кешеләргә барып җитте. Ләкин янына хәл белешергә килүче кеше күренмәде. Чөнки сөйләшү-гәпләшү өчен иң элек аның нинди карарга килүен белергә кирәк. Югыйсә, кыек атып туры тигезүең бар. Бу яралы солдатның ярасына тоз салу белән бер булыр иде. Авыл көтә.
Мәхмүтнең нинди карарга килүен көтә. Айырырмы Гөлнәзирәне юкмы? Айырса, хатыны кая китәр? Төп йортка кайта алмый да алмый. Абыйсының гаиләсе булай да ишле. Бана тигенә керсә генә. Барыбер тәрәзәләре кадакланган килеш тора. Сәвит тә рөхсәт итми калмас. Чит түгел ич. Халисә түтинең генә көтәрлеге юк иде. Көне буе читен арасыннан Мәхмүтне күзәтә, муены суырылып чыга язды. Булай да сызлый торган аяклары бөтенләй җибеп төште. Чыдашмыйча үтен түмәренә кунаклады. Тик барыбер аңа кирәкле белешмәнең сандыгы бикле килеш калды. Гөлнәзирә төшкә ашка да кайтмады. Ә Мәхмүт улы белән кайнаша. Эй, Алла гөрес, баланы шулай үстерәләр димени, дип иченнән генә күршесен орышып ташлады түти. Аптырагач, Мәхмүт шунда чыкмасмы дип, бәрәңге бакчаларыннан урап кирде. Тавыкларын әрләде. Юк, Мәхмүт колагына да элми. Һаман баласы белән мәйхана килә. Анда гына икән малай, бер дә харап. Түземлеге бетте Халисәттәйнең. Күршегә онга кермәсәң дә көлгә керерсең ди. Ул да Мәхмүт янына үзе керергә булды. Әйдүк Халисәттәй, әйдүк, исән сау гына йөрисеңме дип, ачык йөз белән каршы алды аны Мәхмүт. Аллага шөкер, без исән сауанысы дип, хатын алъяпкы читәген күзләренә тигезде. Курчак йорты кебек иде исәркәем, күр инде нинди хәрабәгә әйләнде, Син ни турыда Халисәттәй? Ни турында дип сан күршекәем күреп торасың ләбаса? Ихатагызга чипчыкта уяламый бит хәзер. Борынгылар бик белеп әйткән, зина булган җирдә байлык тормас ди. Халисәттәй, зинһар бу турыда сүз куертмәле, яме? Куертма дисең дә син күршекәем. Саф пак атыңны пичракка салып таптады бит кәнтәй. Халисәттәй, озын сүзнең кыскасы, ышырт син аны энекәем, җилгәрт, күз киеге булып йөрмәсен. Аллаһ бирсә, үз ишеңне табарсың. Әзмәүрдәй башың белән теге. Халисәттәй, исеңдә тот. Ифрат белән Тафрит икесе бер гыйфрит ди. Халисәт үти җыерчыклы муенын кыйшайтып Мәхмүткә текәлде. Мыскыллы тәкәббер караш иде бу. Аның бөтен килеш килбәте, үҗем бузавы икәнсең энекәем, 40 мирдан калган калчыга риза булган ирмени ул, тәмле телемне әрәм иткән мин җүләр дигәнне аңлата иде. Ничек кергән булса, шундый ук җитезлек белән чыгып та китте. Күрәләтә, ризыгын кистеләр бит, Бик ачулы иде ул. Нәк көтү кайткан гына вакыт, нәк хәбәр тарала торган чак. Аның каравы кәҗәсенә эләкте. Бөтен үчне аннан алды. Мәхмүткә әйтәсе сүзләрнең барысында мөгез байга сипте. Ахмак, тинтәк, арыш буламыгы, хәйрши чабатасы. Солдатның нияте исә иртән беленде. Гөлнәзирәне ул эшкә җибәрмәде. Әрәмәләрне урап кайтасым килә. Минем белән барырсың әле, диде. Утауга чыккан хатыннар ир белән хатынны хәрбиләрчә аягүрәк атып, күздән югалганчы озатып калдылар. Мәхмүт буш җиңен җилфердәтеп алдан атлый, Гөлнәзирә башын түбән иеп, аннан 3-4 адым арттарак калып өстерәлә. Яман ат сукмакчыл, яман кеше тукмакчыл, диде Маһи. Кая алып китте инде бу Гөлнәзирәне? Ирек ашарга кая булсын, дип кыйхылдады озын буйлы хатын. Юк, ирек ашуга охшамаган бу кызлар, асарга алып барган кебек бара бит Гөлнәзирә. Бер рәхәтнең бер михнәте, без сөрсеп ятканда ул типтереп яшәде. Хәзердә әнә ире белән кояш бер чыккан кешегә һаман чыгып тора шул ул. Әрәмәннең җитү кызлар кебек саф чагы иде. Тирә-як шау чәчәктә. Кышлар сайрый, күбәләкләр оча, үзе җиләс. Чөнки куе яфраклар кояшның үттергеч нурларын йотып калалар. Ишкә үткәрмиләр. Мәхмүт гимнастеркасының изүләрен ачып җибәрде. Сыңар кулын силки-силки йөрештереп килде, киерелеп ухылдап алды. Ашыкмый гына тәмәкесен төрде, аны ашыкмый гына кабызды, ашыкмый гына тәмләп суырды, ашыкмый гына уйланды. Нәзирә ябудагы куян кебек калтыранып, аның сүзен көтте. Мин хәзер, диде Мәхмүт ниһаят. Ә үзе нигәдер ешкынлыкка кереп югалды. Гөлнәзирә аның арба төбе чаклы зур, киң мәхәббәт җилкәләренә сокланып торды.
Біраздан Мәхмүтнең «Монда кил» дигән әмре яңгырады. Ул шома озын ботакларын ян-якка җәеп утырган биек шымырт куагы янында басып тора иде. Шунда гына кырмыска ясы. Зур шүмәлә хәтле. Шүмәләнең иче-тышы чукмар башлы, нечкә билле кызгылт төстәге эре-эре тешләк бикәләр белән мыжлап тора. Исләре борынны ярып керә, күңелне ача. «Шишен», диде Мәхмүт, аңа борылып та карамыйча. Гөлнәзирә бишмәтен куак төбенә җәйде, башмакларын салды, балтырыннан ыекларын ишереп төшерде, итәген күтәрми генә түбән киеменнән арынды. Гөлнәзирәнең күңелендә бәйрәм иде бу минутта. Мәхмүтте кичергән ишаны, кичергән. «Эй Ходаем, бу изгелекләреңә ничекләр җавап бирим?» Ләкин мөгъҗиза булмый калды. Ирнең тамак төбеннән чыккан карлыккан тавышы аны сискәндереп җибәрде. «Утар! Яга утар!» «Мәхмүт, бәгърем, харап итмә, куркам, Мәхмүт!» «Утыр, шакшыңны суырсыннар!» Мәхмүт исән кулы белән хатынының җилкәсеннән эләктереп алды да, көчләп кырмыска оясына чумырды. Йортларын җиһазлау белән әшмәшә килеп кайнашкан кырмыскаларның җан ачулары чыкты булса кирәк. Алар зәһәрләнеп, Гөлнәзирәнең купшы тәнен сырып талдылар. Тәненә гүя миллион энә бер юлы кадалды. «Үләм! Үләм!» Гөлнәзирә урыннан тормакчы булды, ләкин Мәхмүтнең кулы каты иде. Кырмыскалар ул шәбәләнгән саен отрыгына кытырдылар. Тәненең һәр уемына, һәр тишегенә очлы борыннары белән кадалдылар. Моны бернинди авырту белән дә чагыштырып булмый. Ул хәтта авырту да түгел, бөтенләй башка халәт. Җаның бар, уең бар, әтәнең үзеңнеке түгел. Ул яна, кия, шәри, таркала, тагын әллә ниләр эшли. Бер мәлне Гөлнәзирә үзен тәмукта күрде. Имеш биниһая зур казан эчендә. Сөякләрне эретерлек эссе түзмәле түгел. Чыдар чамасы беткәч, ул берничә мәртәбә казанның читенә ябышып, өскә күтәрелмәкче булып карады. Ләкин сакчылар уяу. Сөңгеләре белән кулга китереп кенә бәрәләр. Янә утлы казан эченә тәгәрисең. Бигрәк тә баш очындагылары яман кылана. Нигә булар шул кадәр кансыз икән дип багып караса, ни күрсен, берсе Нәгыймҗан, икенчесе Хәким. Танымыйсызмыни? Мин бит бу Гөлнәзирә дип кычкырырга тели, әмма сүз урынына авызыннан ут бөркелә. Әле ярый тамукта да мехрибанлы затлар бар икән. Берәүе килеп башына су кыйырга тотынды. Күзләрен ачса, каршысында Мәхмүт. Ул чыннан да чиләк белән аның өстенә су куя иде. «Бар, сүнгә чум. Мин киттем, күрешәсе кешем бар», диде ул. Мәхмүтнең күрәсе кешесе Нәгыймҗан иде. Ул аны озак эзләмәде. Бүре баласын җитәкләп, атлар яныннан төшеп килә иде. Аны күргәч, берни булмагандай авызындагы барлык тешләрен күрсәтеп елмаеп җибәрде. «Хо-хо, ни хәл, фронтовик, күзгә башка да күренмисең», дип сөйләнә-сөйләнә Мәхмүткә ике кулын сузды. Мәхмүт аның сәламын алмады. Каешын җайлап тотты да уңлы-суллы тәпәләргә кереште. Бүре баласының ырылдап өстенә ыргылганын да сизмәде. Ярды да ярды. Киемнәре сытылып, üzгәләнеп беткәнче ярды. Монысы улым өчен, монысы үзем өчен, монысы йорт җирем өчен. Шуннан соң Мәхмүт юкка чыкты. Кемдер Ижау якларына чыгып киткән икән дигән хәбәр таратты. Икенчеләре Аю пристаненда пароходларга бау ыргытып торучы марҗага йортка кергән икән дип гоманлады. Гөлнәзирә кайсысына ышанырга да белмәде. Улы Илдар әтисен таптыра. Инде өмете тәмам киселде генә дигәндә, Мәхмүт атлы арбага бер кыбат ана, ике бәрән сарык тагып кайтып төшмәсенме? Кенә елганың Вәлши исемле кешесе белән икәүләп кайттылар. Өен каралты курасын шул арк артына саткан икән. Үзе Агыйдел урман хуҗалыгына эшкә кергән. Торырга йорт, җигәргә ат биргәннәр. Иртәгесен кояш белән бергә Мәхмүт гаиләсен алып авылдан күченеп китте.